Әхсән Баянов. Урланган ай. Укый Инсаф Абдулла. Җилле төндә җин пәриләр күк капусын ачтылар. Күк капусын ачтылар да айны урлап качтылар. Беренче бүлек. Бала чакларын сагынмаган кеше буламыни? Әмма яшәүнең иң чыны үз рәвеше һәм үз төсләрендә күренгән ялгансыз мизгелләр шундый кыска ара белән чикләнер дип кем уйлаган? 7 яшы тулып җитмәгән кыз бала 57-се тулып узган апа хәтерендә әле дә ачынып йөри. Кечкенә шәһәрнең авыл урамы шикелле ям-яшел чирамендә ялан аяк йөгерә кыз бала. Йөгерә уйнап туйгач, велосипед дигән ысул белән сикергәләп өенә кайта. Анда аны яңа сөенеч көтә. Бер урынына 3 басып кайтып керсә, өйдә кунак. Бусагадан узышлый ук дәү әти дип пайпылдаган кызчык кунакны кочаклап ала да, аннары аның күкрәгенә сыена. Билгеле инде, дәү әтисенең дә шатлыгы иченә сыймый. Сөекле аныгын күтәреп үк ала да, шапылдатып сөя. Сөеп туйгач, яңадан идәнгә бастыра һәм җәһәт кенә өстәлдәге тиенчегеннән йомырка чыгара. Кызарып пешкән чия төсле йомырка. Шуны эләктергәч тә түбәсе күккә тиеп, кабат чыгып чабарга җыенган кызны дәү әтисе туктата. Ашыкма кызым, тагын күчтәнәч бар. Исең китмәле тәмле кәнфит. Хәзер дип кесәләрен кармаларга керешә. Теге кесәсенә керә, бу кесәсен актара, таба алмый янәсе. Озаклап актара, озаклап эзли. Бала сабырсызлана. Сабырсызланып дәү әтисенең кулларын күзәтә. Юк кына бит, чыкмый гына, табылмый гына теге ис китмәле кәнфит. Кызның сөмсере тәмам кыюла. Дәү әти үзе дә кара кайгыга бата. Нишләмәк кирәк? Кая гына куйдым икән, бигрәкләр дә шәп кәнфитие. Төшеп калдым икәнни? Хараплар гына булган икән. Үзе һаман кесәсен айкый. Түземе төкәнгән бала авызын милт-милт итеп шыңшый башлагач кына ис киткеч зур куаныч. Менә лабаса, менә бит кайда гына икән, шушы кесәдә генә. Менә ул, мә кызым. Ис киткеч дигән кәнфит чуклы, аллы зәңгәрле, сарылы күкле кагаз белән төрелгән карандаш. Үзе карандаш, үзе кәнфит, үзе уенчык, үзе ризык. Менә ичмасам чынлап та ис китмәле күчтәнәч. Менә ичмасам шатлык өстенә шатлык. Ихлас күңелдән куанган кыз баланың бая гына еларга җитешкән йөзе секунд эчендә үзгәреп, кояш төсле балкый. Сөенечен ул башка кызлар белән бүлешәчәк. Дәү әтисе килгәнне әйтеп, аларны да шатландырачак. Урамның бәхете бермә-бер артачак. Шулай дәү әти килеп бер көн кунак була. Тыныч кына, күңелле генә бер көн кунак булгач, икенче көнне кызның терсәкләре җиң очлары ямалган шакмаклы күлмәгенә карап әйтә бу. Бик фәкыйрь яшисез. Минем кызыма әйбәт кием дә бик эләкми икән. Бирегез минем кызымны үземә, менә дигән итеп үстерермен ди. Дәү әтиләрнең тормышларынык. Минзәләдән ерак түгел, ык буенда 4 ташлы тегермән. Шунда дәү әти тегермәнче ярдәмчесе. Авылда 12 бүлмәле, 2 катлы йорты. Кызган да начар булмас. Аннары бит чит кешегә түгел, дәү әтисенә китәсе. Шуны уйлап бирде кызны әнисе. Киттеләр ямлы ык буена 2 катлы йортта торырга, авылга. Анда дәү әтинең сеңлесе һәм аның 3 ятим кызы. Әтиләре вабадан үлгән, тәгәрәп йөри. Тамаклары тук, өсләре бөтен, әмма аларны беркем карамый. Барсы бергә тегермән итләре хукукында сикерә-йөгерә үсәләр. Кая теләсәләр шунда баралар. Буа артында турбина янындагы кайнап торган суга сикерәләр, кысла сүзәләр, тегермәнгә килгән төрле авыл кешеләренә ат кыйндырышалар. Ирекле хөр тормыш. Кыен ягы шул. Дәү әти хуҗа дип зурлап атаган күрше йортта торган бер бай абзый хатыны белән тату яшәми. Бердә юктан тавыш чыгарып, гел талашкан, ырлашкан көннәре. Берсендә бигрәк каты кычкырыштылар. Куыша дәү әтиләр өенә керделәр дә 7 төн уртасында тып-тыныч йоклап яткан кешеләрне аяк үрә басарга мәҗбүр итеп, шарый кычкырышырга, тарткалашырга, сугышырга кереште булар. Кызлар алардан куркып,
Йоклаган җирдән сикерешеп тордылар да урамга чаптылар. Урамда кышкы төн. Чыпчык очса, чыпчык куырылып җиргә егыла торган суык. Шундый салкын төндә ялан аяк килеш карга бата чума йөгерә кызлар. Ярый әле, бераз баргач та авыл. Авылның өенә барып та керәләр. Хуҗабикә балаларны мич башына менгереп җибәрә дә, кулларына таяк тоттыра. Ник дигәндә, анысы соңрак беленә. Йоклап китә язгач, якында гына, кәбәркәдә генә шиши килгән тавыш. Комаклар. Сикерешә, диварга ыргыла, мич башына менмәкче булып ышыналар. Күрәләтә аларга азык буласын килмәсә, саклана бел. Һәм балалар рәтләп йокламыйча төн буе шул комаклар белән сугышып чыгалар. Иртән иртүк дәү әниләре пималар күтәреп килеп җитә. Игә алып китмәкче дә. Тик кызлар кайтмыйбыз дип шыр-шу килмәс диген. Тышкан күсе белән сугышып яшәргә ризалар, җанҗал күтәргән кешеләрне күрергә теләкләре юк буларның. Һәм тиз арада сабыйлар күңеленең дөрес сизенгәнлеге расланды гына шомлыгы. Озак та үтмәстән, әлеге кычкырыша торган абзый белән апа күп итеп кунак җыйдылар. Балалар аларны күзәтә, тамаша кыла. Аңлашылмый торган телдә җырлый, бии, кычкыра, кытыра кунаклар. Җырлый, бии, кычкыра, кытыра аргач йокларга ята булар. Безнең 7 яше тулып җитмәгән кыз бала да өйгә кереп ята. Ишек төбендәге тәрәзә янына, сандык өстенә. Тиз арада кыз йокыга да чума. Йокының иң каты чагында, 7 төн уртасында һич аңга сыя торган нәрсә түгел. Тәрәзәгә кайсыдыр лом белән шул хәтле каты итеп тындыра ки, бөтен тәрәзә торган җиреннән кубып, пиялаларның бөтен ватыклары кыз өстенә ишелеп тә төшә. Нәкъ менә шул хәерсез төннән башлап ул үзгәрде һәм бер үзе 2 кешегә, 2 төрле кешегә әйләнде дә инде. Көндезләрен кайда да булса сулы чиләк күрсә, чиләкне ала да үз өстенә куя. Үзе дер-дер килә, калтырый. Төнлә исә йоклаган килештырып, үй буенча йөри, тәрәзәләрне ача, ихатага чыга, үй түбәсенә, абзар башларына үрмәли. Шушы чире беленгәч, кызны дәвәтисе кире үз өенә илтеп куйды. Ләкин анда хәл һаман элеккечә. Атасыз иде байлык артасы түгел. Әнисе Гөлсара кызын үзенең Ерыклы дигән авылда яшәгән сеңлесенә илтергә мәҗбүр булды. Нәгыймәтле апа йомшак табигатьле, укыган кеше икән. Катылыгы бер генә яклап сизелде. Кызны мәҗбүриләп укырга урнаштырды. Күрше авылдагы остабикәгә илтте. Абыстай татарча, урысча гына түгел, гарәп теле грамматикасында укыта иде. Гарәпчәнне бүтәннәр әйбәт үк укымый, безнең кызны укытучы апа гарәп хәрефләрен, гарәп сүзләрен тиз отасың икән, бигрәк зиһенле икәнсең дип мактап туя алмый. Мәгәр Нәгыймә апага кунак кыз белән туру бәйрәм түгел иде шул. Кыз һаман төнлә йоклаган килеш торып йөри, бикле ишекләрне, тәрәзәләрне ача, шкафлардан савыт саба алып, аларны еш кына вата, үй түбәсенә менеп, түбә кырыйларыннан кәрниз исләреннән атлый. Шулай да Нәгыймә апасы кардәш сеңлесенең начар ягына түзеп, әйбәт гадәтләрен хаклап, 5 классны тәмамлаганчы исән аман саклый. 5 класстан соң шәһәрдә укысын дип аны янә үз әнисенә кайтара. Пароход белән кайталар. Иделдә төн. Нәгыймә апасы йокыга талгач, кыз пароходның иң өске катына, капитан күперчеге янына менеп, түбә кырыйлап атлый. Алдан артка таба мөгаен, айга таба. Күпмедер генә адым кала, һәм кыз күккә дип су төбенә очачак. Тревога! Капитанның кискен авазыннан уянган матрослар дәррәү рәвештә палубада җыелалар. Бирелгән буйрыкларны үтәп, кем суга сикерергә әзер, кемнәрдер капитан янында кызны күреп, күз ачып йомган арада диярсең, кызны эләктереп тә ала. Бу ширне кыз үзе теләп алмады. Бу ширгә аны язмыш үзе дучар итте. Аннан соң күпме сулар аккан, күпме гомер үткән. Шир инде күптән узган, онытылган кебек иде. Ләкин алай ук түгел икән. Ул бала чакта гына түгел, бөтен гомере буе 2 кеше булып, 2 төрле яшәгән икән лабасы. Шушы хәл инде гомерне йомгаклый төшәргә, башкарылган эшләргә нәтиҗә ясарга һәм алардан канәгатьлек тоярга вакыт җиткәч билгеле булыр дип кем уйлаган? Кемнәр генә уйлаган бит. Шушы аяу белмәс, шәфкатьсез хакыйкатьне кем диген? Бердән-бер улы, сөекле улы аңлатыр дигән уй аның башына бер генә тапкыр кирип караса икән лә.
Әхсән Баянов, Урланган ай. Икенче бүлек. Илле 7 яшы тулып узган апаның сөекле улы, соңгы курсны тәмамлап килүче студент, институттан кайтып килә иде. Урам чатыннан узышлый аңа эндәштеләр. Миша, Миш! Борылып караса, артында дуслары Гайса белән Костя басып тора. Урамның уртасына җиткән Миша капыл борылып иптәшләре янына килде. Очрашу шатлыгыннан көлешеп, кул башларга суккалап күрештеләр. Нишләп әле син безне күрми башладың, а? Гафу, җилкәдә күз юк, үзегез дә атна буе сәлам да бирмисез. Кичә сугылган идек. Анна апа, әллә кертәсе килмәде, сине өйдә юк диде. Кызыклырак идея бармы әллә? Костя дигәннәре арада 1-2 яшькә зуррак булу сәбәплеме, тәкъдимнәрне күбрәк ул кертә, яки башкалар тәкъдимендә гадәттә хәл итүче ул була иде. Гадәт буенча сүз көтеп, Миша аңа текәлде. Костя Гайсага да күз кыскан булып, быргалана янәсе. Әйтик микән, әллә әйтәсегез килмәсә, үзегезгә карагыз. Борылып китә башлаган Мишаның җиңеннән эләктерде Костя. Яле, ул хәтле кәнфитләнмә, кызлар шикелле. Сөйләшәсегез килмәгәч, ясалма бәхәсне инемәгән Гайса ачыклы кертергә тиеш табып, сөйләшәсебез килмәсә, махсус эзләп йөрер идекме дигәч, Миша тын калды. Һәм шул рәвешле Костяга тәкъдимен туп-туры ярып салудан башка нәрсә калмады. Ике дустының да җиңнәреннән тартып, аларны юл читеннән дивар кырыена китергәч, сернең иң кадерлесен диярсең, ярым пышылдап, Костя дус шуны хәбәр итте. Минем предоклар бүген шәһәрдә куна, бакчада аулак, борын башына берәр ярты, яничек. Ихлас елмайган Мишага күз ташлагач, тагын шаяртырга тиеш тапты. Шунлык кына рәтегез бардыр һич булмаса, Анна апаның шүлмәген ачып карарсың, ә? Сезнең өчен андый гына югалтуга түзәрбез. Шулай бит, Иисус. Гайса буларга караганда фәкыйрьрәк гаиләдән, мәктәптә җыештыручы булып эшләгән тол хатын улы булганга күрә, шаяру төсле әйтелгән сүзләрнең чын дөрестлек икәнен белгәнлектән чак кына кызарып куйды. Һәм шаяра алмыйча, алнык кына стипендиядан калганы бар дип сер бирмәскә мәҗбүр булды. Сүз шуның белән төгәлләнде дә. Кичке 6-да шушы ук урында очрашырга сүз куешып, һәркем үз юлын дәвам итте. Мишаның, татарча әйткәндә, Мәлихнең кырыны бушка әйләндереп кенә йөргән көне иде. Бер үзе кинога кирип чыкты, кайтышлый кибеткә керде. Гомумиләп әйткәндә, аның кесәсе була юка түгел. Дуслар белән очрашканда гына буш калгалый. Сәбәпләр шундый. Аның әтисе районның эчке эшләр бүлеге башлыгы, әнисе күренекле укытучы. Ай сайын 100 сум акча биреп яисә җибәреп торалар. Масайырлык булмаса да, интегрлектә түгел. Хәтта менә берничә ел инде кичләр буе, кайчак исә төннәр буе карта уйнарга мөмкинлеге бар аның. Карта уйнарга сүз куешкан көннәрдә Мәлихнең йөрәге ярышка чыгасы аргамак шикелле җилкенеп тора. Мәлих белә, аннан да дәртлерәк уенчы булса, шул Костя гынадыр. Күбрәк ул ота. Мәгәр Мәлихнең дә бирешәсе килми, аның да откан чаклары булмый түгел. Җиңүгә ешрак ирешү, өстенлек алу өмете көчәя бара. Бакчадагы аулак өй бүген ялдан бигрәк әнә шул өмет аркасында күңелне алгысыта да инде. Көннең нинди матур сәгатьләре, күзгә күренмичә акрын, бик тә акрын уза. Офыкка ашыкмыйча гына төшкән кояш ягына карап, Мәлих ниһаять иптәшләре янына юл тотты. Костя да ашыккан, очрашу урынына ярты сәгать алдан килгән иде. Гайса гына көттерде. Нәкъ вакыты җиткәч кенә күрсәтте үзенең нурлы йөзен, юнсез. Ике дус өченче дусны җиңелчә генә булса да шелтә белән каршыламыйча булдыра алмадылар. Әмма Гайса, соңга калмадым бит дигәч, сәбәпнең кичерерлек икәнлеге искә төшеп, эрепләшмичә генә автобус тукталышына ашыктылар. Бакча дигәне Кама елгасының искиткеч матур тугайында иде. Юлдан да, елгадан да ерак түгел. Хозурланасың килсә, дөнья күз алдында бөтен киңлеге һәм гүзәллеге белән ачык. Ләкин моның өчен дусларның вакыты тар. Автобустан төшкәч, шулай ук ашыга-ашыга атлап бакчага барып та җиттеләр һәм тимер капка аша уздылар. Костя и каршында үз эше белән мавыккан каравылчы абзыйга якын танышлар рәвешле сәлам биргәч, уңга борылдылар. Костялар дачасы капкадан соң еракта түгел икән.
Башта тимер рәшәткәле челтәр капкадагы йозакны, аннары ишек аркылы сузылган озын келәсе өстендәге асылмалы йозакны шылтырдатып ачкач, Костя тантаналы рәвештә кунакларның өй эченә рәхим итүен үтенде. Нәкъ зурларча, чын әдәп кагыйдәләре кушканча. Урнашыгыз җаныгыз теләгәнчә, үзегезне идәге кебек хис итегез. Мәлих дачаның матурлыгы, ныклыгы һәм иркенлегенә таң калып дияргә кирәк, бер пишмактан икенчесенә ташланды. Һәр бүлмәгә кергән саен бер җөмләсен кабатлый торды. Кара син буларны, ну яшәп тә карыйлар икән. Хрущевның үзеннән һич ким түгел, валлаһи. Хрущев кызлары кебек, кара диңгезгә төшке аш алдыннан су кирип кайтыр өчен самолетларыгыз да бардыр әле. Дөньяда иң зур урын эчке эшләр бүлеге начальнигыныкы дип йөрсәм, бөтенләй чепуха икән. Иң зур кеше ул ресторан директоры икән. Валлаһи биллаһи. Шундый ук сүзләр белән иске кат бүлмәләрне әйләнде. Все это гениально хорошо. Минем әти генә ялангач большевик килеш калды. Бакчасы юк та юк. Өендә дә футбол кырыдай бушлык. Анна апаның ие аныкыннан байрак, биллаһи. Баскычтан Мәлих шундый мәдхияләр белән төште. Мактау сүзләреннән авызы йырылган Костя, сиңа ошагач мин бик шат, ярый рәхмәт дип, зал уртасында сүзсез хәрәкәтсез басып торган, каушап сөмсере кыйлган Гайсага ишек төбеннән эндәште. Сиңа ошамыймы әллә Иисус? Нишләп телеңне йоттың, сиңа завидны? Гайса гаепле кеше сыман башын иде. Җитмәсә, Мәлих дус Костя сүзен җипләгән була тагы. Конечно, завидны, даже миңа. Ярый рәхмәт, әйдәгез. Матурлыкның тәмен дә татып карыйк. Бераз закуска табыйк. Шул ният белән бакчага чыктылар. Редиска суган йолкканда Мәлих мондагы матурлыкларга да соклануын тыя алмыйча, баягы төслерәк такылдый бирде. Нинди идеаль тәртип, чисталык, нинди купшы булып алмагачлар чәчәк аткан. Ну, алма пешкәч, тагын бер чакырасың инде Костя. Шулай бит? Тәртибегез шәп булса, карарбыз. Тәртибебез бишле булачак. Шулай бит, Иисус? Гайса җавап тапканны көтмичә үзе дәвам итте. Иисустан зарланасы юк. Тәртип аның иң зур козыры. Шулай бит? Иң зур байлыгы. Гайса өчен бу юлы Костя җавап бирергә ашыкты. Әлбәттә, һәркем үзенчә бай. Бу сүзләрдән соң Гайса тәмам буйыкты. Сүзне икенчегә бору өчен ишек янындагы юнгычны тикшереп караган булды. Суы юк икән. Чиләк тапсак, мин су алып килер идем. О, молодец. Кухнядан үзең тап инде, шунда күз алдында гына ул. Чиләкне чыннан да интек мичәгенә табып, Гайса бакча урамына юл тотты. Моторлы кые ерак түгел икән, сәдәпкә генә басасы. 2-3 баланың уенчык чиләкләр белән шунда су алып азаплануын күргәч, үзләренчә аларның бик зур мәсьәләләр хәл итеп мәш килүен бераз вакыт күзәткәч, Гайсаның күңеле күпмедер дәрәҗәдә күтәрелә төште. Уенчык чиләкләрнең су белән тулуын зур сабырлык белән рәхәтләнеп көтте Гайса. Сабыйларның үзләренчә бик җитди кыяфәт белән китеп барганын елмаеп карап калды. Шуннан соң гына үз чиләгенә су алды. Дуслар янына инде ул шактый төзек кәеф белән кайтып керде. Редиска белән суган чистартуны үз өстенә алды. Костя пычак белән бер кастрюль чыгаргач, эшкә дә тотынды. Редисканың яфрак кыйрыкларын, суган тамырларын кисү ләззәте аның бая җимерлә язган күңелен тәмам тынычландырып, тиешле биеклеккә кили алды. Игә ул яшелле, кызыллы, чип-чиста ризык кына түгел, әйтерсең, шул төсләр сирпеп торган сөенеч тә алып керде. Ихлас булмайган хәлдә савытларны өстәленең нәкъ уртасына китереп куйды. Иптәшләр дә тик тормаган, аның кирүенә өстәл түренә 3 шешәне чыгарып бастырганнар, ипи кискәннәр һәм берәр рюмканы күтәреп тә өлгергәннәр. Әмма Гайсаның көйле кәефе мондый вак ихтирамсызлыкка гына игътибар итәрлек түгел иде. Үзенә урындык табып утыргач һәм үрелеп редисканың берсен эләктергәч, аны шатлыклы шатырдатып, шәп нәрсә битә дип куйды. Әле бер кемдә дә юк, бездә генә ул дигән горурлык белән Костя рюмкаларга аракы куйды. Мәлих исә, суларны син сипкәнсеңдер инде дип, дуска мактану өчен тагын бер җай тудырмакчы иде дә, мәгәр хуҗа кеше тос әйткәнлектән, аның алтын сүзе күмелеп калды. Әйдәгез, уңышлы имтиханнар хөрмәтенә дип, хуҗа рюмканы гадәттәгедән югарырак күтәрде. Бер атнадан безнең страданиялар киттек. Мин монысына риза, бишлеләребез күбрәк булсын диде Гайса. Бишлеләр күп булса, каршы килмәбез анысы, тик ансыз да яшәп була, диплом гына бирсеннәр.
Бу сүзне Мәлих кемнең ничегрәк укыганын җәһәт исенә төшереп, Костя тегермәненә су куяр өчен әйтте. Һәм әлбәттә инде Костяны җипләргә ашыкты. Дөрес, Гайса кебек бишлеләр артыннан куу безнең максатка керми. Повышенный стипендиясез яши алабыз. Иң главное, отличныйга укыган кешеләр тормышта икелегә яши торган була ди безнең әти. Мин монысына да риза. Менә шушылай яши бирегез. Гайса шушылай дигәнен әйткәндә, сул кулы белән инең дүрт ягын күрсәтеп, янә редискага сузылды. Сүз бетте, егетләр. Соңгы сессия хәерле бетсен өчен. Бетүе хәерле. Мин монысына да риза, шуның хөрмәтенә. Үзенә күрә бәйрәмчә булган шундый гаптан соң бер шешәне матур гына бушатып та куйдылар. Аннары Костя тәкъдиме белән верандага чыгып, переферанс уены өчен түгәрәк сыздылар да, һәм башланды мәҗлеснең көн тәртибендәге төп мәсьәләсе. Тиешле биеклеккә җиткән кәефне бер кимәлдә тотар өчен залга керә һәм чыккалый торгач, әкертен өченче шешәдә бушы язды. Кимәленең кимү мөмкинлеге аларны алга карап эш итәргә куша иде. Әлбит, сәгать 6 гына тулып килә. Көн бетмәгән, кич җитмәгән. Хәзердән хәстәрен күрмәсәң, озын кичнең караңгы һәм күңелсез узуы ихтимал. Бакчадан күп дисәң бер чакрым җирдә поселок. Шундагы кибеттән тагы һич югы бер шешә алып килергә кирәк иде. Гайса карта уенын юнләп белмәгәнлектән, пышмактагы диванга кунаклап, тыныч кына китап укып, читтәрәк утыра иде. Билгеле инде, эшсез утырган кешегә эш табу үзе бер игелек. Ике дус аңа бер шешәлек акча суздылар да, тегесе бик ялындырмый гына 4нче шешәне дә алып килде. Анысын киметү гамәленә Гайса катнашмагангамы, әллә элекләрнең гайрәте беләнме, егетләрнең бу шешә тәэсиреннән телләре күрмәкләнә башлады. Запасның төкәнүе икенче кабат сизелгәндә, сәгать 9 тулып, караңгыда төшкән иде инде. Кибет бу чакта бикле. Хәлгә керерлек дус иш монда юк. Мисырларын селкетеп карарга туры килде. Нишләргә? Ничек итеп күтәренке кәефнең югары дәрәҗәсен сакларга? Бишарадан нишара уйлана торгач Мәлихнең хыялы үткенрәк икәнлеге ачылды. Эврика, булды, җай бар. Гайса сагаеп, Костя сөенә язып, хыялга бай дуска карадылар. Костя урыннан ук сикереп торды. Чынлапмы? Баш эшләсә кытылып булмый торган бәла юк. Соң әйт алайса, нәрсә биргаланасың? Сез риза булмассыз дип куркам. Без барда курыкма. Выкладывай, нинди җай? Шушы бакчадан табабыз. Моны ишеткәч, кул селтәп, Костя Гайса янына ук күчеп утырды. Тапкан ди берәү. Утлары кабынмаган йортлардан табып була бит. Булса ни? Ут кабынмаса хуҗалар юк дигән сүз. Аларга кирип була дигән сүз. Ракы. Кайсы өйдә булса да табылачак. Соң бар тап та кил. Без риза, шулай бит Иисус. Иисус кул гына селтәп, аркасы белән ук борылып утырды. Нәкъ менә мин, нәкъ менә син дигән кеше юк бит әле. Иң чын гаделлек белән хәл итәбез аны. Шушыннан соң Мәлих җәһәт кенә шырпы кабы эләктерде дә, читкә борылып нәрсәдер сихерләргә кереште. Башын бер иеп, бер күтәреп, бераз азаплангач, дусларга борылды. Менә кайсыбызга кыска шырпы чыкса, шул бара. Кая? Кая демени, утсыз йортка? Ишек җимерергәме, тәрәзәме? Барган кеше үзе белә инде. Кирәксә, әфсен укысын. Костя уйланып торган арада, Мишаның йөрәгенә ялкын өстәргә ашыкты. Бармасак, аулагы бетте. Шәһәргә элдерәбез, әйдәгез. Караңгы почмактан Гайсаның иң дөресе шул булачак дигән тавышы яңгырады. Карагыз, хәл итегез яки менә шырпы тартып чыгарыгыз. Әйлә, биткән баш биткән. Костя кинәт сикереп торды да ут кабызды. Һәм тиз генә килеп, Мәлих кулындагы каптан 3 шырпының берсен тартып та чыгарды. Шырпы озын иде. Шуны күргәч, Костяның тавышы тагын да көрәя төште. Әйдә, Иисус, синең шират. Мин мондый уенны уйнамыйм. Ничек? Ике дусның бер юлы чәчләре үрә торды. Син кемсең әле шул хәтле? Давай шаяртма, тарт. Икәүләп шакты ялынгач, аннары куркыта яный торгач, һәм алай да файда чыкмагач, ниһаять Гайсаның егетлек намусына кагылырга керештеләр. Трус несчастный. Кем белән дус булып йөргәнбез бит, Шактыйга сузылган ярсу әйткәләшләрдән соң, Гайса ачудан, гырләнүдән исерек әдәм шикелле ярсыган иде инде. Икесенең каршына килде дә, фикрен икесенең битенә бер юлы ургандай кискен итеп әйтте. Сез нәрсә? Мине үзегез ише мародер дип беләсезме әллә? Карак дип, бандит дипме? Уйламагыз, мин сезнең ишегез түгел. Костя белән Мәлих айныгандай булып чигенеп куйдылар. Беренче җавап Мәлих авызыннан чыкты. Әле шулаймыни? Без бандитлар, мародерлармыни?
Карагыз сез аны, нинди матур сүзләр белә, отличник. Яле Костя сорап каралы, үзе кем икән ул? Дустының ни уйлавын тиз төшенгән Костя, һич көттермичә Гайса янына килде дә, бераз тын торганнан соң шундый ук тынычлык белән аның колак төбенә кундырды. Гайса башта өнсез калды. Аннары шашкандай, йырткычлар, бандитлар дип кычкырып җибәрде дә ишеккә ташланды. Ышкына алмады. Ике яктан ике дус эләктереп алдылар. Яңадан эчкә өстерәп керттеләр дә, бая үзе утырган почмакка китереп бастырдылар. Гайса нишләргә белмичә торган арада, баягыча ук тынычлык белән, бөтен нәфрәте тупланган таш йодрыгы белән Костяның икенче колак төбенә тондырды. Гайса гөрселдәп диванга каплангач, өстерәп аны идәнгә егып салды. Һәм аягы белән касыгына басты. Барасың, барасыңмы юкмы? Барасың. Хәшәрәтләр, йырткычлар. Костя инде нишлибез дигән сорау белән Мәлихкә карап алды. Тегесе кул белән ишарәләп, хәзергә җитеп торыр. Аңларга нияте сизелми, икенче төрле аңлатырга туры килә диде. Ничек итеп? Чынлап түгел, уйнап, яратып дусларча. Гайса начарлык белән әйтелгәнне аңламый ул. Аңлатыбрак сөйләштем мин сиңа. Сезнең мич артында мин бокс перчаткалары күргән идем. Син боксер бит. Бераз. Безгә күбе кирәкмәстә азы җитәр. Алып кирип буламы шуларны? 2 пар. Ничек булмасын ди, була. Шул сүзне әйткәч, Костя зал ягыннан ашыкмыйча гына бокс перчаткалары күтәреп кирде дә дустына текәлде. Нишлибез янәсе? Сүзсез сорауны аңлаган дус нишләргә икәнен әйтмичә калды. Костя перчаткаларны диванга ыргыткач, өстәл янына килеп, аракының калган өлешен 2 чәй йомырысына бүлеп салды да, исән булыйк дип бер йомырыны дустына сузды. Кабымлыкка куелган суганны шатырдатканда чырайларындагы баягы явызлыкның сүрелә төшкәнен тойган Гайса, бер кулы белән күкрәген, икенчесе белән билен тоткан хәлдә булар каршына килеп, әдәмчә сөйләшмәкче имеш. Бүгенгә җитте бит, булды, тынычланыгыз. Иртәгә мин үзем сезгә куярмын бөтен яртыны. Безгә бүген кирәк, иртәгә кирәкми. Шулаймы, Костя? Билгеле, шушында бетсен, мин китим. Җибәрегез, гафу итәрмен, врачка да бармам. Бу сүзләрне әйткәндә Гайса үзенең кан саркып торган авыз борынын һәм күкрәген капшап куйды. Мәлих өчен бу кадәресе яңалык сыман тоелып, ул гаҗәпләнүен Костяга күзләрен түгәрәкләндергән рәвештә бәян кылды. Кара син моны, врачка бармакчы. Справка алып, әхирәт дусларын судка чакыртмакчы. Ну баш икән үзеңдә. Менә син аны йөр дус дип, куйныбызда йылан йөрткәнбез бит. Менә сиңа мә. Айырлык яхшылык белән ишетәсеңме, Миша? Костя, ишетәсеңме? Миша ишетә. Костяның колаклары бар. Шулаймы, Костя? Ишеткәч бик әйбәт, я җитте иртәгә чаклы. Гайса ишеккә таба узмакчы иде, Мәлихкә монысы бөтенләй ишамады. Уң беләге белән юлны бикләп, дустын саксыз гына кире этәрде. Монда хәзер бәйрәмнең апогее калды. Син үзеңне шул биеклектән мәхрүм итмәкче буласыңмы? Кызыклар шул чаклы күп булды, җитте. Моннан артыгы кирәкми дә. Кирәк. Мәлихнең командир кискенлеге белән әйтелгән сүзеннән ике дус та каушаган сыманрак тынып үрә каттылар. Командир тагын нинди номер уйлап тапты икән дип кызыксындылар бугай. Ялгышмадылар да ахрысы. Мәлих озак көттермичә кичәнең иң кызык өлешен башларга тиеш тапты. Боксер перчаткаларының бер парын Гайсага сузып кияргә боерды. Тегесе, мин боксер түгел дигәч, хәзер өйрәтәбез дип елмайды һәм Костяга баш какты. Әнә безнең мастер, файдаланып кал, өйрәтсен. Ләкин Гайса перчаткаларны якында китермичә карыша биргәч, Мәлих Костяны ярдәмгә чакырды. Икәүләп һәм кычкырыша көчләп тәки кидерделәр перчаткаларны. Мәгәр диванга егылган Гайса перчаткалы кулларын аска яшереп йөзтүбән капланды. Өйрәнергә нияте юклыгын ахыр чиктә шулай аңлатмакчы мискенең. Иллә кая ул? Мәлих инде икенче пар перчатканы Костяга биргәндә, аның беләзек бавын бөтен формасын китереп бәйләп тә өлгергән иде. Ике боксер ярышка әзер. Судья Мәлих үзе. Шаң каккан аваз чыгарды судья. Кул биришегез, хәрәмсез сугышырга дип. Костя залның нәкъ уртасына килеп басканда көндәшен көтә. Көндәш исә диваннан кубарга ниятләнми генә түгел, әйтерсең, буларны ишетми дә, күрми дә. Шул рәвешле дус ишне кызык маҗарадан мәхрүм итмәкче. Итми генә торсын әле. Мәлихне үз сүзен үтәмичә кала торган кеше дип, ике сөйләшә торган егет дип белә бугай. Күпме гомер дус булып, тәки кемнең кем икәнен белә алмаган.
Үзе бит әле отличник, группада иң акыллы, тәрбияле булып исәпләнә. Костяның әтисе бик дөрес әйтә. Нәкъ үзе билләһи, әйбәт укыган кеше тормышта начар яши торган була. Гайса да дуслар арасында үзен тиешле дәрәҗәдә тота белми. Киләчәктә булай тиеш түгел. Өйрәнә торырга тиеш кеше. Менә җай чыкканда өйрәнә башласын. Мәгәр үз файдасын үзе белми бит юнсез. Һаман кузгалыр нияте юк. Шуңа күрә Мәлих дусты аның баш очына басып, дусларча диярлек тыныч эндәшә лабаса. Тор, юләрләнмә, уен гына бит, үлмәссең бер уйнаганнан. Кешеләр әле гомер буе рингтан чыкмаска тырышалар. Әйдә, кемгә әйтәләр? Сиңа әйтәләр, сиңа. Достын кочаклап торгыза алмагач, Мәлих яны ярдәмгә Костяны чакырды. Икәүләп тә куптыра алмаганга, яңа фикергә килеп, Мәлих яңа команда бирергә тиеш тапты. Ярый, җаны теләгән йылан ит ашаган ди минем әни. Хәзер моңа йылан ит ашатабыз. Яткан килеш сугышсын. Шушы сүздән соң ул ике бармагын авызына тыгып сызгырды да командасын кабатлады. Башладык. Команда катгыйлыгына буйсынган Костя Гайсаның арт санына шундый итеп урды ки, тегесе мөгаен үзе дә сизмәстән капланган җиреннән әйләнеп, кинәт диванга утырды. Сез нәрсә, котырдыгызмы әллә? Костяның беренче ачкысын кабул иткән судья кул күтәреп, бөтенесе дөрес, кагыйдә буенча дигән хөкем чыгарды. Һәм тагын сызгырып, ярышны дәвам итәргә боерды. Кешеңне кызганма, Костя. Ничек тиеш, шулай лупи. Ничек тиеш, шулай булганча, Костя көндәшенең ап-ачык яңакларына, күкрәгенә дөпелтәткәндә, мескен Гайса башларны шайкаудан, диванга тагын капланып яңадан торудан, ыңгырашудан башканы эшли алмыйча, үрсәләнүен, боргалануын гына белде. 2-3 минутлык дөпелдәүләрдән соң исә бөтенләй хәрәкәтсез калды. Костя шунда гына гәүдәсен турайтты. Судья тарафыннан көттермичә генә нәтиҗә ясалды. Беренче раунд мастер Костя Малышев файдасына 6-0. Нокдаун 1, 2, 3, 4, 5, 6. Гына шумлыгы дигән. Шунда үзенә үч иткәндәй Гайса башын калкытасы итте лабаса. Торды. Алпан-тилпән атлап дуслар янына килде. Ләкин ни хикмәт, Костяны түгел, судьяны тәпәләмәкче. Мәлих итеп җибәргәч егылмаска көче җитеп, бөтен ярсуын җыйган хәлдә янә Мәлихкә ташланды. Бер кулыннан перчатка салынган, буш иде. Буш кулы белән Мәлихнең күлмәк изүеннән эләктерде дә, уң кулы белән аның башына суккаларга кереште. Бу яки бокс дәвам итә. Мәгәр хәл әллә ни калмаган шул. Һөҗүм итүче үзе тиз арып, аяклары бөгелеп, нәкъ менә яраткан сыман итеп, Мәлихне җилкәсеннән кочаклады һәм шул хәлдә асылынып калды. Күпмедер шулай торгач, Мәлих хәлсез куллардан җиңел арынып, Гайсаны туп-туры итеп бастыргач, икенче раунд игълан ителде. Костя, дәвам ит, һәм баягы сызгыру. Я, нәрсә ни көтәсең? Тәпәлә. Дусты исереклек аркасында яман буйрыкка буйсынмаска кирәген башына китер алмастан, нәкъ Мәлих кушканча, һәм баягыдан да аяусызрак көч белән Гайсаның булай да канап торган кып-кызыл авыз борынына, яңакларына, күкрәгенә, аркасына, кай җире туры килсә, шул төшенә сугарга, дөмбәсләргә кереште. Ләкин кызык бик үк озак дәвам итә алмады. Гайса капчык сыман лапылдап идәнгә ауды да хәрәкәтсез калды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нокаут. Намуслы ярыш Малышевның бәхәссез өстенлеге белән тамам. Котлыйм иптәш Малышев, зур җиңүең белән. Мәлих Костяның перчаткаларын тантаналы төстә салдыргач, шушы ук ярдәмне Гайсага күрсәтергә булды. Аның сул кулындагы перчатканы салдырып, дивандагысын үрелеп алды да, перчаткаларның дүртесен дә күрше бүлмәгә кертеп чыкты. Шуннан соң стакан төбендәге соңгы тамчылар олы ләззәт белән йотылды. Аннары зур эш төгәлләнгәндәй тынычланып, ымлыклар белән генә аңлашып, таң атканчы диярлек кәрт белән мавыгып бәхет кичерделәр. Бер вакыт тәрәзә аша алсу нур җепселләре сузылганын абайлап, баш күтәрсәләр, ни күрсеннәр. Җир өстендә инде таң атып килә лабаса. Күзләре идәнгә карыйсы итсә, һичбер хәрәкәт мазар сиздермичә, Гайса ята бирә. Нокаут узаккарак китте түгелме дип, Костяга сүз кушты Мәлих. Һәм карталарны җыйды. Нинди нокаут булсын, йокы симертә. Әй, җитте сиңа.
Шулай дип Костя Гайсаны селкетеп куйды. Гайса селкенмәде. Костя аның сулышын тыңлап карады. Тереклек галәмәте сизелмәде. Шунда гына эшнең кай дәрәҗәдә икәнен төшенеп, күзләре шакмакланды. Беравык телсез калдылар. Йокыданмы, махмырданмы арынырга тырышкандай, Мәлих күзләрен, битләрен угалады, җилкәсен ышкыды. Ниһаять ул елапмы, ыңгырашыпмы, көч хәлгә сүз укмаштыра алды. Костя, ашыргаланып әйтелгән бу бердән-бер сүзнең мәгънәсе шул гына иде. Нишлибез? Бу чакта аның кичке зирәклеге, төнге кыюлыгыннан җилләр искән иде. Буйрыклар бирү түгел, ул инде үзе әмер көтә. Һич югы акыллы сүз, һич югы киңәш. Юк, бернинди сүз, киңәш ишетелмәде. Киресенчә, Костяның кичке һәм төнге исереклегеннән дә яманрак буталган иде башы. Ул да Мәлихнең үзе шикелле үк ыңгыраша. Мәлихтән хәтта арттырыбрак та җибәрә. Ыңгырашуы бүре сыман, шакал сыман улауга әверелә. Куллары белән өстәлгә, диварга суга-суга улапмы улый Костя. Нәкъ кичә Гайсаны кыйнаган ярсыну белән хәзер өстәлне һәм диварны кыйный. Нишләдек? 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 Артык ук ямсыз улаудан ахырсы, Мәлихнең башы кинәт чатнап, күзләреннән әйтерсең ки бокс перчаткалары орылганнан әллә нинди ышкыннар чәчелеп, ялтырап узды. Аның хәлсез һәм уйсыз мие бер мәлгә йылдырымлы төнге офык шикелле яктыра язды. Хәлсез, уйсыз ми хәрәкәт таләп итте. Тот, күтәр дип, Гайсаның ике аягыннан эләктерде Мәлих. Баш ягыннан күтәрергә Костяга ым белән аңлатырга тырышты. Тегесе һаман утын агачыдай торганлыктан кычкырырга мәҗбүр булды. Я, ни көтәсең? Тиз, тиз диләр сиңа. Улавыннан туктала алган Костя акрын гына, һавада йөзгән шикелле генә тиешле җиргә килеп басты. Акрын гына иелеп, Гайсаның култык астыннан эләктерә алды. Күтәрделәр гәүдәне. Күтәргәч тә нишләргә икәнен төшенеп җитмәстән, Мәлих кузгалып киткән тарафка ярды Костя. Ишеккә таба. Чыктылар ишектән. Кечкенә капканы уздылар. Урам шикелле җиргә чыккач, кай атларга икәнен белмичә авыр-авыр сулап, бераз вакыт тагын аптырап тордылар. Акрын кыймылдау үзеңне тотып бирүгә тиң. Инде яктырып килә. Кешеләр күренә башлаячак. Узак уйларга вакыт юк. Бирелмәгән андый мөмкинлек. Аяклар кая атлый, шул таба ашык. Шулай да үзләренчә дөрес хәл иттеләр дияргә кирәк. Ике йорт аша гына бакча буенда кичкенә капка бар. Шунда юнәлделәр. Ахухларны тыярга тырышкан хәлдә ул капканы да уздылар. Аннан ерак түгел исә олы юл. Нәкъ менә шул юлга чыгу дөрес. Анда кемнәр генә узмый да, кемнәр кемне генә очратмый. Димәк, Гайса шуларның берсе. Автомашина бәрдергәнме, хулиганнар кулына эләккәнме, кем белсен. Әйе, шулай булганы хәерле. Костя белән Мәлих тә бер нәрсә күрмәде һәм ишетмәделәр. Бәләдән башаяк. Юл читенә салдылар да Гайсаны, кулларын чалбарларына ышкый-ышкый, йөгерә атлый китеп бардылар. Бая чыккан капка хәерлегә әлбәттә ачык калган икән. Тиз генә шул капкадан кирип, аны рәтләп бикләгәч, бакчага чумдылар. Һәм шундый ук җәһәтлек белән өйгә кайтып йомылдылар. Күзгә мондый чакта йокы кермәячәге ап-ачык билгеле булса да, урын җәйеп йокларга яттылар. Хикмәт диген, әллә хәмер узып җитмәгәнгә, әллә организмның шын барлыктан качып кутылырга сәләте җиткәнгә күрә, тиз арадалар тирән һәм озак йокыга чумдылар. Төш вакыты җиткәндә генә күзләре ачылды. Мәлихнең күңелендә туган беренче теләге шул иде. Кичәге хәлләр төштә генә булды. Нәкъ үзе, бары тик төштә. Мәлих бу минутларда шуны әйбәт сизә. Костяның күзләре шулай ук ачылган инде. Әйе, ачылган. Тәмам ачылган. Әмма соңлабрак түгел микән? Нәрсә уйлый икән Костя дус? Һай Алла! Әйтерсең аның ни уйлавын белми Мәлих. Кулны кисмәгә биреп әйтергә була. Нәкъ менә Мәлих уйлаганны уйлый ул. Кичәге хәлләрне төшкә әйләндерергә азаплана. Бүтәнчә ничек булсын? Дустының күңел газапларын дөрес чамалаган Мәлих. Костя тормасмы дип шактый озак ятса да, тегесе кузгалмагач, ниһаять, башлап үзе торырга мәҗбүр булды. Торды Мәлих һәм баскан килеш юрганын аркасына ябынып, дустына елмаерга тырышты. Әллә нинди төшләр кире бетте дигән булды. Дусты исә әллә аны җипләп, әллә чынны уйлап, кошмар дип башын янә юрган астына яшерәсе итте. Эх, шулай гына кытылып булса икән. Ләкин кытылырга тырышу фарыз.
Мәлих идәндәге буш шешәләрне кухня ягына чыгарып, газ плитәсе артына урнаштырды. Яңадан залга чыккач, өстәлне сыпырып куйды. Тәмәке төпчекләрен тышка чыгарып, аларны туфрак белән күмде. Әйтерсең, гөнаһны шулай күмеп була. Әнә бит, үз башыннан ук мыскыллы уй узып бара. Мәче үзенең пычрагын шулай яшерә дигән хәерсез уй. Эх! Өйдә Костя инде торган, чалбар күлмәкләрен киеп азаплана иде. Чалбарның икенче балагын кигәндә шайкалып диварга бәрелде. Мәлихне күргәч турайды. Мәлих шуны шәйләде. Инде байтак мәшәкать чиксә дә, үзе һаман чалбардан гына, күлмәксез генә йөри икән. Монысы да аңларга теләмәгән сәбәп аркасында түгелме әле? Ярый, ни булса шул. Аның каравы бүлмә тәртипкә китерелгән. Кичә кич килгәндә нинди хәлдә булса, шул хәлдә кала. Инде китәргә, ашыга төшәргә вакыт. Күлмәк бар бит әле. Ләкин шуны киеп караса, ике дус бер юлы тагын аптырап калды. Мәлихнең шакмаклы күк күлмәге кап-кара кан. Һәм ул аны җәһәт кенә салып ыргытырга мәҗбүр булды. Ләкин ыргытып ни? Шуның белән эш бетәме әллә? Юк, бетми шул. Бетми шайтан алгыры. Һич югы алмаш күлмәк кирәк. Синең монда артык күлмәгең юкмы? Шундый сорау белән Мәлих дустына зур ярдәм көткәндәй инәлеп карый. Тегесе әйтерсең юри ялындыргандай көттереп кенә бирә җавапны. Хәзер, булырга тиеш. Костя веранда ягыннан джинсы материадан тегелгән ярый суык иләмле күлмәк алып чыкты. Юарга салынган киемнәр арасыннан тапкан. Кирлерәк икәндә, ярый, сайланыр чак түгел, әйе, киде Мәлих күлмәкне. Киде дә идәндә яткан канлы күлмәккә карап, тагын хушын җуйгандай катып калды. Ярый әле, Костя ярдәмгә килә алды. Яна веранда ягыннан газета алып кирде дә, күлмәкне шул газеткә төргәч, Мәлихкә тоттырды. Мә, теләсәң кая куй. Күп мәгънәле карашлар үзара тиз аңлаштылар. Хәзер инде юлга чыгасы гына калды. Бая Гайсаны чыгарган капкадан кешеләр күзенә чалынмыйча югалу мөмкинлеге булса да, ул якка аяклары тартмаганлыктан каравылчы капкасыннан чыгарга тиеш булдылар. Монысы хәерлерәктер әле. Егетләрнең сау-сәламәт кыяфәттә ап-аяк икәнлекләрен, димәк ки, өйләрендә тәртипле кылануларын чамаласын каравылчы иптәш. Әйе, нәкъ әнә алар теләгәнчә, үз өй алдында тыныч кына агач шымарта каравылчы. Тыныч иптәшкә тыныч саубуллашу сүзе әйтелде. Иптәш әлбәттә аны-моны уйламастан сау булыгыз дип кенә куйды да кабат агачына иелде. Иншалла, шулай булыр. Каравылчы миендә ике генә кеше теркәлеп калыр, өченчесе онытылыр. Теләсә нинди очракта шулай булганы хәерле, әйеме? Автобус тукталышына капкадан соң сул якка барасы ярты чакрым чамасы җир. Ул араны ярты кәррә сүз алмашмыйча уздылар. Ярты сәгать чамасы көтәргә туры килде. Анда да әңгәмә кыруның хаҗәте чыкмады. Ниһаять килде автобус. Кеше күп түгел. Икесе бер утыргычка урнаштылар һәм кузгалды автобус. Ләкин ул иртә таңда ятып калган Гайса яныннан узачак. Шуны хәтерләп, Мәлихнең эче жу итте. Костяның да бите кызарып куйды. Бер-берсенең кызарганын сизүдәндер, икесе дә күзләрен аска төбәделәр. Мәгәр хикмәт диген, күренмәскә тиешле куркыныч урынга җиткәндә, икесе дә күзләрен күтәреп тәрәзәдән карадылар. Алар калдырган җирдә Гайса юк иде. Шулай икәнне күргәч, күңелгә җиңеллек ингәндәй тоелып китте. Димәк, хушына килгән дус. Хушына килгәндә иртәнге рейс белән кайтып киткән. Шунда дуслары янына сугылса ни була инде? Кичәге хәлләрне сөйләшеп, көлешә-көлешә кайткан булырлар иде лабаса. Ярый, зыян юк. Үз аяклары белән кайтып китүе дә бик җиткән. Бу нәтиҗәдә ике дусның шулай ук сүзсез генә укмашкан уртак фикре иде. Уртак фикре, уртак теләге, уртак өмете. Мәлих кайтып кергәндә, Анна апа бакчада помидор утырту белән мәшгуль иде. Әллә нинди бердәмичә, хәтта гадәти булмаганча шыпырт кайтып керсә дә, Анна апа улының үзенеке булмаса да, Мәлихне улым дип йөртә ул. Әйе, Мәлих улының кайтып кергәнен эчке бер тоем белән сизеп алды. Бу тоем шактый озак вакытлар дәвамында зарыгып көтүләрнең соңгы мәлләрдә ешайыбрак китү аркасында барлыкка килсә кирәк. Төнге урамнан тәрәзәгә җил кагылса да сикереп тора Анна апа. Тәрәзәдән сөекле улын күрер. Ялгышкан, ымсынган чаклары күп булыр. Әмма алар исәпкә керми, онытыла баралар. Ник дигәндә, артык еш кабатланалар.
Капкадан бакчаны кыйма һәм 100 метр чамасы ихата айырып тора. Ләкин барбер сизде Анна апа. Күңеленең нечкә бер җепселе зиңләп, ишетелер-ишетелмәс авазны хәбәр итте. Ишетелер-ишетелмәс шылт иткән тавышны ишетте Анна апа. Һәм чыкырга куелган помидор үсентесен күмәсе җирендә калдырып, очардай ашыгып өйгә юнәлде. Ялгышмаган икән. Мәлих улы өйдә. Изүләрен ычкындырып тора, күлмәген салырга һәм мөгаен ваннага керергә җыена бала. И бала, аптыраттың җанымны. Кайда йөрдең? Кайда булдың? Исәнме үзең? Исән булмый тагы. Миңа ни булсын? Кайда йөрдең? Кем белән? Кости белән ял иттек. Әйтеп китсәң, телең кырыр идеме? Төн буе күз йоммыйча тәрәзәдән карап, урам әйләнеп иза чиктем. Синең исеңдә дә юк, рәхәтләнеп ял итәсең. Карт нәнәңне интектереп, гынах җыям дип тә уйламыйсың. Ярый булды, мам, Анна. Күз яшьләре артык. Шул сүздән соң Мәлих күлмәген салып, ваннага ыргытыйм дигәндә, Анна апаның күзе ят күлмәккә төште. Кем күлмәген киеп кайттың? Исереклек беләндер, шулаймы? Ярый, бетте. Синең эш түгел анысы. Кости белән алмаштык. Җитте, бар, эшеңне бел. Минем юнасым килә. Ризыклар әзер плитәдә, суынган булса, җылытырсың. Суганнарга түтәл ясап бирерсең ашагач. Бүтән чакта мең сәбәп, мең хәйлә табасы Мәлих бу юлы бакчага чыгарга бәхәссез ризалашты. Шактый ягымлы итеп, бар, мам, Анна, үземне тәртипкә китергәч тә чыгармын диде. Яхшы сүз тансыклаган Анна апа тынычланып тиз генә бакчага юл тотты. Кызык кеше Анна апа. Күлмәкнең бик үк хәерледән киелмәгәнен каян сизә диген. Менә дигән күлмәккә бәйләнә. Әтегесен күргәч ни әйтер? Ни әйтсә шул. Берни эшләр әмәл юк. Гәзит тиргәгеннән хәзер күлмәкне чыгарырга тиеш Мәлих. Юмыйча озак тотарга һич ярамас. Әдәм баласының пычрактан тизрәк арнасы килүе бик табигый тойгы бит. Һич тә гаҗәп түгел. Шулай итеп, күлмәкне чыгарып караса, күкрәк турысы гына түгел, хәтта кул башларга чаклы буялган. Юри буяган ахырсы хөсетле җан дип уйлады Мәлих. Алай булай кеше күрсә, минем хакта начар уйласыннар өчен, мине мыскыл иттермәкче, кеше арасында дәрәҗәмне төшермәкче. Әнә карагыз, әнә нинди ул сезнең актив җәмәгать эшлеклегез, группа комсоргы, хулиган, канга батканчы сугышкан, бер катлы дивана. Мине шул кыяфәттә көнгә чыгар дип белдем икән. Үзең нинди кыяфәттә күренерсең әле, карарбыз. Алмаштырырга күлмәгең булса ярый, анысы да проблемадыр мөгаен. Шул килеш безнең компаниядә тигез хокуклы булып йөрмәкче. Мәлих шундый уйлар белән күлмәкне кая куярга белмичә бераз торгач, үзенең аптырашта калуына икенче мизгелдә хәтта гаҗәпләнә язды. Менә инде юк бар нәрсә өчен интек син. Тотта ыргыт ваннага. Әнә бит, мам Анна юасы кирләрне шунда салган. Канны күлмәкне шул кирләр өстенә ыргыткач, мәгәр башына икенче уй килде. Булай бигрәк ямсыз күренә икән. Мам Анна кинәт күрсә, куркып, әллә ни уйлавы бар. Астарак ятканы хәерле булыр. Тоташ килеш бөтен иемне сабынлы суга салса, бәлки әле күренми дә калыр. Менә шушылай. Мәлих канлы күлмәкне башка киемнәр арасына тиз генә күзгә ташланмаслык итеп урнаштырды. Иң өскә Костиның джинсы күлмәген җәеп куйды. Әллә кайдан сизелеп тора. Костиның көчле гаилә агзасы икәнлеге. Аның белән аралашу дәрәҗәгә суга торган түгел. Гәрчә укуы, өлгерүе бик тә уртача. Кайчак аннан түбәнрәк булса да. Күлмәкләр тиешенчә урнашкач, тәмен белеп рәхәтләнеп юынды Мәлих. Әле кичә генә кырынган булса да, итальян бритвасы белән ашыкмыйча гына ләззәт тыеп шәпләп кырынды. Тагын юынды. Битләрен, күзләрен француз одеколоны белән лашма итеп куендырды. Һәм күңел хушлыгына бирелеп, тынычлап озаклап тамак туйдырды. Хуш кул белән күзләрен каплаган хәлдә диван артына баш куеп, тагын бераз уеп утырды. Баш күз тәмам ачылгач кына Анна апасы янына чыкты. Бу вакытта помидор чыкырларының яртысы гына күмелмәгән һәм күп дигәндә 10 чиләк кенә тирес китерәсе калган иде. Шулай да Анна апа озакладың дип сукранмады. Киресенчә, бик күңеле булып, матур-матур сүзләр белән мактарга ук тиеш тапты әле. Минем өчен генә түгел, үзең өчен дә. Үзең дә бик яратасың бит, вагыннан гына үзеп алынган кып-кызыл помидорны. Үзең үстергән айрата тәмле була ул. Синең белән икәүләп сыйланырбыз, Алла бирса. Тирес җитәрлек китерелгәч, түтәл әзерләргә кушкач та, кулына һич карышусыз көрәк алды улы.
Эшен зарланмыйча дәвам итте. Аз гына гынаһы булса, күндәмләнә бала, басынкылана дип нәтиҗә ясады Анна апа. Кисәтүсез читтә кунуыннан үзе дә уңайсызлана. Өметсез үк түгел икән, тәртипкә килер, төзәлер Алла бирсә. Утыртылган помидорларга улыннан су ташытасы иде дә ярый инде. Я кирләнә башлар дип уйлады. Эшләгән кадәресеннән канәгать булыйк. Бүтән чакта булай да ялындыра торган гадәте бар. Бакчаңны әрекмән урманы басса да гамендә юк. Күз тимәсен, күз генә тия күрмәсен. Улының бүгенге тәртибенә сокланып бетә алмаган Анна түтәй суны чиләк белән үзе ташып сипте. Эш ул гынах түгел, һәр кемгә фарыз. Яшме син, картмы, хәрәкәт ит. Тормышың бәрәкәтле булыр, тәнең сырхаудан арына торыр. Матур гына, тавышсыз тынсыз гына җир казыган улына әлдән-әле күз ташлап, канатланып кына йөрде Анна апа. Хәтта соңга таба сулышы ишая төшкәч тә шатлыгы кимемәде. Әле озак, бик озак эшләргә дә риза булыр иде ул. Ләкин менә кичкә чаклы ваннада кирләр шылатасы, аннары кичке аш әзерлисе бар. Ашамыйча чыгып китсә, Мәлих улының тегенди-мондый җиргә сугыла торган һәм исерткеч суы белән мавыга торган гадәте сизелә башлады. Тамагы тук хәлдә чыкса, хәерлерәк була. Бәлки әле бүген чыкмас та, дәресләр әзерләргә кирәктер, имтиханнар бурын төбендә, иртәгә ял түгел, дүшәмбе, сәгать иртәнге 8-гә институтка барып җитәсе. Анна апа помидорлар белән шулай эшен бетергәч, чиләк һәм сипкечләрне мунча янына илтеп урнаштырды да, шуннан Мәлихка тырма эләктерә килде. Менә улым, диде ягымлы, назлы тавыш белән. Булгач булсын, мамык сыман йомшак булсын туфрак. Монысы бетсә, менә шушында янәшә итеп, тагын бер түтәл ясарсың. Кишер чигендер шикелле әйберләргә. Арсаң кирерсең, аш әзерләрмен. Ярый, мам Анна, син әйткәнчә булыр, борчылма. Алмаштырганнармыни малайны? Мәлихнең бүгенгедәй тауфиклы чагын мам Аннасы хәтерләми дә бугай әле. Өметле икән бала. Моңарчы булган шик-шөбһәләр, борчылу ухылдаулар һич урынсыз икән. Анна апа өйгә шундый матур тойгылар белән керде. Яулыгын салып, алъяпкыч кигәч җиңнәрен сызганып, ванныга узды. Ванныга җылы су җибәреп, чылата башларга дип кирләр иемен кузгаткан иде. Аскырак бер төштән сәер төс күзгә чалынды. Сәер төсне тартып чыгарса, Ходай гына суккан икән. Күндәм улының өр-яңа күлмәге кап-кара кан. Сугышып йөргән икән ләгънәт төшкән нәрсә. Менә ни өчен майлаган каешка әйләнәсе иткән. Йөрәк ярсуына чыдый алмыйча бакчага йөгереп чыкты Анна апа. Чыкты да еландай зәһәрләнеп ысылдарга кереште. Дөнья яңгыратып кычкырыр иде. Күршеләр ишетүе бар. Нишләдең каһәр суккан нәрсә? Кем белән сугыштың? Атаң ни әйтер? Әниең ни дияр? Мине тиргәрләр, карамагансың диярләр. Әллә мин сине карамыйммы? Үземнән артык күреп, сине тәрбиялим, сине иркәлим. Файдасы кайда? Тәрбияләгән сайын бузылагына бардың, иркәләгән сайын ышына барасың. Инде нишләтергә сине? Мин нишләргә тиеш? Уртала ярылыргамыни? Тиргәп, ысылдап аргач, баштагы сорау кабатлана. Кем белән сугыштың, кайда? Сугышмадым. Кыйнадылармы, кемнәр? Кыйнамадылар. Кан? Каян чыккансың, кан? Күлмәгең нишләп шул көнгә төшкән, Шаярып кына бокс уйнаганда, иптәш малайның бурны канады да, бөтен булганы шул. Ай-һай, шулай гына микән? Кеше бурны канаганнан синең күлмәгең шул хәтле пешрый димени? Ай-һай, хәерлегә булсын. Бу араларда бик азындың. Үз башыңа кыланмасаң ярый, хәерлегә булсын, хәерлегә. Аны бит шул килеш калдырып та булмый. Юарлыгы да калмаган. Югач та таплар калачак. Шуны яңадан киярсеңмени? Юма алайса ыргыт, мам Анна җитте, артыгын кыланасың. Артык дисеңә. Син ул артык кыланучы менә кем? Ходай гына каргаган икән, күрәсләр бар икән, малай яктыгы. Сизенәйдем аны. Хәерлегә түгел бу югалуларың дип, менә юраган юш килде. Шул сүзләрне әйткәч, бераз күңеле бушагандай тоелып, Анна апа бераз гына тынып торганнан соң, исенә нидер төшкәндәй, баягыча ашыгычлык белән өйгә кирип китте. Ничек кинәт пәйда булса, шулай ук юкка да чыкты. Өйгә кергәч, янә шул хәерсез күлмәкне күтәреп алды. Ни өчендер селкеп карады, төреп бакты. Чылатырга уйлап берничә мәртәбә ваннага иелде, тагын турайды. Һәм күлмәкне алъяпкыч астына яшергән хәлдә янә бакчага чыкты. Мәлих яныннан аңа һич илтифат итмәгән рәвештә иреннәрен зәһәр кысып, күзләреннән ышкыннар шәшә-шәшә мунча буена узды. Кирде мунчага. Мунча миченең капкачын, юшкәләрен ачты. Ачкач, ишек төбеннән вак-вак утын алып кирде.
кайын тузына ут кабызды. Кабынган туз өстенә чыра һәм аннары вак утыннар өстәде. Ут барлык кешенә дирли башлагач, пычрак, гынахлы шикле, шомлы күлмәкне шул дирләп торган ут иркенә тапшырды. Ялындырмыйча гына янды затлы тукыма. Кайчандыр аксыл булган күлмәк кара кушкылга әйләнде. Анна апаның бу төсне дә күрәсе килмәде. Һәм ул кисәү агач белән янган утны, күмерләрне бутыйтырды. Йөрәгендә мичтәге шикелле үк кайнарлык, эсселек тойган хәлдә, күңелендә дөрләгән ялкыннарны тыя алмыйча, каушый, калтырый, кабат айкады. Кисәүләр кузга, кузлар вак очкыннарга, көлгә әйләнеп, аска кыйлып биткәнче бутады. Ниһаять, мич эчендә күмер һәм көл әсәре калмаганны күргәч кенә, ярсуы сүрелә төшкәндәй тоелды. Мәгәр алай да мич идәненә аяк сузып утырган килеш, нәрсә уйларга белмичә, кабат өйгә таба атлады. Бу вакытта Мәлих ике түтәлне дә моңарчы һич булмаганча пөхтә, матур итеп ясаган, тырмалаган иде. Үзе инде өйгә кирип киткән. Аннаның бүлмәсенә баш тыгып карамыйча булдыра алмады. Караватында аякларын селкетеп ята. Ходай азагын хәерле кылсын. Хафалану, ахылдаулар шушының белән тәмам булсын. Я Рабби, я Рабби. Кичке ашны ашаганда да, йокларга ятканда да бүтәнчә һәр икесенең берсе авыз ачып бер сүз әйтсә икән. Өй өчен моңарчы һич кайчан булмаганча шомлы тынлык басты. Тынлык колакларда үзе генә чыңлый иде. Телевизор димәстән, радио димәстән, хәтта малай магнитофонын тоташтырырга да дәрман җыя алмады. Иртәнге ашны аннан-моннан гына капкалап, институтка ашыкты. Тәрәзәдән карап узатканда, иминлек бир Аллам, азагы хәерле бетсен дип укынды Анна апа. Көн буе, һәм аннары төн буе йокы аралаш уйлаган бердән-бер уе шул иде Мәлихнең. Битләрен күзләрен шәпләп юган, бит күзләрдә, авыз бурыннарда һич тимгел калмаган, элеккечә чип-чиста йөзле, якты чырайлы егет, иптәш егет, дус егет Гайса каршыласын иде аны. Каршылау артыграк өмет, анысының булганы юк һәм булмас та. Ә менә әле телгә алынган кыяфәттә аудиторияга кергәнен, шунда утырганын гына күрсәң иде. Зур нәрсә, артык зур максатмы шушы? Моңарчы гел шулай булды ләбаса. Гел әле хыялга әйләнгән рәвештә килеп керә иде Гайса дус. Гади, бик гади нәрсә. Кеше үз төсендә йөри. Уйласаң, шушы гадилек нинди зур максатка, теләккә, хыялга, алгысыткыч өметкә әйләнә белә икән. Моңарчы шушындый да теләк була дисәләр, Мәлих мәсхәрәле итеп елмайыр һәм кул гына селтәр иде мөгаен. Менә бүген ул аудиторияга шундый теләк белән йөрәге кысылып куйганны сизгән хәлдә, күкрәк төбендәге сәер җилкену кымырҗауны тыярга әмәл тапмыйча, арып, хәлдән таеп килеп керде. Кешеләр күп түгел әле. Һәр студент иптәшне күздән кичерү минутлык эш кенә иде. Ләкин юк, алар арасында күңел ашкынып эзләгән, моңарчы кадерсез булган, ә бүген дөнья бәясе торган кадерле дус күренми. Мәгәр артык ашкынудан файда көтмә. Тыныч көтә бел. Бүгенгесе көндә кая китсен ул Гайса? Аның бүгенгесе көндә һәм гомер буе сөеп, яратып башкарган иң улышы менә шушында, институт бүлмәләрендә бит. Мәскәүгә, Парижга яки аннан да гүзәлрәк җирләргә барасыңмы? Әллә шушы институтта калып торасыңмы дисәләр, ул шушы тыйнак, фәкыйр институтны сайлаячак. Аның төп максаты белем, тагын бер кабат белем. Белемгә кумагай ул Гайса. 5 ел буе укып, 1-2 генә дүртле алса алгандыр, бәлки әле анысы да очраклыдыр. Барлык фәннәр гел 5легә тапшырылгандыр. Менә шушындый кирәгеннән артык тырыш кеше ул, педант дисәң дә хәтере калмастыр Гайса дусның. Закламас, килеп җитәчәк. Ләкин күпме генә көтсә, ишектән күз айырмыйча күзәтсә дә кадерле дус күренмәде. Дәрес башында ишекне ачар, укытучыдан гафу үтенер дә, баш иеп кенә арткы урыннарга узар. Ләкин ишек ачылмады. Гайса баянчы еш кына буш аудиторияларның берсендә концертка әзерләнгәндә, баян җыр тавышлары ишетелә. Дәрес ташлап шунда китмәдем икән дип факультетның барлык ишекләрен барлап чыкты Мәлих. Тыңлап карады. Үзәге үзелгәнче, колаклары шыңлаганчы тырышып тыңлавына карамастан, танышмың, күңелле сөйләшү, чыр-чулар колакка чалынмады. Пушаманга бирелеп урамга чыкты. Гайсаның кайда яшәгәнен ул белә,
шулайга таба юл тотты. Мәгәр 5-10 адымнан соң шып тукталды, чөнки башына кылт итеп яңа фикер килде. Иптәш Райкин бит сабырлыкка чакыра. Не высовывайся ди. Ягъни муеныңны бик сузма, кыскартулары ихтимал. Башларын артык югары күтәреп бергән динозаврларның әнә җир йөзендә эзләре дә калмаган. Күзләргә бәрелмичә яшәгән кандалалар мәңге тыныч, мәңге исән. Әллә Костялар факультетына барып килергәме? Юк, Костяны күрү куркыныч булмаса да, Мәлихнең аны күрәсе килми икән. Килми күрәсе һәм вәссәлам. Ник икән? Ник соң әле? Җилкә кашый төшкәч аңлашылды. Кичә үзен бик ямьсез тотты бит Костя дус. Мәлих бары тик бокс кагыйдәләре буенча сугарга кушса, уенның тәртипле бетәренә ышанганга күрә генә судьялыкка алынса, Костя дөньяга булган бөтен ачуын чыгаргандай, Гайсаны чын хулиганнарча кыйнарга киреште. Кагыйдәләрнең тамчысын да исәпкә алмыйча. Костяның ярсыган кыяфәте, ямьсез чырае әле дә күз алдында. Гайсаның канга баткан авыз борыны күз алдында. Күз алдында гүяки жансыз капчык рәвешле аунап ята бирә Гайса. Мәлихнең идеясы кызыкта, уенда иде. Костя уеннан узып, Костя уймак чыгарды бәдбәхет. Мәлих Костяны эзләүдән баш тартты. Ну их к черту, миңа дисә шәнчелеп китсеннәр. Гамәлдә генә түгел, уйда да иптәшләреннән йөз чиереп, Мәлих дөнья кайгысын кайгыртырга кирәген исенә төшерде. Һәм үзе көндә диярлек киреп йөрү гадәткә үрелгән җиргә комсомолның факультет бюросы бүлмәсенә юл тотты. Менә анда ыгы-зыгы купкан иде. Беренче хәбәр Гайсаны үтергәннәр, икенче хәбәр Костяны кулга алганнар. Башка сүзләр дә булды, әлбәттә күп булды. Әмма Мәлихнең кулаклары аларны ишетергә теләмәделәр. Кемгә нәрсә эшләргә кирәклеге хакында гәп кырганда гына игътибарын җыя алды. Мәрхүмнең гәүдәсен факультетка куярга килештеләр. Ни әйтсәң дә бит Гайса уку отличнигы, үзешчән сәнгатьтә танылган музыкант. Аны белүчеләр күп. Хушлашырга, соң мәртәбә күреп калырга теләүчеләр күп булачак. Сүз арасында Мәлихкә дә йомышлар кушылды. Җиназа вакытында сабакташ буларак, группа комсорыгы буларак, ниһаять дус буларак, Миша Михайлов та, ягъни Мәлих иптәш тә сүз әйтергә тиеш икән. Барча мөһим булмаган ваклыклар арасыннан тагын бер җөмлә кара төндә күкне урталай ярган яшендә ялтырап узды. Шифаханәдә һушсыз яткан Гайса берничә минутка һушына килгән икән. Шул чакта аннан кем кыйнады дип сорап өлгергәннәр. Костя Малышев үтерде дип аермачык җавап биргән Гайса. Һәм бүтәнчә күзен ача алмаган, телгә килмәгән. Берничә минуттан йөрәге туктаган. Факультетта Мәлихне менә нинди яңалыклар көткән икән бит. Ул аларны башка җирдә эзләгән иде. Бу хәбәрләрдән Мәлихнең үнсез калуын, кыйлып төшүен иптәшләр әлбәттә үзләренчә дөрес фаразладылар. Гайса белән Мәлих якын дуслар бит. Күпме бергә йөргән дустыңны шушындый фаҗигали рәвештә югалтып кара син. Егет башын күтәрә алмыйча чыгып барганда, бюро секретаре кисәтеп калды. Ул хәтлүк бирешмә, Миша, үзеңне кулга ал. Әйбәт итеп чыгыш язарлык хәлдә бул, әзерлән. Иртәгә унда-монда бул. Кайбер нәрсәләр турында киңәшергә, бергәләп оештырырга туры килүе бар. Аңлашылдымы? Күзләренә килә язган яшь әчесен бармаклары белән сөртеп, Мәлих аңлашылды дип көчкә ит алды. Хәзергә ял ит, бар, сиңа рөхсәт. Һәм китте Мәлих. Гәрчә кая барырга кирәклеге билгесез иде. Урамга чыккач та яктырмады дөнья. Башында бер нинди фикер, уй юк. Һич нинди фикер, уй катнашыннан тыш, аяклары үзләре генә каядыр атлый иделәр. Уй фикерсез каядыр атлый торгач, бер мәлне ул өйгә кайтып җиткәнлеген сизде. Үз бүлмәсенә узды. Курткасын салып караватка ыргыткач, музыка куйды. Иләмсез куәтле кычкыруларны бөтен көченә җибәрде. Тавышка чыдый алмыйча быргаланырга, сикергәләргә, кулакларын каплап чайкалырга тотынды. Башы, зиһене тәмам түнгәч, чак кына хәл үзгәреп, кытырып биергә киреште. Булай да иләмсез тавышларга үзе дә шашынып, кыргыйларча кычкырырга, кичә Костя улаган кебек уларга тотынды. Аның барлык бу кыланышлары күкрәк турысында таш булып каткан ниндидер куркыныч бер тойгыны томалау, куму, юкка чыгару теләгенә туташкан иде. Һәм ул биеде дә биеде, акырды да акырды. Ә музыка барча алама хисләрне, кеше күңелендә була торган барча ярсыну, ашыргалану, ләгънәт уру һәм тагын
тагын ниндидер башка каһәрләүләрне өй эченә генә түгел, бөтен дөньяга чәчә бирде. Бии, кычкыра, улый торгач, бер мәлне хәлдән таеп, Мәлих караватына ауды. Нәкъ кичә Гайса ауган төслерәк булып. Ауды да хәрәкәтсез калды. Кулак төбендә йокымы, төшме аралаш, зәгыйф кенә, сизелер-сизелмәс кенә шундый теләк зиңгелдәгәндәй итте. Шушылай яткан килештән бүтәнчә бер дә тормаска, кузгалмаска мөмкин булса икән лә. Бу теләк караңгыда күзгә чалынмыйча калган очкын сыман гына җимелдәп, тиз арада юкка да чыкты. Мәлих әллә хушын җуйды, әллә йокыга талды. Вакыт көчен җуйды, чөнки мәгънәсен югалтты. Бер мәлне бу ни? Йөрәк яргыч куркудан, йыланга басканда була торганча кыт очудан Мәлих кинәт сикереп торды. Чырае, күзләре, әйтерсең аның өстендә менә-менә төшәргә дип балта күтәрелгән. Ауф! Шул кадәр йөрәк өзгеч иде бу тавыш. Бакчада йөргән Анна апа шуны ишеткәч, җан фарманга йөгереп кирде. Ни бар, улым, балакаем, ни булды? Нишләттеләр? Анна апаның үз күзләре дә кинәт өскә килгән куркыныштан диярсең, шашкандагы кебек аларган иде. Балам, балакаем. Бүлмәгә шундый сүзләр белән кирип, шул сүзләрне такрарлый Мәлихне кочаклап алды. Бәби чактагыдай кочагына алып торгызды. Каты-каты итеп сөйде, сыйпады. Башларыннан, чигәләреннән үбә-үбә үзе дә шыңшырга, еларга киреште. Шуннан соң гына аңга килә язды Мәлих. Һәм шуны аңлады. Аны куркытып уяткан нәрсә тынлык икән. Бөтен кешенә дөбердәгән һәм кычкырган пластинка тавышы тукталгач, рәхимсез чынбарлык яңадан кайткан. Һәм кеше бөтен исәбе, максаты юкка чыгуын, тормыштан кача алмавын тойган, һәм зиһен шул хәлгә мөнәсәбәт белдергән икән. Мөмкин булган һәм мөмкин булмаган дәрәҗәдә бөтен кешене ашыргаланып, Мәлих үзе кычкырган икән. Әйе, аңлашылды. Тавыш һәлакәттән йола алмады. Көн кебек ачык. Дөбердәп тиздән милиционерлар килеп керәчәк тә, кырт кисеп, киен атла диячәк. Шулай булачак. Мәлих калтырап, иңнәрен җыерып, бая биегәндәге төслерәк шайкалып куйды. Ләкин ишек тирәсе тыныч иде. Беркем юк, адымнар ишетелми. Давыл узгандай тоелып куя. Әллә чынлап та узамы? Ник килмиләр? Ник алып китмиләр Мәлихне? Костя бит инде барсын да сөйләгәндер. Милиция турында уйлагач, сәер хәл. Мәлихнең исенә әтисе килеп төште. Районның эчке эшләр бүлеге башлыгы Денис Иванович Михайлов Мәлихнең, ягъни Миша Михайловның әтисе лабасы. Әллә шундамы хикмәт? Бүтән чакта улның барын югын белмәгән кеше әллә бүген килеп малайына ярдәм итәргә уйлаганмы? Шулай булса, менә булыр иде бер гаҗәп. Маманна, әү балам, әтине әйтәм, МВД начальнигы әгәр теләсә, гаепле кешене коткара аламы? Нинди гаеп балам, ни сөйлисең син? Теләсә дим булдыра аламы? Сүзнең мәгънәсенә төшенә алмаган Анна апа инде кистереп җавап бирде. Әйе, әгәр дә теләсә, нишләп булдыра алмасын? Закон аның үз кулында бит. Мәлих амин тоткандай куш куллап күзләрен, битләрен сыйпап куйды һәм тирән итеп сулыш алды. Нәрсәнедер аңларга тырышкан Анна апа төпченмәсә, бәлки тынычлана да язар иде дә. Нишлисең? Хатын-кыз вакланырга ярата. Ник алай сорыйсың, улым? Юкла, булай гына. Минем бер дус малайны кулга алганнар да, шуңа ярдәм итмәсме дигән идем. Алайса булмас. Теләсә кемгә ярдәм итмәсә тиең. Бик тә кыры кеше, кыйып куйган коммунист, намус кылы диләрме? Шундый кеше синең әтиең. Законнан тайпыла торган түгел. Бөтен район белә моны. Их, дип кенә куйды Мәлих, үз уеннан аерыла алмыйча. Һәм башында туган уен ичендә калдырды. Әмнә мине, үзенең улын якларга алынган түгелме соң? Мин бит, ни дисәң дә, теләсә кем түгел аның өчен. Шундый бәхетле уй аша күңеленә сабырлык иңде. Иртәгә җиназа. Чыгыш әзерлисе бар. Факультет бюросының группа комсоргына тапшырган йомышы үтәлмәскә мөмкин түгел. Андый хәл була алмый. Бәхетле фикергә өлгәшкән бала караваттан тиз генә кубып, юыну бүлмәсенә юл тотты. Юынгач, ашыкмыйча гына сөртенгәч, Анна апа иңенә кулын салды. Мам Анна, әйдә бакчага чыгык әле. Анда эш калгандыр бит. Рәхәтләнеп көлеп җибәрмичә нишләсен Анна апа? Билгеле инде, сүз шул гына, калмыйча теге. Бакчада эшнең гомергә дә битәсе юк инде аның. Бездән дә калыр әле. Әйдә алайса, әйдә сабыем. Бергәләп бераз эшлик тә, аннары үзең генә казырсың. Минем аш әзерлисем булыр. Әйдә.
җәһәт кузгалып бакчага чыктылар. Анна апа әйткәнчә, бераз эшләгәч һәм аннары ашап эчкәч, кичкә хәтле шунда булдылар. Мәгәр күңелендә үз урынына утырды дигәндә дә, Мәлих ара-тирә капка ягына күз ташламыйча булдыра алмады. Күзгә кеше кара чалынмады. Көн тыныч узды. Кичтә. Тыныч йокы маманны. Тыныч йокы балам, матур төшләр күр. Урынга иртәрәк ятып, иртәгә әйтәчәк сүзләрен ачыкларга, ятларга тырышты. Әллә язып ук барыйммы дип уйлаган иде дә, бу фикердән кире кайтты. Әйтәсе сүзләр бар, күп икән. Исән чакта телдән әйтелми торган якынлык хисләрен хәзер әйтергә мөмкин. Ник шулай икән? Иң матур сүзләрен әйтергә уяла кеше. Начарларыннан алай ук уялмый, югыйсә киресенчә булырга тиештер ләбаса. Нәрсәдер дөрес түгел, нәрсәләрдер дөрес кырылмаган бу тормышта. Әйе, соң булса да, уң булсын, үкенечле булса да, иртәгә Мәлих йөрәгендә кайнаган иң кадерле сүзләрен җиткерәчәк дусты Гайсага. Гәрчә соңгарак калып булса да. Шундый изге ниятләр белән йокыга талды, шундый изге хисләр белән уянып, шундый теләкләр белән институтка юл тотты. Мәйтне китермәгәннәр иде әле. Бюрога күтәрелде Мәлих. Секретарь белән кул биреп, әбүтәннәр белән баш кагып кына исәнләште. Сүз әзердер дип, шунда ук эшкә күчте секретарь. Шулайдыр, ничек килеп чыгар? Әйбәт булыр, ярый. Менә бит нинди фаҗига. Кем уйлаган, дуслар, бер-берсенә кул күтәрер дип. Шаярудан гына башланган нәрсә. Артыгын ышкындырганын абайлаганга күрә, Мәлих тотлыкты, тәне эсселе суыклы булып шымырдады. Шул уеннан килеп чыккан бәхетсезлектер дип уйлыйм. Ничек инде чынлап булсын? Сез әйткәнчә бик тә якын дус иделәр бит. Әйе шул, икесе дә кызганыч, киткәне дә, калганы да. Бюро агзаларыннан булган бер кыз кулына кызыл тасмалар тотып кирде. Почетлы каравылга басканнар беләгенә бәйләр өчен. Һәм шул вакыт телефон чыгы. Трубканы алган секретарь ниндидер сүз ишеткәч җәһәт торып басты. Астан шылтыраталар, китергәннәр мәетне. Мәет. Нинди ямсыз, шәфкатьсез сүз. Шул кадәр килешми, ятышмый ул 2 көн элек кенә җир шаулатып йөргән яшь кеше исеменә. Бүлмәдәгеләрнең сискәнеп куюы һич гаҗәп түгел. Битләре агарынып куйды кешеләрнең, кайгы берләштерә кешеләрне. Аска төшү белән Мәлихкә яңа йомыш куштылар. Җитәкче иптәшләрне чакырып килергә. Мәет куелган залның читендәрәк, почмак артында кичкенәрәк бүлмә. Каравылга басачак кешеләр шунда җыела. Ректорны анда бюро секретаре үзе, а проректорны һәм башкаларны Мәлих алып килде. Кызлар тиешле кешеләргә тасма бәйли тордылар. Секретарь мәрхүмнең баш очына килеп, берничә секунд кына тынлык урнашканны көткәннән соң, җиназаны башлап та җибәрде. Барыбызга да авыр кайгы килде. Алдынгы студентыбыз, үрнәк дустыбыз, танылган музыкант, иң мөһиме, чын мәгънәсендәге намуслы иптәшебезне югалттык. Бу хәл белән аңыбызның килешәсе килми, һәм һич кайчан килешмәс тә. Ләкин чын барлык аяусыз. Бүген без якын арада соңгы имтиханнарын тапшырып, зур тормыш юлына чыгасы, яшь кешене соңгы юлга затырга мәҗбүрбез. Шуның өчен җыелдык. Мәтәм митингсын ачык дип белдерергә рөхсәт итегез. Беренче сүз институтыбыз ректоры Камил Шарипович Шариповка. Ректорның бюро секретаре сүзләренә туташкан кыска чыгышыннан соң сүз кафедра мөдиренә бирелде. Аннары нинди тиз арада. Хушлашу өчен сүз бирелә Гайса Хафизовның якын дусларыннан берсе, группа комсоргы Миша Михайловка. Мәлихнең чырайдан чыккан, каушаган, буйыккан кыяфәте кайгы зурлыгының бәхәссез галәмәте икәнлеге һәркемгә аңлаешлы һәм табигый тоелгандыр. Чыгышын кабат-кабат уйлаган булса да, хәзер вакыты җиткәч, әйтерсең барлык фикерләрне кинәт җил очырды. Берничә секунд тел тирбәтә алмыйча интекте Мәлих. Ләкин җиназа халкы Миша Михайловның кем икәнен, көчле характерлы булуын яхшы белгәнгә күрә ашыктырмады, сабыр гына көтте. Һәм ялгышмады. Үзенә ягымлы, ышану тулы күзләр карап торганын абайлагач, фикерләр яңадан җыйналды. Сүзләр үзләреннән үзләре дигәндәй тизелеп китте. Кайтарып була алмаслык авыр югалту, яши генә башлаган, киләчәк уңышлары, матур эшләре хәзердән үк күренеп торган дусны югалту айруча ачы икән. Тагын зур аяныш шунда, ул дошман кулыннан түгел, дус кулыннан китте. Без Гайса Хафизовны үзебезнең арада шаяртып Иисус дип йөртә идек. Ул шуннан да
Иисус Христоска охшаш булып чыкты. Аның үз иудысы табылды. Дөнья яратылганнан бирле корбан булуларга шик куелмаган. Хәзер дә дәвам итә. Кеше табигате үзгәрмичә кала. Ачы авырлык шуны мәҗбүри аңлауга бәйле. Аяныч, әйе, бик тә аяныч. Берни эшләп тә булмый, бер сүз әйтеп булмый. Шул гына сүз, соңгы сүз. Якын иптәш, кадерле дус, хуш. Авыр туфрагың җиңел булсын. Секретарь җиназаны ябык дип белдерүгә музыка, шигәләргә туп-туры бәрелгән кара җил, кай арададыр табут урыннан кубып каядыр шуа ераклаша башлады. Мәлих селкенә кузгала алмый, каткан да калган. Чыгышлы секретарь килеп аркасыннан какмаса, бәлки бер үзе үк калган булыр иде. Ярый әле килде иптәш секретарь. Килү генә түгел, хәтта күңелне дә тынычландыра язды. Шәп сөйләдең, Миша, молодец. Аның кызу адымнарны өлгерә алмаса да, үз киенәгенә булса да, Мәлих урамга чыгып, саубуллашучылар төркеменә кушылды. Монда инде ул әйтерсең, ышанычлы яклаучылар арасында. Аңа бернинди шикле караш ташлаучы юк. Мөгаен инде булмас та. Әйе, әти кеше ниһаять үзенең улы барлыгын исенә төшерде дияргә кирәк. Улы барлыкны исенә төшерү өчен җинаять ясарга кирәк булган димәк. Бүтәнчә мөмкин түгел иде бит. Моның өчен Костяга рәхмәт әйтергә туры килмәс микән? Мәлих игә ярыйсы ук тыныч күңел белән кайтты. Анна апага Гайса белән ничегрәк хушлашканны, кыска җөмләләр һәм кайбер ымлыклар белән хәбәр иткәч, кичке чәйгә утырдылар. Ләкин шунда, шул вакытта нәрсә? Ник сикереп торды Мәлих? Әйе, үзе дә сизмәсән сикереп торган Мәлих тупас рәвештә кемнәрнеңдер ишек кагуын ишетте һәм колак яргыч ямьсез тавыш яңгырады. Именем закона. Анна апада баскан төштә катып калды. Аңына килә язгач, урамга чыгып, улы артыннан ярмәкче иде, ләкин инде анда беркем дә юк. Автомашина кай арада юкка да чыккан. Уңга сугылды Анна апа, сулга бәрелде, киң урам тарайды. Игә керсә, ий кысан, ятса, йокы качкан. Үзе дә һәм мөгаен йөрәге дә туктар дәрәҗәгә килеп биреште. Йоклар-йокламас, ыер-ыймас, аңламас хәлдә почтага йөгерде. Ашыгарак төшелгән икән, шактый изак көтәргә туры килде. Шактый изак көткәннән соң гына ачылды почта. Кирде Анна апа почтага. Телеграмма бланкысы алды һәм кәкре-бөкре гарип хәрефләр белән чуарланган кагазны оператор кызга тапшырды. Анда шундый сүзләр язылган иде. Михайловой Марве Артемовне с Мишей случилась беда. Срочно приезжай. Анна. Әхсән Баянов. Урланган ай. 3-нче бүлек. Лайыклы ялга чыгарга мөмкин булганнан соң 2 ел вакыт узса да 57 яшьлек Марва Артемовна мәктәптә директорлык вазифаларын быел гына үз шәкертләренең берсенә тапшырган иде. 6-7 классларда исә әлдә рус теле һәм әдәбияты укыта. Гомер буе җәмәгать эшләре алып барганлыктан һәм аның тормышын көненә 2 сәгать дәрес бирү генә тутыра алмаганлыктан төрле оешмалар һәм предприятиеләрдә лекциялар укый, мәктәпкәчә яшьтәге балалар йортлары һәм бакчаларына шефлык итә. Төрле җыелышларга, пленумнарга катнаша. Бүген исә бөтен дөньяда тынычлык саклау фондына дип җыйган 18 мең сум акчасын илтеп тапшырырга дип күңел беркеткән иде. Монысы да беренче тапкыр гына эшләнгән эш түгел. Күптән түгел генә шушы фондка 1500 сумлык займ облигациялары биргән иде. Укытучы, тәрбияче икәнсең, балаларның киләчәген, илнең киләчәген кайгырту синең иң изге һәм иң беренче вазифаң бит. Гомер буе ул шушы мәсьәләгенә тугры булып калды. Заманы кушканча, вөҗданы кушканча яшәде. Иманны хилафлык китермәде. Ләкин шушы иң изге бурычны үтәүдә тоткарлык килеп чыгар дигән уй аның башына бер генә мәртәбә кирип чыкса икән лә. Әйе, үзенең намус эшен бу юлы теләгән вакытында үти алмавына бик тә көенде апабыз. Бу акчалар чынлап та сугыш куркынычын киметергә ярдәм итә дип белә иде ул. Аларның яңадан-яңа бомбалар, танклар һәм башка кораллар ясауга тотылуын, бигрәк тә югары урыннарда утыручыларга сөяркәләре белән чит илләрдә типтергән һәм типтерәчәк бәндәләргә ярдәм итү икәнлеген
ул белә идеме соң? Мәктәпнең барча бүлмәләрен бер итеп кыңгырау шылтырагач, һәм сөекле укучылары белән иртәгә чаклы саубуллашкач, уңышлы дәрес һәм алда торган күңелле гамәлдән канәгатьлек тойган Марфа Артемовна класс журналын күкрәгенә кыскан һәм тыйнак кына елмайган хәлдә салмак адымнар белән укытучылар бүлмәсенә таба атлый иде. Аның белән бүген күрешеп өлгермәгән кызлар, малайлар гадәттәгечә сәлам биреп, исәнләшеп уздылар. Марфа Артемовна аларның якты чырайларына үзләре төсле үк яктылык сирпеп, ихтирам белән җавап бирә барды. Шулай матур гына атлый биргәндә, үзе тәрбияләгән шәкертләрнең берсе, яшь укытучы кыз, канатлы кыштай җилпенеп аңа каршы яктан атлый иде. Марфа Артемовна, анда сезгә телеграмма дип, килгән тизлеге белән узып та китте ул. Нинди телеграмма дип сорарга ачылган авыз кире ябылырга мәҗбүр. Башка килгән шул сорау, әлбәттә, аның адымнарын тизләтте. Кайдан, кемнән? Мондый нәрсәнең күптән, бик күптән булганы юк бит инде. Бүтән шәһәрдәндер, Мәскәүдән булуы ихтимал. Укытучыларның бөтен союз киңәшмәсе кебек нәрсәгә чакырулары мөмкин. Республика мәктәпләрендә рус теле һәм әдәбияты укыту алдынгысы сыйфатында ил күләм әһәмиятле киңәшмәгә катнашырга, икенче юлы Ленин ордены алырга аңа Мәскәүнең үзенә барырга туры килгән иде. Шундыйрак нәрсә микән? Хәзер инде орден югын юктыр. Булса, исәп кәгазьләре тутырткан булырлар иде. Әмма киңәшмә дигәне дөреслеккә туры килә. Монысы бик тә ихтимал. Шундыйрак хәбәр өмет иткән Марфа Артемовна журналны шкафка урнаштырганчы ук өстәл уртасында яткан телеграмманы җәһәт кенә үрелеп алды. Ачты, укыды һәм үз күзләренә үзе ышана алмады. Янында торган икенче бер укытучыдан укытып карады. Анысы исә һич тайшынмыйча Анна апа телеграммасын тантаналы рәвештә диярлек бөтен бүлмәгә яңгыратты. С Мишей случилась беда, срочно приезжай. Кем соң ул Миша? Улым, бердән-бер улым. Сезнең улыгыз бармыни? Тиле сорауга иреннең кысып куюдан башка җавап бирү артык икәнне аңлатып торсынмы? Юк. Марфа Артемовна телеграмманы күкрәгенә кыскан килеш директор бүлмәсенә ашыкты. Ләкин анысы да хәерсез, баягы мәгънәсез сорауны кабатламаса ни булган? Сезнең улыгыз бармыни? Нишлисең? Монысына аңлатма бирергә туры килде. Директор бүтән төпшенмичә генә китәргә рөхсәт иткәч, туп-туры өенә, аннары исә һич тоткарланмыйча аэропортка юл тотты. Алабугага билетлар бетмәгән икән, телеграмма күрсәтүнең кирәге чыкмады, Аллага шөкер. Бик үк матур эштәлекле телеграмма түгел бит. Теләсә кайда селкеп, уйнатып йөрерлекмени. Алабугада булмаганга күп вакыт узды икән. Сугыш вакытында әнисен җирләгәндә кайткан иде. Шуннан соң исәпләсәң исең китәрлек. Шуннан соң бер генә мәртәбәдә кайтылмаган лабаса. Анна апа Казанга үзе сирәк кенә килгәли. Малайдан азмы күпме хәбәр китерә, һәм әйтерсең шул җитә иде. Уйлап карасаң, хәзер инде ап-ачык аңлашыла. Алай гына җитмәгән шул, һич тә җитмәгән. Моның өчен кем гаепле? Марва үземе? Ләкин сәбәпләр кем әйткәндәй гафу ителә торган иде бит. Гаепле кеше әллә ире Денис Ивановичмы, әллә ул да түгелме? Түгел үк шикелле. Төп сәбәп бүтәндер кебек. Нинди сәбәп? Иң төп сәбәп шул, эш белән күмелү. Марфа Артемовна дигән укытучының, мәктәп директорының тавык чүпләп бетерә алмас мәшәкатьләре, иҗтимагый дигән бурычлар, йомышлар, ыгы-зыгылар. Бөтен гомерне шулар тутырган, шулар биләгән. Туган якны, туган йортны, хәтта бердән-бер баланы сагынырга, кайтып булса да күрергә вакыт җитмәгән. Малай үзе дә ичмаса, шушы көнгә чаклы бер генә мәртәбә дигән, бер генә мәртәбә туган әнисенең ишеген ачып карасын икәнлә. Әбит ана баласыннан йөз чиермәде. Киресенчә, янында тотарга, бер шәһәрдә, бер өйдә яшәргә тырышты. Малай, нишләде малай? Турысы шул, качты, туган әнисен ташлап качты. Иреннән Денис Ивановичтан аерылгач, күзем күрмәсен диебрәк ахырсы, Марва тиз арада Казанга күчте. Бөтен гаилә, Марва, аның әнисе, Денис, Анна һәм Мэлс бергә торалар иде. Марва киткәч, Денис бүтән квартирага күчкән иде. Марваның әнисе, Анна һәм Мэлс шәү калдылар. Марва улын Казанда ныгырак урнашкач кайтып алмакчы иде. Мәгәр моның өчен озак, бик тә озак җай чыкмады шул. Бүген кайтам, иртәгә кайтам, быел булмады, икенче елга әйбәт фатир булгач дип көтә торгач, 3-4 ел гомер узганда киткән. Сизмичә дә калынган лабаса. Сугыш башланган еллар, фаҗигаләр, шулар тоткарлады. Чыны шул, киметә дә һич нәрсә өстидә алмассың.
Сугышның 2нче елында 40ка 3 яшь тулмаган укытучы Марва Михайловнаны мәктәп директоры итеп куйдылар. Булачак коммунистка йомышларны алагаем йөкләү гадәти эш. Ә Марвага ихлас башкару сәбәпле ул йомышларны баштан ашканчы тиюләр иде. Зарланмады Марва. Игә бары тик берничә сәгать йоклар өчен генә кайта ала иде. Шундый көннәрнең берсендә әлеге кебегрәк телеграмма, әниең авыр хәлдә дигән хәбәр килеп төште. Һәм нәкъ әлеге шикелле ашыгыч рәвештә Марва юлга чыкты. Игә кайтып кергәндә әнисе шундый хәлдә иде. Ул кызын танымады. Кызының исемен бер тапкыр да атамады. Каядыр башка дөньяга караган күзләре шул кадәр битараф иде ки, хәтта Марва үзе дә әнисен читсенгәндәй тоеп куйды. Әйе, кызы аның шәчләреннән сыйпап, кабат-кабат сүз кушса да, эндәшә алмады ана. Тиз арада дөнья куячагы күз алдында. Берничә көн аның баш очында булу фарыз. Ләкин Марвага бер көнгә генә бирелгән шул рөхсәт. Сугыш вакыты, бурычлар катгый, законнар каты. Әйтелгән мөддәттә урыныңда бул. Малайын җитәкләгән Марва 2нче көнне үк пристаньга төшәргә мәҗбүр. Дебаркадерга узып чиратка басуга ук ни күрсен, таныш укытучылар, райондаш мәктәптән Смиловский һәм Маклашова дигән кешеләр, яннарында яу хәтле балалар, авылда уңыш юлда катнашканнан соң Казанга кайтып баралар икән. 1000 бала 3 баржыга 500 кеше тиялеп кайтырга тиеш. 2 укытучы эшкә бүленә алмый бит инде. Балалар белән 3нче баржыда кайтуны Марвадан үтенделәр. Әлбәттә, һич үгетсез риза Марва. Баржыга 500 баланы, ягъни 500дә 1 баланы, әйе, үз малае да бар бит әле аның, кертеп урнаштыргач, 4 яшьлек Мылсны кайнап торган күч арасына кертеп җибәрде дә, үзе таптар басмалар аркылы яңадан ярга чыгып китте. Балаларга паёк алырга. Кеше башына 500 граммнан исәпләнгән каравайлар туп-тулы бер арыш капчыгы булды. Күтәрерлек түгел. Өстерә Марва, һәм җан фарманга өстерәде Марва. Тирләп пешеп тә ерак китә алмады. Бәхетенә күрә атлы арба узып бара иде. Баржа турына чаклы шуңа салып килергә мөмкин булды. Ләкин яр аша тагын өстерисе, тагын өстерәп басмага җитте. Аннан соң нишләсен? Кеше көлсә көлә инде, бүтән әмәл юк. Басмага атланып, аяк салындырып утыр да, тагын өстерә капчыгыңны. Тирләп пешеп, ах-ух килеп, шуыша бир. 1, 2 метр, 3, 4, 5. Араның яртысы узылды. Ләкин 10 метрлы басманың нәкъ яртысына җиткәч, такта сыгылып селкенергә, шайкалырга кирешмәсә икән бит. Юк, селкенепме селкенә. Шайкалыпмы шайкала такта басма. Бер мәлне шайкалып та китте. Марва исә суга атылып төшмәс өчен мәчедән җәһәтрәк бөтерелеп, тактага күкрәге белән асылынган булып чыкты. Басма үзе дә мәче сырты төсле бөкрәйгән, тик өскә таба түгел, аска таба. Һәм шайкалуын, тирбәлүен белә. Капчык кулда суга төшәргә ашыга. Үзе белән Марваны тарта. Капчыкны өстерәү түгел, инде суга мәтәлмәскә, үзеңне сакларга. Үзеңне саклый алмасаң да балалар ризыгын ышкындырмаска тиешсең. Димәк, булай асылынып узак тора алмыйсың. Ары шуыш. Тагын. Шул ният белән бераз шуышмакчы иде. Басма баягыдан да яман шайкалып, инде Марва очты дигәндә, ниндидер бер аңлашылмас өлгерлек белән ышкынды дигән капчыгын тотып кала һәм тигезлекне кире кайтара алды. Корсагы белән басмага яткан һәм 2 кулы белән капчыкка чатырдап ябышкан хәлдә, үзе дә сизмәстән иләмсез рәвештә шарылдап җибәрде. Бетәм, ярдәм. Яр яли ишеттеләр. Басманың 2нче шында малайлар күзгә чалынды. Шуларның икесе тиз арада килеп тә җитте. 2 малай көлкеле кыяфәттә калган укытучыдан артык көлмичә, елмаешып кына апаларына басмага яңадан әдәмчә утырырга булыштылар. Капчыкны да кай арада эләктергәннәр, җай гына күтәреп баржага табы атлап та киттеләр. Ләкин капчыкны күздән ычкындыру куркыныч, сакларга кирәк капчыкны. Малайлар баржага кергәч үк ипиләрне бөтен хәлдә бүлешә башлаулары бар. Шуңа күрә тагын бер күз ачып йомган арада сузылып, Марва артык ераклашып өлгермәгән аякларының бер балагыннан эләктерде дә, малайның гаҗәпләнүенә карамастан торып басты. Һәм аннары малайның бишмәт чабуына ябышты. Курка янәсе. Ярдәмгә мохтаҗ апаны малай читкә тәрмичә, бер кулы белән капчыкны тотса да, икенчесе белән Марваны җитәкләп атлады. Акрын шулай баржыга тәки барып җиттеләр. Инде чак кына сулыш алырга мөмкин иде. Ләкин иркенләргә фырсат юк.
Біраз сулыш алгач та икмәкне бүлгәләргә, кискәләргә кереште Марва. Сыгылып сынарга торган тар басмадан узу чаклы ук димәсәк тә, монысы да нык кына четереклеш иде. Бу шөгыль ничәдер сәгать вакытны алды. Күтәрелеп караса, инде кояш байып килә икән. Офык кып-кызыл, су үстедә шул ук төстә. Шул төсне шәйләргә генә өлгерде Марва. Һәм хозурланудан үзен бик тиз мәхрүм итеп, барча балаларны бер юлы күздән кичерде. Куш канатын җәйгән чебиләр анасыдай бер урында әйләнеп чыккач, балаларга дүртәрләп рәткә тезелергә кушты. Тезелергә, куллары белән ярдәм итәргә тырышты. Барча эше балалар белән шыгрым тулы, кырмыска ясы шикелле. Син тизеп кара шуларны чиратка. Шулай да ничек итсә иттеләр, рәткә укыша бетмәсә дә, ерак киләчәктә үзгәртеп кору дип аталган шыр кибетләрендәге хәтлегенә булган чират рәвешле урнашып, сүз аңлашырлык мөмкинлек туды дияргә кирәк. Шуны чамалаган укытучы апа көр тавыш белән буйрык бирергә тиеш. Строй смирно. Мондый команданы еш ишеткән балалар гадәт буенчадыр күнде, үрә каттылар. Һәм шунда ук икенче команда яңгырады. Вольно, стоять на месте, тавышланмыйча. Берничә секундтан әдәмчә сүз. Строга чират белән бер кисәк икмәк аласыз да, тыныч кына үз урыныгызга барып утырасыз. Урын дигән әлбәттә юк, идәнгә утыру хакында гына бара сүз. Әйдә башладык. Син, син, беренче ал, менә шушы кисәкне. Әллә ризык үзе юашлана төшәргә мәҗбүр итте. Малайлар һәм кызлар бик үк итешми-төртешми генә тәртип белән диярлек ипи кисәкләрен ала тордылар. Һәр кайсының кулга эләккән икмәккә нык текәлү аркасында абынып, сөртенеп куюларыннан чамалаганда, тәртипнең бозылмавы, хәтта соңга таба тынлык урнашуы укытучы тәртип саклаганнан гына түгел, чынлап та икмәкнең иң якын хыялга охшаш кадерле икәнлеген тоюдан иде. Эш шулай килегенә барды һәм дәвам итте. Инде бер вакыт ипи иләшенеп бетә язды дигәндә, итте Марва. Инде менә күр, такта өстендә 3 кисәк ипи калган. Чиратта 4 малай. 4нчесе иң арттагысы Марваның үз улы. Йөрәге жу итте Марваның. Тәне әллә ничек калтырый ук башлап, бөтен гәүдәсе истеле суыклы булып, шымырдарга кереште. Нәрсә эшләргә? Ни әйтергә балага? Юк, берни эшли дә, берни әйтә дә алмады. Шулай булды. 3 малай үз чиратлары белән соңгы икмәк кисәкләрен алып, үз юллары белән тиз арада башкалар арасына чумса, үз улы калды ымсынып. Шулай булды, шулай. Үзенә димәстән бердән-бер улына, күз карасыдай күргән малайына өлеш чыгара алмады Марва. Башта шулай тиеш дип санады, шулай гадел була дип уйлады, ләкин ул бер нәрсәне уйлап җиткермәгән булып чыкты. Баланы ни дәрәҗәдә рәнҗетәчәген алдан күрә алмаган булып чыкты. Ана кеше. Менә хәзер күр инде, күр. Әле кайчан гына икмәк илеп торган такта әрҗә почмагына сөялеп, буйыгып, малайы басып тора. Йөрәк сулкылдавын басар өчендә, малайны тынычландыру нияте белән дә, ана кеше салмак кына килеп баласын кочаклыйсы иткән иде, тегесе кискен рәвештә читкә тайпылды. Ике кулын алга таба сузган Марва үзенә һәм малайына инде сүз белән ярдәм итмәкче бугай. Һәм ул ни сөйләгәнен үзе дә аңламастан, бер артлы сүзләр яудырырга кереште. И балам, балакаем, син дә килгән идеңмени? Чиратка баскан идеңмени? Ярый инде, гафу ит инде балам, ачуланма. Ярый, ач булмабыз. Анна апаң биргән күчтәнәш шушындый ук икмәк кисәге бар. Курыкма, без дә сыйланырбыз. Шулай дигәч, ул малайын янә кочакламакчы иде дә, мәгәр улы янә читкә тайпылды шул. Назга исе китмичә, кирпедәй чәнечкеле булып калды. Ярый, соңыннан йомышар кичерер әле дип өметләнергә генә хәзер, һәм көтәргә. Малайның тынычланганын һәм тагын шундый ук мөһим нәрсә буксир килгәнен көтәргә, юл чыгарга. Ләкин гел син теләгәнчә генә булса икәнле. Бигрәк тә сугыш йончыткан туманлы елларда. Рәтләп урнаштык дигәндә көтелмәгән бәлә. Буксир юк. Килмәде буксир. Пристанга яңадан төшеп белешкәч тә сөенерлек хәбәр ишетелмәде. Якын сәгатьләрдә килмәячәк буксир. Сәгать дигәннәре тулы бер тәүлек. Әйтерсең, Марва Артемовна үзе гаепле. Күз күтәреп карый алмый балаларга. Юаткан булаларны, кызык әкиятләр, мәсьәләләр сөйләгән була. Һәм әйтерсең, юана сабыйлар шаярган, көлешкән була. Хәлнең шулай түзәрлек икәнен күргәч кенә, улы янына килә. Бер почмакта салкын идәндә малайын кочаклап утырмакчы иде, анысы барып чыкмады. Малай терсәкләрен тырпайтып, тагын читкә тайпылды.
Кірпі дә кірпі, Майлз та кірпі. Нишлисең бит? Артык бәйләнчек булырга ярамый. Бөтенләй торып ук китүе бар. Түзәргә генә кала. Һәм түзә ана кеше. Тынычланырга тырыша, ләкин кайда ул тынычлану? Чак кына хәрәкәтсез торгач та башына уйлар тула башлады. Кинәт үлем хәлендәге әнисе искә төшеп үзәкне өзде. Ни хәлдә икән? Исәнме әле? Уйыр-уймас зиһенгә сыйык кына йокы томан аша, еракта түгел бер өйдә хәрәкәтсез яткан әнисе күренә иде. Күз алдында пайда булып торган шул сурәтләрне тыныкландырып таң атты. Малайын җитәкләп, әллә тагын әнисе янына йөгереп кайтыргамы дигән уй белән кабат-кабат талпынса да, канатлары салынып кире чигенде Марва. Баржа тулы бала, аларны калдырып китү мөмкин түгел. Казанда шулай ук укучылар көтә, эш, директор. Бурыч тота бәндәне. Төш җитте, сәгать 12 чамасы. Кинәт Марваның йөрәге шәншеп куйды. Моңарча булганча түгел, чынлап шәншеде. Әллә шуннан, әллә бүтән нәрсәдән сискәнеп китте. Авыртуның сәбәпләрен ачыкламакчы булса, моңа вакыт җитми калды. Чөнки карашы яр буена текәлде дә, күзләрен тутырып, авыртканчы тырышлык куеп карап торды. Анда яр буендагы зиратка таба табут күтәргән 15 кешелек төркем атлый иде. Ул, аның әнисе, бүтән кем булсын? Йөрәккә кан сава, йөрәк сызлый. Йөрәк сызлавын басар өчен малайын кысып кочакламакчы була. Малай шәнечке шырпыларын тырпайткач, нишләргә белмичә чайкалып куя. Әнисенең күзән җыергандагы төсле чырае да тәэсир итми малайга. Әнисе кычагыннан кискен ышкынуы җитмәгәндәй, бүтән балалар арасына кереп үк югала. Бала, аңлыйсыңмы соң син әниең күңелен? Әнкәң күңелен никадәр кыерсытканыңны тоясыңмы? Ә Марва үзе аңлый идеме икән әнисенең нинди уйлар белән яшәгәнен? Менә хәзер нишли Марва? Дөрес эшлиме? Ана каршындагы бурыч белән ил каршындагы бурыч. Кайсын шуның өстенрәк күрергә кирәксең? Әлбәттә, зиратка аның әнисен алып баралар. Озатучылар кулында таш тақия, чәчәкләр күренә. Көзге айда да чәчәкләр тапканнар. Марваның әнисен ихтирам иткәннәр дигән сүз. Күршеләрдер. Әдинес килде микән? Ә менә кызы исән калган бердән-бер баласы анасын соңгы юлга озата алмады. Баржадагы балаларны ташлап китә алмады Марва. Гәрчә бер карасаң, мөмкинлек бар кебек тоелса да, чөнки бит барыбер тиз генә юлга чыга алмадылар. Буксир кич караңгы төшкәч кенә килеп җитте. Инде менә көтелгән юл. Баржа акыртынлап агымга ияреп алга шуыша китте. Минутлар, сәгатьләрне саныйсы гына калды. Алар исә билгеле инде, бик ашыкмадылар. Төн җитте. Марва күзәтә барганча караңгылык акыртын сыйыклана да башлады. Бер мәлне караса, таң атып килә икән. Күзләре фукка, күккә төбәлсә, анда самолет. Самолет әле алга уза, әле артка китеп тагын куып җитә. Шунда ук төшенде Марва. Баржаларны, эш баржадагы балаларны самолет саклап кайта икән. Менә бит ничек. Балаларны саклаучы Марва үзе генә түгел лабаса. Каян белгәннәр диген. Менә бит нинди кадерле ул балалар. Алар хакында Марва гына түгел, ил кайгырта, ил үзе. Әйдилгә куркыныч яный. Таңгы күк йөзе әйтерсең ут белән чолганган. Ләкин кызыллык кудрәте генә түгел икән. Идел яна, чынлап яна. Фашистлар суга ягулык салып ахырсы ут төрткәннәр. Мөгаен ут төрткәннәр. Югыйсә нишләп янсын ди су? Сап салкын көзге су. Янып торган су утрауларын читләтә, сәгать чамасы барылгандыр. Бу мәлдә Ирактан шартлау, чатырда авазлары да ишетелә иде. Бомба ташладылар бугай. Марва тоеп төшенеп торганча ят самолетларга безнең зенитчылар җавап кайтарды. Димәк, дошман самолетлары Казанга чаклы ук килеп җиткән булып чыга. Халык шумланмасын өчендер, бу хакта соңыннан да хәбәрләр имеш-мимешләрдән ары узмады. Янгын эченнән чыккач, озак үтмәстән самолетта күздән кичте. Балалар уянмады. Үзләренең нинди куркыныч астында йоклауларын алар сизмәделәр. Алар өчен Марва һәм тагын билгесез кешеләр җан аттылар, ут йоттылар. Марва көн яктырганчы тынычлана алмады. Ул һаман да каушый, бөтен гәүдәсе калтырый иде. Казан пристанына килеп тукталгач кына узды күңел бизгәге. Балаларны ярга чыгарып тизгәч тә, мәктәпләргә шалтыратып, машина чакырды Марва. Башка укытучылар да балаларны шулай машина белән узаттылар. Машинага сыймаганнары белән үзләре трамвайга утырдылар. Тирә-якта ут,
үлем шәүләсе уйнаганда, үзеңә тапшырылган йомышны син һич зарланусыз үтәргә тиеш. Ә Марва, күреп торасыз, үзенә кушылмаганны да намус белән үти белә. Һәм нинди югалтулар бәрабәренә. Өйгә кайтып кергәч тә, улын ялгыз гына калдырып кибеткә чапты. Ул кайтканда, шишенми-нитми яткан бала изелеп йоклый иде. 4 яшьлек бала 2 тәүлек буе гел аяк өстендә диярлек басып торсын әле. Нинди авыр юлда, көзге идел өстендә калтыраса да, ялау түгел, шыңшып та карамады сабый. Аның белән хәзердән үк горурланасы килә әнисенең. Ләкин шул горурланырлык малайны әдәмчә карарга, тәрбияләргә җай юк. Көн буена баланы өйдә ялгыз калдыра алмыйсың бит. Нишләмәк кирәк? Эшкә аны үзе белән алып йөри торган булды Марва. Дәрескә керешли, кемгәдер калдырып торырга туры килә. Тәрәзәсе, ягъни дәрессез сәгате булган нинди укытучы туры килсә, шул карап тора. Туры килмәсә, җайсызрак. Майлз түзем хылыклы булса да, тыныч ук түгел, киресенчә, артык хәрәкәтчән, хәтта шук дияргә кирәк. Үзе генә калдымы, коридор буйлата чабарга, сикерергә керешер. Бөтен җитдилеге белән барган дәрес вакытында класс ишеген ачар да көлә-көлә качар. Кайбер классларга шыпырт кына керер. Аның кергәнен укучылар күрсә дә, дәшмәскә, кызык итеп кенә күзәтергә мөмкин. Шулай шыпырт кына керер дә, Майлз арткы парталарның берсенә йылышыр. Менә сиңа кәмит, прям спектакль. Класс хихылдый, класс гөр килә. Хихылдый, гөрли торгач, укытучы игътибар итсә, күр дә тор, иптәш директорның үз малае. Балалар белән бергәләп көләргә генә булдыра ала укытучы. Һәм җитәкләп илтергә тиеш була. Укытучылар бу хәлне кызык итеп малайның шуклыгын мактап кына сөйләшәләр, зарланмыйлар. Әмма директор дивана түгел бит, аңлый, дөрес бәя бирә. Ләкин берни эшли алмый. Уку сәгатьләре узганны күз күгәртеп дигәндәй көтеп алганнан соң гына малайын җитәкләп өйгә кайта. Бүген шулай, иртәгә һәм ары табан шулай, җиңел түгел, түзәрлек. Әмма төрле киңәшмәләр, югары оешмалар бар шул. Әйе, аларны, җыелышларны, хуҗалык эшләре белән җан фарманга чабуларны кая куясың? Андый чакларда әйтергә кирәк шактый еш. Кая, кемгә калдырасың баланы? Тормыш түгел, Тамухның үзе бу дигән чаклары булмады түгел Марва Артемовнаның. Булды. Ләкин җирдәге Тамух мәңгелек түгел. Рәте табылды тагы. Бакчага урнаштыру өчен чиратка язылса да, чиратсыз урнаштыру хакында уйлыйсы да юк, дәври икенче. Кайчан җитә ул чират? Шул хакта уйлап ахырган көннәрнең берсендә Анна Ивановна килеп төште. Һәм мәсьәләне ул хәл итте. Һәм әйтергә кирәк, бик тә җиңел хәл итте. Иң беренче хәбәр Марваның әнисен җирләүләре хак. Икенчедән, Аннаның кулай ялан хәтле олы йортта ялгыз калуы борчылмаслык хәл түгел. 2-3 көн кунак булганнан соң Анна китәргә җыенды. Майлсыз тора алмавын, сагынуын, күзләрен сөртә-сөртә аңлатырга тырышты. Баланы үзе белән алып китәргә рөхсәт сорап ялварды. Ләкин бүгенге хәлдә Марваны үгетлисе бармыни? Үз хәле хәл бит аның. Моны Анна бик белеп сөйләшә. Ялваруның бушка китмәсен белеп ялвара, артык үзгәләнмичә генә. Ләкин Марва да сүзен үзеп кенә әйтә алмый. Соңгы сүзне баланың үзенә калдыра. Кичке чәй вакытында баласын бик әйбәт итеп яратып сыйлаганнан соң, әни кеше аның янына терәлеп үк утырды да, сүзен зурларча җитди итеп, туп-туры итеп әйтте. Улым, син ничек уйлыйсың? Анна апаң сине бик сагынган, синсез тора алмыйм ди. Син инде зур бит, уйлап кара әле, әйт әле. Сиңа менә шушы өйдә яшәү әйбәтме? Әллә Алабугадагы иске өебездәме? Мин үз өебездә торам. Монысы да үз өең, тегесе дә. Кайсында әйбәтрәк? Еракта, бар артында. Аңлашылды. Үзенә кирәген интекмичә сайлады малай. Сөенеченнән Анна Ивановна кочаклап алгач, хәтта читкә тайпылырга уйламады да. И балам, балакаем, алайса иртәгә икәү бергә китәбез. Шулай дип Анна малайны аркасыннан шапылдатып сөйде. Китәбезме? Китәбез. Әнисенең чырае шактый күләгәләнеп, тагын да җитдиләнә төшсә, Анна битенә исә кояш кунды. Шул хәтле шатланды, сөенеченә түзә алмыйча баланы күтәреп күккә чиде, кычкырып көлде. Әй улым да инде, әй акыллы да инде, әй зур үскән да инде дип куанды. Туган ана кич буе ташсың шикелле мәгърур кыяфәттә кала бирде. Иртәгесен пристаньга төшеп, соңгы пароходларның берсенә үз кулы белән утыртып җибәрде улын. Дөнья буш калды, җан бушлыкка әйләнде. Аны бары тик көндәлек мәшәкатьләр, бетәсе килмәгән җәфа борчулар гына тутыра алачак иде.
Берничә атнадан соң Марваны мәгариф бүлегенә чакырдылар. Анда яңа йомыш йөкләячәкләр. Юдино станциясеннән чак кына арырак, Займище авылыннан уң якта, урман буенда пионерлар җәйләве бар икән. Анда Казанның мәктәпкәчә яшьтәге балалары ял итә. Немец Мәскәү капкасы төбендә. Кан куелы аяусыз сугыш, яралыларга Мәскәүдә урын җитмәле түгел. Аларны Казанга җибәрәләр. Бер өлешен әлеге җәйләүгә урнаштырырга кирәк. Моның өчен үзебезнең балаларны кире Казанга алып кайтырга туры килә. Рану мөдире шулай ук хатын-кыз, фамилиясе Куницина иде бугай. Кыяфәтенә кырычныклыгы биреп, ике канатын өстәлгә җәеп салды бу. Сез коммунистка, баш тартырга хакыгыз юк. Әйтерсең, Марва каршы килергә җыена. Кемнең кем икәнен белмичә сөйләшә иптәшмедер. Кайчан дип кенә сорый ул. Иртәгә иртүк, нинди поезд белән? Теләсә кайсы? Кайсын туктата алырсыз, шунысы белән. Аңлашылды. Мөдирнең кискен кыяфәтенә һәм сүзләренә игътибар итмәстән, Марва торып та басты. Мөмкин булганны эшләрбез, һәм мөмкин булмаганны. Әйе, һәм мөмкин булмаганны. Саубуллашырга тиеш таптымы, юкмы? Анысын ул хәтердә калдыра алмады. Таң белән торып, юлга чыкты. Станциягә барып җитү кыен булмады. Йөк йөртүче поезд туктармы, юкмы дип бераз борчылырга туры килсә дә, Ходай кушып, җайлы гына килеп тукталды поезд. Аннан соң 3-4 чакрым җәяү атлады. Тимер юл буеннан ерак түгел генә урман арасында җәйләү. Аны табу һәм тану җиңел булып чыкты. Яралы солдатларны носилка белән ташу башланган да икән. Шулар артыннан ярып, Марва җәйләүгә барып керде. Утар тулы кеше, солдатлар җирдә ята, ноябрь салкынында. Бәхеткә дип әйтикме, ул елны көз озынрак килгәнгә, бу көндә ямьсез үк түгел, тыныч иде. Җир бит инде. Әдәм баласы барыбер кеше. Салкын аларга, сызлана солдат, ыңгыраша. Атавышсыз ятканнары, алары Алла сакласын. Солдатларны носилка белән ташый торган сестралар хәлдән тайган иде. Марва аларга ярдәмгә ашыкты. Ник килгәнен оныта язып, ким дигәндә 1 сәгать буе яралыларны ташышты. Җирдә 2-3 кеше генә калгач, үз йомышы хәтеренә килде. Балалар йортлардан чыккан, күп булса 200-300 метр ераклыкта урман эчендә йөгерешеп йөриләр. Марва шунда юнәлде. Тәрбияче 2 яшь кенә кыз бала, студент кызлар булып чыкты. Марваның ярдәмгә килгәнен белгәч, чырайлары яктырды. Кызлар тиз арада балалар уртасына басып игълан яңгыратты. Безне алырга әнә махсус вәкил килгән. Хәзер аны тыңлыйк. Шаулашмый торыгыз. Казанга чаклы 30 чакрым юл. Бу араны узу сабыйлар өчен мөмкин булмаган хәл. Шуңа күрә поезд белән кайтырга тырышу сәбәбен искә төшерү мәҗбүри түгел дип, Марва юлның җайлы булмаячагын искәртергә һәм тәртипнең нык булырга тиешлеген генә аңлатырга тиеш тапты. Үзе белән таныштырганнан соң шулай диде. Хәзер без балалар бөтенбез бергәләп, рәт-рәт тизелешеп, тәпи-тәпи тимер юл буена барабыз. Тимер юлның куркынычлы икәне сезгә билгеледер. Әйе, бик куркыныч. Поезд тиз генә туктала алмый, шуңа күрә бик тә сак булыгыз. Гел безнең янда гына торыгыз, ерак китмәгез. Хәзер тизелешегез. Марва Артемовна сөйләп бетерүгә студент кыз команда стройся дип буйрык бирде. Мыйкылт атлап тизелешкән булдылар. Безнең арттан шагым марш. Киттеләр төшеп юл буена. Үзләренчә шаугыр килгән көннәре, шаярган килгән булалар. Сүзләре колакка керсә дә, хәтердә кала торган түгел. Сугыш бармаларга юкмы? Әти-әниләре интегәме, интекмиме? Алар өчен барыбер кебек. Алар гүяки зурлардан бәхетлерәк. Монысы әлбәттә тышкы яктан гына шулай. Сабыйлар хәзер җылы өйләрдә, әткәнкәләре канат астында рәхәт чигәргә тиеш лабасы. Алар көзге көндә ташлы тимер юл буенда, салкында сикергәләргә тиеш. Тимер юл буена озак киленмәде. Ара бик якын бит. Килеп җиткәч тә Марва 2 студент кызга балалардан 1 минутка да читкә китмәскә кушып, юлның нәкъ үзәгенә, бая гына куркыныч дип балаларга кисәткән төшкә таба атлады. Юлның нәкъ үзәгенә кирип, шпалларга баса-баса, арлы-бирле йөренергә киреште. Күпмедер вакыттан соң поезд гөрелтүсе ишетелде. Колаклар шөмрәйде. Поезд 200 метр арага җитәрәк Марва кул күтәрде. Тукталыгыз дигәнне аңлатып, 2 куллап ишарә ясарга киреште. Әнә поезд килә, кычкырта, ажгырып килә. Әкренәергә җыену галәмәте сизелми дә. Марва 2 арада.
poyez bilan aның arasında 100 metr, 50, 20, 10. Һәм Марва поезд астында калды дигәндә үзен үзе читкәрәк ыргыта алды. Студент кызлар да, балалар да ах иттеләр. Ай-яй! Вагоннар, тәгәрмәчләр ярты гына метр читтәрәк кытырып әйләнә, шуыша, шәфкать белмәс каты агым булып шуыша. Күбесе буш. 100, 200 бала түгел, 2000 кеше урнашырлык. Ләкин юк, тукталмый поезд. Туктала алмый. Расписаниесе кушмый, закон. Гүләпме гүли, юл бир, кит, саклан. Шалтырый, гүлди, кычкырта узып китте поезд. Колак тундыргыч шаушу, шәфкатьсез металл агышын, дөбердәү калтырануларның барысын үз тәнендә тыйган Марва поезд узып киткәч тә кагылган казыктай бер урында тора бирде. Студент кызларның берсе килеп, аны иңеннән кочаклап куйгач кына хушына килә язды. Мәгәр алай да урыннан тиз генә куба алмады. Торган җирендә басып калды. Симсире кыйлган кызны хәтта юатырга тиеш тапты. Берсе туктамаса икенчесе туктар. Менә күрерсез. Шул рәвешле 1, 2, 3 поезд узды, ә 4-нчесе тәки туктады. Нәрсә кирәк, җаныгыз икеме әллә? Нишләп акылдан язасыз дип акырган машинистка Марва шундый ук тупаслык белән җавап кайтарды. Күрмисезме әллә, әнә бит сабыйлар, салкын яланда кунсыннармыни? Казанга чаклыгына утыртуыгызны сорыйбыз. Үзегезнең дә бардыр бит балаларыгыз. Машинистның фәлсәфи бәхәскә вакыты да, теләге дә юк иде әлбәттә. Тупаслыгын һич киметмичә акырды. Утырыгыз, тиз, бик тиз. Тизлек дигәндә тырышырга була. Һәркем ашыга, көзге җилдән суыктан ышык эзли адәм баласы. Бу юлы баржаларга түгел, такта вагоннарга тиялделәр. 200 бала бер вагонга сыйды. Күп булса ярты сәгать эчендә Казан тукталды поезд. Һәм балалар шабыр-шыбыр кыйлырга кирештеләр. Тиз, мөмкин кадәр тиз. Тиз кыйлдылар. Барысы да төшеп бетте. Балаларны колонналарга тизә башлаганнар иде инде. Санап 15 кешелек төркемгә аергач кына хикмәт, сан тулмый, җитми бер бала. Марва тагын кинәт ут төсле кабынып вагон ишегенә ташлана. Әй, кем анда, кем вагонда? Чык тизрәк, чык, китә бит поезд. Поезд чынлап та кузгала. Тәгәрмәчләр алга таба әйләнә. Аларны кирегә буру мөмкин түгел. Тәгәрмәчләр ярты минут чамасы әйләнгәч тә вагон ишеге төбендә бер малай пайда булды. Йоклап калган бичара. Сикер, тиз сикер дим. Курыкма балам, балакаем. Минем өскә сикер, тиз. Марва аңында ничектер аның үз малайы. Шулай нишләргә белмичә адашып китеп барадыр төсле тоела иде. Сикер дим, улым. Әллә шушы сүз тәэсиреннән батырлык җыеп сикерде бала. Әмма Марва поезд артыннан иярә барышлый, җайсыз урынга туры килгәнен, артта гына кайнар су тулы чапчакка терәлә язып торуын, кайнар суга егылып, харап булу ихтималын аркасы белән шәйләп ахыры, күз ачып йомган арада алга ыргылды. Һәм малай белән бергә каядыр мәтәлде. Шунда да уй иярмәс тизлек белән үз кычагындагы малайны кырыйгарак, тәгәрмәчләрдән дә, кайнар су тулы чапчактан да читкәрәк һәм алгарак этәргә тырышып талпынды. Аңын җуйган дәрәҗәдә дә шул ният белән азапланган булып чыкты. Хушына килгәч тиз төшенде. Кайнар судан читләшәм дип алгарак ыргылганда, ул вагоннан әллә ни ерак тайпыла алмаган икән. Вагонның тимер баскычы аның бутына шул кадәр каты бәрелгән, ул кайнар су артына арыш капчыгы сыман дөпелдәп ауган. Инде күз ачып караса, малай аякка баскан, малай аның тирәсендә макмай баласы сыман шыңшып бөтерелә. Кулларыннан тарта, аркасыннан кычаклый, торырга куша. Тәгәрмәчләр тизлеге белән килгән беренче уй, исән бит малай, исән. Әйе, күрәнә. Ул инде коткаручысына үзе ярдәм итә. Апасының кулларыннан тарта. Шундый ихлас куллар тарткан вакытта тәнендә җаны булган кеше нишләп торып басмасын ди. Әйе, торды Марва апасы. Ләкин, уң аякның басасы килми, авырта. Шулай да егылмаска көч җитте. Булай булгач, түзәргә кала. Тишләрен кысып, күзләрен йомып булса да түзә Марва. Сул кулыннан малай җитәкләгәнгә күрә, ярдәмнән файда табарга, авыртыны җиңәргә тырышып, ыңгырашып булса да кузгала. Тыйтак атлап, үзләрен көткән балалар төркеменә барып кушыла. Инде барлык балаларның да исән икәнлеге ачыкланды. Аларны тагын бер кат барлагач кына Марва аксак-туксак атлап, вокзалда кизү торучы янына кирип, Ранога һәм тиешле мәктәпләргә шалтыратты. 2 сәгатьтән бер машина килде.
Берничә рейс ясап, балаларны таратып бетерә яздылар. Соңыннан көтә-көтеп тә машина кабат килмәгәч, калган 10-15 баланы трамвай белән узаттылар. Инде эш бетте дигәндә караса, бая поезддан сикергән малай әле дә Марва янында икән. Син китмәдеңмени? Әһә, игез кай төштә? Камил урамында. Камил, андый урам бармыни? Бар апа, безнең урам. Комлев урамы түгелме? Әйе, Комлев. Ярый әле юллары туры килде. Трамвай белән көчкә илтеп җиткерде баланы Марва. Әбисе белән генә тора икән. Әтисе сугышта үлгән, әнисе тынычта вафат. Ятим бала. Атасыз нисез. Ә Марваның үз баласы әтиле әниле килеш ятим. Ул да шушылай йончумы, буйыкмы икән? Йөрәк кысылып куя, бирешә йөрәк, күкрәкне кайнар кайгы тутыра. Юк, була ярамый. Мылсны һәм Аннаны тизрәк Казанга кайтарырга кирәк. Ләкин бер бүлмәле коммуналкада 3 кеше яши алмый. Моның өчен яңа фатир сорау мәҗбүри. Ә бармысың квартира? Төзеләмени яңа йортлар? Сорауга җавап көтәргә туры килми. Комлев урамыннан Маяковскийга чаклы, төнге караңгыда аксый-аксый, ыңгыраша-ыңгыраша көчкә кайтып җитте Марва. Иртән торуына аягы гүбедәй шишкән иде. Башта аякны кузгата алмыйча ятты. Селкетеп карады, күтәрергә тырышты, ләкин күтәрелмәде. Коточкыч авырта, сөяк үзе сынмаган шикелле, бәлки чатнагандыр. Гәрчә анысы да сынудан хәерлерәк түгел. Бөтен көчен җыйнап, караватка аякларын салындырып утыра алды. Бүлмә диварларына таяна-таяна кухняга чыкты. Анда тыныч иде инде. Күршеләр иртәнгелекне ашап эшкә таралышкан. Ярый әле ничек интеккәнне күрүче юк дип уйлаган була Марва. Һәм үзенең акылсыз уйна елмайган да ите. Аяк сызлавы кымышауламаса, бәлки шынлап елмайыр иде. Ләкин аяк яна. Дивардан айрылсаң бигрәк тә, түзмәсәң кычкыр да җибәр өй яңгыратып. Түзәргә тырышты Марва. Тырышлык белән түзеп, зур кастрюльгә су салды, керосинкага куйды. Су кайнаганны сабыр гына көтте. Минутлар түгел, сәгатьләр узгандыр. Синең ашыкканыңны сиздеме? Шулай бит ул. Ут акрын яна. Су бирешмәскә, кайнамаска тырыша. Ә син көтүеңне бел. Ярый әле кешесе югалып кала торганнардан түгел. Су кайный башлагач та кастрюльне алып, биразын зур чәйнеккә агызды. Бәләкәй чәйнектә чәй пешерде. Бүлмәдә калган каты-каты ризык белән иртәнгелекне уздырды. Төшкелеккә бәрәңге пешерер. Ә хәзер исә бүлмәгә кастрюльне алып керергә кирәк. Тагын аксакла, тагын ыңгыраш, түз, шыда. Ә Марваны исә шыдамас, түзмәс диме? Кастрюльне ул барыбер алып керәчәк. Алып кирде дә, тастымал шылатып бутына япты. Артсыз урындыкка утырып икенчесенә аякларын куйды. Тастымал суынганчы утырды. Суынгач тагын җылы суга манатырды. Кастрюльдәге су суынгач керосинкага куйды, җылытты. Ярты көн шулай узды. Бер көн узды, 2, 3 көн, бер атна узды. Бер атна ятты Марва, бер ялгызы. Хәл белергә килүче булмады. Сәламәт чакта гына кирәк син кешегә. Сәламәтлегең югалса, кирәгең дә бетә икән дип уйлады Марва. Тик яңадан һәр кемнең башында җан саклау кайгысы, ил язмышы. Айрым кешеләргә игътибар итәргә вакыт та, көч тә җитми дип үзен юатырга тырышты. Фикерләве, гамәлләре кебек үк ихлас иде. Аксау бетмәсә дә, ыңгырашуны тиярлык хәлгә килгәч, мәктәпкә ашыкты. Урамда кешеләр алдында аксаклап йөрү җайсыз дигән уй башына инде килмәде. Бу заманны гариплек белән гаҗәпләндерәм диме? Ниндидер тән кимчелеге булмаган кешене очрату үзе кыенрак хәзер. Шундай тойгы кичергән Марва әкренләп үзенең зур максатына мәктәпкә тәки барып җитте. Гадәттәгечә укытучылар бүлмәсенә сугылмыйча үз кабинетына керде, утырды. Өстәлендә кичкенә кагаз ята. Тагын мәгариф бүлегенә чакыралар. Мөгаен яңа йомыш әзерләгәннәрдер. Бу юлы чак кына ялгышрак уйлаган иде. Укыту алдынгыларын һәм фронтка ярдәм итүдә актив катнашкан иптәшләрне җыйганнар. Бүлек мөдире нутык тотып, укытучыларның нинди эшләрдә катнашуын яңалык рәвешле хәбәр иткәннән соң, сүзен мисаллар белән ныгытты. Алдынгы укытучыларга, активистларга шәһәр советы бүләкләрен тапшырды. Бөтен кеше каршында башкаларга төрле грамоталар өләшкәч, Марвага айрым бүләк, сәгать бирде. Аны кулына ук кидерде. Исемен генә карасин, слава, ягъни дан. Данга, алкышларга, очрашу, кавышу шатлыкларына күмелгән якты тантанага 1945 ел бәйрәменә хәтле
күпме кара минут сәгатьләрне, көннәрне, айларны, елларны санады бу сәгать. Шатлыклар түгел, сагышлар, фаҗигаләр санады. Җиңү бәйрәменнән соң күбесенчә тыныч, җитди мәшәкатьләрне генә санар дисәк тә, ышаныч күпмедер дәрәҗәдә аклана килсә дә, тормыш барбер тиз генә җиңеләя алмады. Тиз килгән афәтләр тиз китәргә чамаламады. Беренче нәүбәттә фатир тарлыгы сыйфатында кала бирде. Туган улы белән Анна һаман аерым гомер итүгә дучар килеш. Шөгыльләр, бурычлар дигәндә, алар киресенчә артагына барды. Мәктәпкә матди фонд һәм акча бирделәр. Фатир дигәнеңне оныта төш тә яңа бина төзетә башла. Яңа мәктәп, иркенгә чыгар балаларны. Килер буын хакында, аларның якты, матур киләчәге хакында борчыл, кайгырт, эшлә, көрәш. Син каршы түгелдер бит шуңа. Мәктәп директоры Марва Артемовна Михайлова баш аягы белән төзелеш мәшәкатьләренә чумды. Аккан сулар күмелгән елларның берсендә авылдан 4 бала ияртеп, әнисенең сеңлесе килеп төште. Бер бүлмәле фатирда 2-3 ел газап чигү, байтак уйларга, мөмкин булмаган максатлар өчен төрле бусагалар таптарга мәҗбүр итте. Шактый гына акыл җыярга мәҗбүр итте шикелле. Ә бит шушы иде Аннага һәм сөекле улына урын тартылган иде. Шулай. Кытлык еллар дип тормады, миннән яманрак хәлләрдә яшәүчеләр бар бит әле дип намус сакларга калмады җай. Битенә чүпрәк капламаска, оялмаска тиешле кешеләр каршына кирип басарга тиеш тапты. Сорады, үтенде. Һәм җиңелде горурлык. Көн-төн дигәндә йөри торгач, 4 бүлмәле, дәвренә күрә ярыйсы гына әйбәт якты фатир эләкте. Аны икешәргә бүлгәч, матур гына яшәп китәргә мөмкин иде билгеле. Милс, юк, бу чакта инде Мелхка әверелгән улы Казан педагогия институтына кире алган булса, ана белән бала ниһаять кавышачаклар һәм калган гомерләрен бергә уздырачак иделәр дә. Ләкин юк шул. Тагын алар уйлаганча килеп чыкмады. Рус теленнән сочинениене икелегә язды Мелх. Рус теле укытучысы улы. Гаепне үзеннән күрмичә хәрәмләштеләр, алдадылар мине дип ачуланды, гарләнде, тузынды Мелх. Гарлыгыннан Казанга төкереп кире Алабугага кайтып китте. Алабуга институтына кабул ителү хакында Аннадан хат килгәч, шул хатта малайның әдәмчә исем алуын, ниһаять мәли хатлы нормаль кешегә әверелүен укып белгәч, бер сөенде Марва, бер киенде. Авыр сулыш алып, елмайган да итте, ахырып быегып йөрде. Исем алмаштыруның күлмәк алмаштыру түгеллеген, бәлки тирәнрәк кичерешләр белән бәйләнгәнлеген генә сизерлек зиһен бар бит инде укытучы, тәрбияче дигән кешедә. Нәрсә белән битәр? Хәерле битәрме бу үзгәреш дип озак уйланды ул. Бик озак. Менә инде шушы көннәргәчә кесәсендәге хәерсез телеграмманы инде ничәнче мәртәбәдер укып, кабат-кабат укып, Марва яңадан сумкасына салып куйды. Һәм шул вакыт аның самолетта баруы хәтеренә төште. Самолет бу талчык көннәрдән, гүяки сикәлтәле, чыкыр-чакырлы юллардан ниндидер упкын төпләренә дыңк-дыңк төшеп бәрелә дә, икенче төрле хатирәләр арасына барып керә. Узган көннәр куе томан эчендә, иңгер-миңгер эчендә, караңгы туннель уртасында сыман. Югарыда очкан самолет якты яз азагының 1000 өметле, миллион чәчәкле июнь киңлегенә түгел, әйтерсең, дөм кара тарлыкка алып бара иде. Анда югалган җаннарны, исән җаннарны, һәм шулар арасында Мәлих улын таба алырмы? Күрә, таный алырмы икән Марва? Таба алмас, тапса да таный алмастыр кебек. Исеме генә түгел, җисеме дә алмашынгандыр кебек. Самолетның Алабугага якынлашуы чамаланган бер вакытта юл сумкасына билет белән бергә салынган телеграмманы янә кулына алды Марва. 1000нче кабаттыр. Укып аңларга тырышты, аңлый алмады. 1000 кабат укыгач та төшенерлек сыман тоелмады. Бәлә, нинди бәлә? Бәлә генә булгач түзәрлек була түгелме соң? Бәлә генә булгач кеше үзе исән дигән сүз була лабаса. Ниндидер бәхетсезлеккә тарган дигән сүз. Бәхетсезлек килми торамыны кешегә? Аңа без күнеккән, бәхетсезлекләрне җиңеп чыга беләбез без, бөтен ил белән, әмма берәм-берәмгә килгәндә кыенрак шул. Самолет бүгенге көннәрдән хатирәләр караңгылыгына 45 минут эчендә алып кирде. 45 минут бер дәрес. Бер дәрес бер сорауны ачыкларга җитә алмады. Бүгенге көндә кем көтә Марваны? Барча өметләр җыелмасы булган Милсмы? Филитон героена тартым Мелхмы? Әллә нормаль бер гади кеше булган Мәлихме? Самолет кыйгач-кыйгачлап түбәнгә таба төшә башлады.
Кайчандыр бүтән гаиләләре белән ничәмә ел яшәгән йортны Марва көч хәл белән генә эзләп тапты. Һәм шундый ук авырлык белән таныды. Таныш та, түгел дә. Кыймадан иштәрәк булуы туры килә. Ләкин монда таш кыйма юк, тимер шелтәрле кыйма. Урамга элеккечә чуерташ түшәлгән. Ләкин юл читендәге яшел чирәмнәр, бакча кебек шаулап утырган тирәкләр, каеннар кая киткән. Агач булып агач кырган, таш булып таш кыйма ауган. Шулай булгач, әдәм баласы ничек исән йөрергә тиеш? Ихатага керергәме юкмы дип ятсынып торган арада, каршы як өйләрнең берсеннән карт кына бер апа чыкты. Ул әлбәттә таныш булырга тиеш. Марва аның каршысына бер адым атлауга, апа үзе дә барган юнәлешен үзгәртеп бу якка таба борылды. Марваны башта танығандай тойса да, таныш чалымнар таба алмады. Карчыкның сөйләнүе дә ят иде, ләкин ят булса да, ярдәм итәргә теләве белән үз кеше сыман тыелды. Кемне эзлисең? Анна Ивановнаны түгелме? Әйе, Анна Ивановнаны. Шулайдыр дигән идем дә, бик дөрес эшләгәнсең кайтып. Әйе, син Марва Артемовнадыр бит. Сез мине беләсезмени? Белмичә теге. Аны көннә 1000 тапкыр искә алгач үзеңне. Минем улымның әнисе укытучы Казанның үзендә үк тора дип мактанып туя алмый. Менә хәзер генә яман хәбәрне чит авыздан ишетәсе килмичә, Марва сүзне тиз генә читкә борды. Безнең үй шушы микән? Менә инде шушы булмыйча. Шушы бар, анисен ут йотып көтә. Шушы 2 көн эчендә бөтенләй биреште, кара кайгыга калды. Марва сүзне шунда туктатып, йортны күрсәткән өчен рәхмәт әйтте дә, кызу адымнар белән ихатага кирип китте. Ләкин нигә тиз генә керү насип түгел икән? Ишектә юзак иде. Озакмы түгелме көтүдән башка чара юк. Анна кайтканчы бакча тирәләрен әйләнеп йөрергә мөмкин, искә төшереп. Бармы монда элеккедән калган бер нәрсә? Инең үзеннән башка таныш бер нәрсә дә күренми. Бакчаны айырып торган хәзерге кыйма урынында элек келәтләр тизелеп тора иде. Бакчада зур-зур алмагачлар, шиядер, бүтән куаклардыр кабарып үсеп утырыр иде. Хәзер ничек икән? Бәләкәй капкадан узам дигәндә, Анна күзгә чалынды. Анна үзе дә тиз таныды Марваны. Икесе дә мөгаен телгә алыначак, авыр сүзләрне әз булса да соңгарак калдыру өчен баскан урыннарыннан кузгалырга ашыкмадылар. Икесендә бер уй, бер тойгы. Уф, түз йөрәк. Менә хәзер берничә минуттан соң ук әйтеләчәк бит хәерсез сүзләр. Элеккерәк вакыт булса, әллә кайдан ук Марва, кадерлем Марва дип йөгереп киләсе Анна, каршында кем торганны ап-ачык күргән килеш кузгалырга ашыкмады. Кулындагы чиләген җиргә озак һәм азапланып кына куйды. Авыр эш диярсең. Чиләкнең аумасына ышанмагандай ныклап утырткач кына, алай да курка-курка гына якынлашты. 10 метр араны 5 минут килгәндер. Бүтән вакыт булса, кычаклап аласы кеше бернинди сүз кушмыйча, уң кулы белән Марваның 2 беләген капшап куйды. Һәм шунда ук елап җибәрде. Марва үзе дә йөрәккә таш булып урнашкан сүзне учлап кыскандай тел тибрәтмәде. Хәерсез хәбәрнең нәрсә? Нинди икәнлеген икесенең дә төшенгәне сизелгәч кенә, Анна күзләрен яулык ише белән сөртә-сөртә, алай да томанлы рәвештә, менә шушындый хәл инде дип куйды. Тәгаен нинди хәл икәнлеге хакындагы сорауны Марва тагын ичендә калдырды. Игә кергәч, зал уртасына урындык китереп куйгач, һәм Марва утыргач та сүз башланганчы ишек төбенә барып, Анна шукынып алды. Элек мондый гадәте юк иде. Картая үзгәрә кеше. Тапкан битенә шәмнәрендә элек булар юк иде. Үзенең Марва өчен сәйер гамәлен башкаргач, Аннага ихтияр инде. Хәрәкәтләрен ныгып күрәсең, тәвәккәлләргә булды. Марва каршындагы икенче урындыкка утырып, кинаясыз һәм ымлыкларсыз гына хәлне аңлатырга кереште. Эш дус, исереклек белән сугышып киткәннәр дә арттырыбрак җибәргәннәр. Кайтып кергәндә канга баткан иде. Бер иптәшенә бигрәк тә катылаккан, мискенкәй, үлгән. Нишләргә мөмкин мондый хәлдә? Шул инде күз яше, сулкылдау, сызлану. Марва таш кыя, катты да калды. Нәкъ менә шушындый хәбәр көткән иде ул. Еллар буе шушындый хәбәр көтеп яшәде. Хәзер кайда ул? Кайда булсын инде, төрмәдә? Төрмәдә? КПЗ дигәннәрендә. Денис белән сөйләшмәдегезме? Барган идем дә буш түгел дип кертмәделәр. Инә баргач туры килмәде. Булмады шул, булмады. Карый алмадым шул, тәрбияли белмәдем. Уятын кая куярсың? Сез җибәрә торган акчалардай җилгә очты тырышлыкларым. Анна, синдә генә булса икән гаеп дигән фикерен сүзгә әйләндерә алмады Марва.
уе икенчегә күчкәнче, Анна пайпылдарга кереште. Җибәргән акчаларыгыз әҗәткә әйләнде инде булай булгач, ничек түләрмен? Түләп кенә бетерә торган түгел бит. Кыямәткә алып китәрмен микән ул әҗәтләрне? Хәзер инде менә теләсән эшләтегез. Идән куып чыгарыгыз да сатыгыз игезне. Мине дөнья буйлата азатыгыз. Мин шуңа гына лаектыр хәзер. Шул тиеш миңа. Анечка, тынычлан әле, ашыкма. Нинди иди ул? Нинди әҗәт? Улыбыз бит, шуны уйлашыйк. Нәрсә эшләргә, ничек ярдәм итәргә? Балакаем, әйе шул, тәрбияли белмәдем. Бәләкәйдә сиеп туймалы түгел иде, зурайгач үзгәрде. Соңгы 3-4 ел эчендә башын кая куярга белмәгәндәй ашкынды, ишеп кайта башлады. Әрләсәң, синең эш түгел. Миңа инде 18 тулганга, фәлән ел дип авызны каплый иде. Берни дә эшли алмадым инде. Харап кына иттем балабызны. Бу минутларда Мәлихныкыннан бигрәк әйтерсең, Аннаның хәле авыррак иде. Әллә улын кызганудан таш кыя ниһаять хәрәкәткә килде. Торып, Анна каршына килеп басты. Ул чаклы үзгәләнме, Аня? Бер рәте чыгар. Миңа хәзер Денис Ивановичны күрергә кирәк. Әйбәт булыр иде, бик әйбәт булыр иде. Ничек тә коткарырга кирәк бит баланы, югыйсә ансыз яшәүдән миңа ни мәгънә? Булды, тынычланыйк башта, Аннушка. Рәхмәт, михрибанлы булуыңа рәхмәт. Әйбәт җанлы икәнлегеңне белеп ияләшкәнмендер инде үзегезгә. Үз нәсел нәсәбемне онытып, шуңа күрә синең белән гомер иткәнмендер. Тынычландык, булды. Бу сүз буйрык сыманрак яңгыраганлыктан, Анна чынлап та пайпылдаудан шып тукталып, урыннан торды һәм кухняга кереп китте. Ул арада Марва Мәлих бүлмәсендәге әйберләрне күздән кичерәсе иткән иде. Керә-керүгә авыз ачты да калды. Нинди генә сүрәтләр, кыяфәтләр юк монда. Диварның мөмкин булган һәммә төшендә нинди генә кешеләр юк. Күбесе бил тиңентен ялангач, хатын-кызларның бөтенләй шәрәләре дә күп. Кеше тәнендә яшеренеп яткан нинди түбән инстинктлар булса, барысы күз алдында. Ул төсләр, буяулар. Әнә бер гыйбрәте кулына үз гыйбрәте хәтле микрофон тоткан да, өметсезлекнең ахыр чигенә җиткән рәвештә авызын киргән, кычкыра, бөтен дөньяны сасытып акыра. Сүрәт кенә хәлендә дә кулак пәрдәләрен йыртырлык тавыш белән бакыра. Сәхнәдә җырлаганын тыңласаң, колаклар тынудан, баш мие төнүдән читкә чабарлык зиһен чаткысы кала микән? Йөгәнсезлеккә, уятсызлыкка ишарә рәвешле итеп, тиешсез җиргә асылынган бил кайышы һәм аның чуклары билнең иң түбән төшендә. Төшәсе килгән чалбарны өскәрәк күтәрәсе, бәлки аскарак шудырасы килә төсле. Шәрә тәненең төсе, пычрак, кызыл, кан бузыклыгы, җан кабахәтлеге, фәхишлеге дә шул төстә тантана итә, төкрәсене китерә. Бу шакшыны башкалары алмаштыра. Фәхишә кызлар, фәхиш егетләр, зәңгәрләр, наркоманнар, барча гариплекләр кыяфәтләренә, чырайларына язылган. Кычкырып, акырып торалар, укыйсы да, тыңлыйсы да юк. Үзләре синең теләгеңнән тышта дөньяга игълан итәләр. Әйе, рәсемнәрдә генә килештә яралар кулакны. Үзләрен тормышта, чынлыкта тыңлап карасаң, ул чакта инде нинди кыяфәткә керәчәгеңне алдан әйтү һич тә мөмкин түгелдер. Нинди йырткыч җанварга әвереләчәгеңне Ходай да чамаларлык түгелдер. Тыңлыйсың килсә, рәхим ит. Әнә пластинкалар шкафларның барча киштәләрен тутырган. Малай мөгаен шуларны тыңлый, акылдан язган. Акылдан шушы ысул белән язуның өстенлеген шул кыргый авазлар һәм төсләр барлыкка китерде бит. Бу сүрәтләр, бу пластинкалар теләсә кемгә эләкми. Яңа стиль белән яши алучы, зирәк кешеләргә генә тәти алар. Чит илләр белән бәйләнештәге кешеләр белән аралаша алсаң, акчаң булса, җырлыгың, шаялык дәрәҗәң тиешле кимәлдә булса гына эләгә сиңа булар. Мәлихнең димәк, акчасы күп, астыртын кешеләр белән аралашу усталыгы да җитешле булган. Башын кисмәгә куеп әйтә ала Марва. Бу коллекциялар арасында ул кайчандыр җай килгән саен, вакыт тапкан саен тыңлый торган һәм тыңлап һич тә туя алмый торган комсомолка Гөлсара һәм партизанка Гөлсараны таба алмаячак. Изләп мәшәкатьләнәсе юк. Менә акырбайлар музыкасын тыңласаң, әле кичергән уйларны, хисләрне чынлыкта туеп расларга мөмкин булыр иде. Ләкин Мәлихнең әнисе Марва уйнаткычны ничек киләргә икәнен белми шул. Ярый калып торсын. Монысы әһәмияткә ия нәрсә түгел. Зур шәһәрләрдә мондый тавышларны хәзер һәр өйдә ишетергә мөмкин. Менә кичерәк калаларга көнбатыш сәнгате,
аның иң гаугалы үрнәкләре килеп җиткәндер дип һич уйламый иде Марва. Улы бүлмәсеннән ул үзен пычранып чыккандай тойды. Бу авырлык Казанда телеграмма алгач, аннары самолетта очкан чакта, аннары менә Анна Ивановна хәбәрен ишеткәндәгедән һич ким булмагандыр. Күңелдә хәвефле уйлар бермә-бер артты. Түземлек бир Ходай, ярылмасын йөрәк. Барысы шул кечкенә йөрәккә шыплап тула ләбаса. Түз йөрәк, ярылма. Анна төшкелекне бәйрәмчә мул әзерләсә дә, тамактан ризык бөтенләй үтмәде дисәң дә ялган булмас. Ашаган атлы булып бер йомры чәй эчкәч тә урыныннан купты Марва. Мин барып карыйм әле, Денис Ивановичка дим. Бар Марвушка, ныклап әйбәтләп сөйләш. Безнеке генә түгел, аның да улы ләбаса. Хәерле юл телә. Уң булсын юлың. Марва эчке эшләр бүлегенең кайда икәнен Аннадан ныклап сорашкан иде. Тегесе бик җентекләп аңлаткач, гомумән үзенә хас кыю адымнар белән булмаса да, күзләре дөньяны томанлы итеп күрсә дә, шәһәр үзәгенә таба атлады. Кешеләрдән бүтән сорашмыйча гына, чамалап кына, йортларның ишек катындагы язуларын укыбрак булса да, артык интекмичә тапты тиешле йортны. Монда инде көчсезлек сиздерергә ярамый. Мондый җирдә мөнәсәбәтләр кырыс. Һәм үзеңне шулай тотмасаң, сине санга сукмаячаклар. Һәм Марва хәрәкәтләрне тоткарлаган барлык авыр тойгыларны бер тирән сулыш белән күкрәгеннән иреп чыгаргач, битләреннән амин тоткандай сыпырып төшергәч, ашыкмый гына ишек ачып, ныклы адымнар белән 3-4 кенә баскычлы эчке күтәрмәдән узды да, коридор буйлата кабул итү бүлмәсе дип язылган ишекне эзли китте. Мондый бүлмәләрнең гадәттә коридор азагында булганын Марвага аңлатып торасы түгел, һәм тәҗрибә алдамады. Кирәкле ишекне тиз табып, кыюгына ачып кирде. Алгы бүлмәдә начальник ишеге төбендәге өстәл артында яшь кенә милиционер утыра. Исәнләшкәч тә йомышын әйтте Марва. Денис Иванович үзендәме? Бүген гражданнарны кабул итү көне түгел. Ә сез хәбәр итегез аңа. Анда хәзер үзебезнекеләр хезмәт вазифалары буенча. Аннан соң Денис Иванович райкомга китәчәк. Ә сез аңа әйтегез, кем килгәнне? Сез кемсең? Мин Михайлова. Ничек? Бу сүзне әйткәндә милиционерның чырае яктыра төште. Сез аның туганым әллә? Әйе, бик якын туганы. Марва Артемовна Михайлова. 2 минутлык кына вакыт табуыгызны үтенә дигез. Сездән шуны сорыйм. Милиционер үрә катты. Башын чак кына еп, чигәсен капшап алгач, начальник бүлмәсенә кирип тә китте. Тынлык. Ким дигәндә эштә 4-5 минут торгандыр. Эш турындагы сүзләрне тиз генә бүлдерә алмагандыр. Әйе, нәкъ үзе баягыдан җиттирәк кыяфәттә чыкты. Хәзер алар төгәллиләр, тиздән чыгарлар. Алар чыккач кирерсез, утырып торыгыз. Марва милиционер чыккач нишләптер аяк ура баскан булган икән. Инде яңадан утырырга мөмкин. Кабул итмим дип кире бурган булсалар, нишләр идең? Айрылган ирләр күбесенчә кырыс кылана. Ә Денис Иванович төпле кеше, гомер буе җитди булды, бәләкәйдән үк дияргә кирәк. Алар беренче тапкыр моннан төп-төгәл 40 ел элек танышканнар иде. Чистай шәһәрендә элекке революциягә кадәр 2 гимназия, ир һәм кыз балалар гимназияләре булып, дөнья тынычлана төшкәч, аларны берләштергәннәр иде. Берләшкән шул гимназиядә 9нчы сыйныфны бетергәч, авылдан махсус килгән бабасы Марвага кул сәгате бүләк итте. Гимназиядан чыкканнан бирле шул сәгать санады Марваның хезмәт елларын. Сирәк кешеләргә эләгә торган бүләк иясен, өр-яңа аппак сәгате текелдәп торган 17 яшьлек кызны Чистайдан ерак булмаган Катюма дигән зур авылга укытучы итеп җибәрделәр. Анда ул башлангыч мәктәпнең 2нче сыйныфын укытты. Алар 42 бала, 6 шарлап 7 партага утырганнар. Дәфтәр, кагаз дигән нәрсә, ә иң мөһиме китап дигәнең монда телгә дә алынмый. Карандаш, каләм, хәтта кара да юк. Марфа сүзләрне класс түрендәге кара тактага яза. Ә балалар аларны аспид дигән бәләкәй кара такташыкларга күчерә. Дәфтәр дә шул, китап та, һәр кайсының кулында акбур. Шулай уза иде дәресләр. Тел, арифметика гына түгел, рәсем дәресләре дә. Балалардан соң укырга дип бирегә булачак кызлар армейслар, армиягә чакырылачак егетләр килә. Алар белән дә 3 сәгать эшлисе. Шуннан соң гына укытучылар көндезге ашка китә алалар. Төштән соң сәгать 4ләрдә наданнар килә, 40 кеше. Монысы аеруча кыен шөгыль. Эштән сүз күбрәк. Көндезге 4тән кичке 7гә чаклы утырасың. Тәмам хәлдән тайгач, кичке 8ләрдә өйгә кайтып егыласың. Шуннан соң да әле иртәгесе дәресләргә әзерләнергә кирәк. Аннары авылга килгәннән соң
ай уздымы юкмы, истәме вазифа. Олыс Советы башкарма комитеты агзасы итеп үрләттеләр җитмәсә. Укытудан тыш атнага бер тапкыр ул кич буе, кайчакларда төннәр буе кагазьләр кыштырдатып утырырга тиеш. Гаризалар, отчетлар, шәхси эш документлары, белешмәләр, күбесенчә яза белмәүчеләр өчен үзенә язарга, исәпкә алырга, тиешле кешеләргә тапшырырга туры килә. Тарткан атка билгеле инде күбрәк төйләр. Марва бит бик кулай белгеч, рус телендә, татар телендә белә, чуашча, мукшыча аңлаша ала. Кешеләрнең күбесе ярдәмгә мохтаҗ. Бу бит кытышкыш афәтләре белән килгән 1921 ел. Ул елны җирдә үлән дә үсмәде, агач яфрак ярмады. Кара вахши дәвр. Шулай көннәрнең берсендә башкарма комитет рәисе Марваны чакырып алды да, өстәл янына үзе үк китереп утырткач, алда тагын да аламарак хәлләр көткәнлеген тасвирлап сөйләде. Аяусыз ачлык көтелә. Аңа хәзердән әзерләнә башларга кирәк. Мин сезне комсомолец Денис Михайлов белән Чистай шәһәренә җибәргә тиеш таптым. Яшерен эш. Икегез генә белергә тиешсез. Сандыкларда кыйммәтле әйберләр булыр. Шул әйберләрне Чистайга илтеп тапшырырга кирәк. Соңыннан алар бәясенә икмәк алу өчен. Ризамы син шуңа? Риза булмыйча инде. Рәхмәт. Шулай диярсез дип ышанган идем дә. Юлга әзерләнегез. Икенче көнне таң белән Марва ширкә янына килде. Анда паратлар җигелгән бричка тора. Башкарма комитет рәисе Марваны күрүгә каршына ук килеп, бричка артында торган егет янына алып килде. Менә сиңа безнең алтыннан да кадерлерәк кызыбыз. Алтынны саклагандай сакла. Егет мәгънәсе ачык булмаган ымлык кына чыгарып куйды. Денис атлы 20 яшьлек егет шушы иде. Гәүдәгә Марвадан бер башка калку. Буе озынча булса да, йөзе түгәрәк. Хәрәкәтләре җитез. Бер карауда ук уңган егет булырга тиеш дип уйлап өлгерде Марва атлы 17 яшьлек кыз. Ул да булмады, рәис белән Денис ширкә эченә кирип киттеләр. Чыгулары да озакка сузылмады. Ахылдый-ухылдый зур сандык үстерәп чыктылар. Каршыларына йөгереп Марвада күтәрешкән булды. Таш тиялгән кебек иде сандык. Аны бричкага салу тагын да кыенрак булды. Әгәр дә ширкәүдән чыгып 2 кеше ярдәм итмәсә, күтәрә торган түгел иде. Бричкага менеп Денис белән Марва тартса, астан рәис белән шул 2 әзмәвер күтәрделәр. Сандык әйбәт кенә урнашты. Ләкин моның белән эш бетмәгән икән. Ирләр тагын ширкәүгә кирип, янә шушындый ук тагын бер сандык алып чыктылар. Анысы да урнашкач, 2 каравылчы ширкәүдә калса, рәис бричкага менеп арттагы сандыкка Марва белән янәшә утырды. Денис түр сандыкка кунаклап, кулына дилбегәләрне алды. На дип дилбегәләрне тарткалады. Рәис исполкомга сугылый гале дигәч, йөкне урамның икенче җатына барды. Башкарма комитет утарына кирип, сандыклар өстенә күп кенә итеп пишән тиядиләр. Атларга азык кирәк бит дигән булды рәис абый. Аң булыгыз, бер җирдә дә тукталмагыз. Бигрәк тә урман тирәсендә. Ял итәсегез килсә, кырда гына тукталырга мөмкин. Анда да кешеләр күренмәсә генә, аңладыгызмы? Бу юлы ымлыктан уза төшеп егет, аңладым булды дип баш какты. Марва да шул сүзне кабатлагач, рәис абый хәерле юл теләп калды. Киттеләр. Ширкәү алдында бричкага салган чакта ук караңгы булуга карамастан, Марва сандыкларның һәр икесенең дә ат башы хәтле икешәр йозак белән бикләнгәнен шәйләгән иде. Хәзер шуларга күзе төште. Димәк, мондагы байлыкның бәясен чамаларга мөмкин. Соңыннан Марва үзе утырган сандык эчендә нинди әйберләр икәнен тәгаен белде. Сандыкларга йөзләрчә килограмм затлы нәрсәләр тутырылган иде. Көмештәреләр, айлар, көмеш һәм алтын савытлар, вазалар, чынаяклар, тәлинкәләр. Алар өстендә рәис абый әйткәнчә, тагын да кыйммәтлерәк булган Марва атлы кыз утыра. Буларның барысы өчен Денис исемле егет җаваплы. Марва күрәсең иптәшкә генә чакырылган. Һәр хәлдә Марва да кирәксез түгелдер. Сезгә бары тик сезгә генә ышана алам диде бит рәис абый, бричкага тиягән чакта. Атлар куганны көтмичә дә күңелне күтәрерлек юырта, чаба бирде. Ара 75 чакрым. Арымасыннар гына инде. Шуны чамалап булса кирәк, Денис таулырак җирдә аларны тыя төшеп, атлатып кына барды. Озакламый куркыныч җир, бүре бистәсе дигән зур чыкыр һәм шактый арага сузылган куе урман. Шунысы ярый, бу төшкә җиткәндә көн яктыра башлаган иде инде. Әмма бөтенләй юк тынычланырга иртәрәк иде әле. Сагаю дөрескә чыкты. Урман буеннан 50-60 метр чамасы читтәрәк 2 шәүлә калыкты. Саклап ятканнар әлбәттә. Ләкин атлап кына килгән арба тавышы ишетелми калгандыр. Кинәтлек форсатыннан файдалана алмый калдылар.
Денис алар белән очрашырга әзер иде. Пар шәүлә калкуы булды. Денис үзенең аяк астыннан нидер алып Марвага сузды. Мылтык, бирданка. Марва сискәнеп куйганлыктан аңа катгый төстә буйрык бирде. Тот, нишләргә икәнен үзем әйтермен. Шул сүзне әйтүе булды, икенче секундта атларны камчылап, бар булган кешеләренә чаптырырга кереште. Атлар дулагандай кытырып чаба, шәүләләрнең әйтерсең ки нәкъ үсләренә. Юлбасарлар аптырабрак калдылармы, бүтән сәбәп беләнме, шактый вакыт урыннарыннан кузгалмый тордылар. Әйе, күрсеннәр, гаҗәпләнсеннәр. Алар качар дип уйлаган кешеләр туп-туры өсләренә килә. Чаба һәм якынлаша торгач, шәүләләр аермачык кешеләргә үрелде. Битләрен шарф белән каплаганнар, димәк танышлар, танытмаска тырышалар. Таныш булмасалар, төс битләре хәтердә калмасын өчен шулай эшләгәннәрдер. Әгәр җае туры килсә, атларның тизгеннәреннән эләктерергә әзер булар. Ниятләре шуңа охшый. Берсенең кулында винтовка. Мәгәр Денисның өркергә нияте сизелми, һаман туп-турыга куагына атларны. Тәгәрмәчләр дөбердәве, җил сызгыруы колакка әллә нинди чинаулар булып, уй фикерне томалый, куркуны каядыр очыра. Җилдән тизрәк булып бричка оча. Юлбасарлар белән ике арада инде нибарысы 30 метр, 20, 10 метр. Һәм Денисның йокымсыр табигатьне сискәндерерлек көчле тавышы, кискен буйрыгы. Ат, тарт чакманы. Марва күз ачып йомган арада турып басты һәм юлбасарлар кызыл яулыклы шибәр кыз бала күрүгә берәү аптырап, таң калып тордылар бугай. Тиешле хәрәкәтне ясый алмый калдылар. Берсенең хәтта күтәрелгән винтовкасы түбән иелде. Ә Марва шул арада чакмага басты һәм мылтык тавышы тегеләрне тагын берничә секундка йөгерүләреннән туктарга мәҗбүр итте. Алар олауны коралланмаган дип уйлаган булса кирәк. Әмма алар югалткан 1-2 секунд эшне хәл итте дә куйды. Секундлар эчендә кинәт кырыйгарак кайрылып, канатлар гамаклар булар яныннан ажгырып узып та китте. Бираздан хушларына килсәләр дә соңгарак калганнар иде инде. Хатаны төзәтергә ашугылары шулай ук файда китермәде. Алар ата башлаганда Денисның яңа буйрыгы бүре бистәсен яңгыратты. Иел! Һәм Денис үзе дә ятты. Зиһенгә фикер килеп өлгергәнче, Марваны да үз янына аударып өлгерде. Бу мизгелдә өстә пулялар сызгыруын һәм аларның сызгырып шакылдап брич картын тишкәләүләрен аермачык ишетергә тыярга мөмкин иде. Ни кадәр генә явыз, зәһәр булмасын, бричка тактасын тише алса да, әлеге сандыкларны тише ала торган ядрәләр ясалмаган иде әле. Атлар да әкияттәге тулпардан калышкысыз булып чыкты. Денис бричка эченә чумгач та, дилбегәне тарткалый кычкырып, камчы белән суктырып куган кеше булмаса да, куркыныч хәлне әллә алар да сизделәрме, тизлекне һич киметмичә, ә киресенчә арттырагына төшеп, чын тулпарча томырылып шуларын белделәр. Сынатмадылар малкайлар. Һәм әлбәттә егет белән кыз да төшеп калганнардан түгел икән. Әйе, алар да кирәк вакытта каушап калмадылар. Куркынычның күзенә карап узып киттеләр. Тагын шунысын искә алу ярыйдыр. Марва дәһшәт янаган минутларда көчле канатлар, ышанычлы куллар кочагында иде. Ядрә түгел, җил дә үтәрлек булмады. Шул канатлар ихтиярына буйсынгангамы, ятсынырга вакыт җитмәгәнлектәнме, Марва егеткә һич тартынусыз сыенган булып чыкты. Кыз шуны төшенгән мәлдә егет үзе дә хушына килде булса кирәк. Ату тавышлары тынгач, билекләрен бераз бушайтты. Мәгәр артта тавышлар тынганны сизгәч тә, арба дөбердәвен тыңлап, шактый ара тыныч ятып барды. Бер-берсенә йылышкан булуларын сизмәгәнгә сылтау җае төкәнгәч, битләр кайнарлыгы тыйла башлагач та, читкә тайпылышырга бик ашыкмадылар. Алар өчен каушап арбагына калтырый иде. Күпмедер вакыттан соң арба калтыравы шулай ук кимеп, тынычлана язды. Куркынычның артта калганлыгын атлар әлбәттә сизде. Шул ук вакытта егет белән кызга да турып утырырга ымлаулары шул булгандыр. Атларның җитезлегенә һәм зирәклегенә күңелләреннән рәхмәтләр әйткән егет белән кыз сүзсез сикереп тордылар. Чырайларында бернинди кыенсыну, уялу галәмәте юк иде. Хәтта киресенчә, һәр икесе үз урыннарына кабат җайлап утыргач, карашлары очрашты. Карашлар елмая, бер-берсенә шатлыклы нур сирпи иде. Юлның калган өлешендә шик-шөбһә тудырырлык шәүләләр күренмәде. Чистай шәһәренә матур гына шакылдап һәм дөбердәп керделәр. Катюма олысы башкарма комитеты рәисе кушканча, баштаның әтисе инә тукталдылар. Рәиснең әтисе икенче рәис, Чистай районы җитәкчесе белән очраштырып,
Анысы исә Бричканы шәһәр банкына илтергә кушты. Ара ерак түгел иде. Үзе дә шунда барды. Эшкә кереп кем беләндер сөйләшкәндер әлбәттә. Бераздан чыгып, банкның кырыйдагы зур тимер капкалары ачылды да, Денис Екне ихатага алып керде. Һәм тиз арада ниндидер көчле адәмнәр сандыкларны җилтерәтеп алып та киттеләр. Банк дигән йорт ишекләреннән аларның гаҗәп җиңел узганын Марва кызык итеп карап калды. Чистай рәисенең яңадан чыгуын ким дигәндә сәгать буе көтәргә туры килгәндер. Бу арада Денис атларга туйганчы печән ашатырга өлгерде. Ул бер ат янындарак торганда, Марва аның үрнәгенә ияреп, икенче атны ашатты. Атларның баш кагып куюы, печәнне кулдан тартып алулары кызык тоелып, Марва ихлас көлә. Дениска күз сала. Егет аңа шундый ук якты күзләр белән карап елмая. Уртача зурлыктагы кыңгырт күзләр, татар егетенә охшаган дип уйлап куя кыз бала. Үз вакыты белән чыккан Рәис абый Марвага нишләптер егеткә түгел, ниндидер кагазьләр тоттырды да, эшкә йомгак ясагандай итеп, рәсми тавыш белән шуны әйтте. Бөтенесе тәртипле килеп чыкты. Бу расписканы үзегезнең рәисегезгә тапшырырсыз. Шуның белән сезнең йомышыгыз үтәлде. Битте. Исән кайтып җитегез. Алла ярдәм бирсен. Катюмадагы үз рәисләре дә шул сүз белән узаткан иде. Ширкәү һәм мәчет байлыкларын икмәккә әйләндерү кәсебен башкарганда Алла ярдәменә таяндылар. Шуңа күрәдер хәвефле, куркыныч юл хәерле төгәлләнде. Марва белән Денис юлда егет белән кыз икәнлекләрен тойганнардыр әлбәттә. Ләкин сугышчан бурыч үтәгән ике яшь көрәшченең үзләрен сынаган беренче батырлыклары шушы икәнлекне алар башларына китерә алмадылар. Денис алда, ямчы урынында, Марва аннан арттарак печән өстендә һәр кайсы үз уйлары белән юл узды. Алда яңа сынаулар, яңа революцион йомышлар көтә иде. Бричка эчендә мәҗбүри рәвештә кочаклашканга ничә ел узды икән? Исәпләү кыен түгелдер. Әйе, фаҗигали бетү ихтимал булган хәтәр сәфәрне бергә үткән егет белән кыз, очрашулар кырып, дуслык, мәхәббәт ялаларын китереп тормадылар. Моның өчен аларның вакытлары җитмәде. Шул беренче очрашудан соң 3 ел узгач кына Денис мәктәпкә килде. Бу вакытта ул район ички эшләр бүлегенең оператив вәкиле иде. Галифе чалбар, гимнастеркадан, портупея, ялтырап торган хром итекләр, гәүдә зифалыгын арттыра төшкән, ефәк төсле кара чәчләре артка таралган. Кыңгырт күзләренең теге чактагы тынычсыз кискенлеге генә кими төшкән. Үтә нәзек нур җепләренең җимелдәп, ялтырап куюында усаллык урынына каушау галәмәтләре генә чагылып куя. Наданнар дәресенә шуларның берсе сыйфатында килгән иде Денис. Дәрес биткәч кенә өстәл кырыена килеп басты. Синең белән сөйләшергә кирәк диде. Тавышы рәсми һәм катгый тоелганга күрә Марва сагайды. Әллә берәр гаибем бармы? Гаибең юк. Әллә тагын берәр сугышчан бурыч үтәргәме? Шундыйрак җаваплы эшнең нәрсәдән гыйбарәт булуын ул кайтышлый урамда аңлатты. Мине Себергә эшкә җибәрмәкчеләр. Чынлапмы? Әгәр мин сорасам, минем белән Себергә китәргә риза булыр идеңме? Кытыпка җибәрсәләр иптәш була алыр идеңме? Иптәш дип анысы. Кытыпка минем белән бара алыр идеңме? Бара алыр идем. Шуннан да җитдирәк нәрсә булса, шундый эш булса, синең белән булса, башка кеше өчен сөйләшмим, үзем өчен сөйләшәм. Сүзем шул, Марва. Шул иде сүзем. Егет тотлыкты. Ишетәм, соң, тагынмы ни? Тагын хәтәр юлга чыгабызмы? Хәтәр дип, анысын белеп булмый инде аның. Шул инде, әгәр син риза булсаң, гаилә кырыр идек, риза булсаң. Марва өчен кинәтрәк сүз булгангамы? Биразга тынып калдылар. Шактый баргач кына Марва җиңелчә көлеп куйды. Бик тә җитди эш икән шул. Куркынычмы? Куркыныч тик. Синең белән булгач, кытыпка да бара алам дидем бит. Аңлашылмыймы ни? Аңлашыла. Төгәлрәк әйтсәң, тагын да яхшырак булыр иде. Төгәле шул. Әйдә яшәп карыйк. Мин риза. Килешүгә кочаклашу, үбешүләрсез генә кул куелды. Кочаклашу, үбешүләрсез генә 4-5 кунактан торган кырыс той, кызыл туй ягъни уздыргач, яшәп карый башладылар. Икесенә бер кичкенә бүлмә таптылар. Беренче балаларына Энгельс дигән исем куштылар. Ул чакта район ички эшләр бүлеге башлыгы Денис Иванович Михайлов ишеге төбенә һаман да укытучы булган Марва Артемовна Михайлова сыйфатында күрешү сорап, кабул итү бүлмәсендә шушылай озак көтеп утырырга туры киләчәк дигән уй башына килеп караса икәнлә. Менә монысы кызык килеп чыкты.
Менә ичмасам бу дөнья. Шулай килеп чыкты ки, менә ул көтте. Инде милиция формасындагы кешеләр чыгып беттеләр бугай. Инде Марвага турып басарга вакыт, ишек ачарга. Ләкин ул кузгала алмый. Кизү милиционер егеткә хуҗасына караган май күзләре белән карый ул. Егет шул карашны аңлап, сүз әйтергә авыз ачканда гына диварда кыңгыраучык зыңлап куйганга, авызы кире йомыла һәм егет җәһәт кенә ишеккә чума. Секунд эчендә кире чыга. Денис Иванович сезне көтә. Марва ишек төбенә килеп, ишеккә кул сузган иде, нишләптер кулы яңадан асылынып калды. Монысы ни икән? Нинди хис, нинди кичереш? Моны нинди гамәл белән чагыштырырга? Иң охшашы шулдыр. Парашют белән беренче сикерүче хәле белән чагыштыру дөресрәктер. Батыраерга тырышасың һәм куркасың. Җилкәңә катгый буйрык бәрелә. Биткән баш биткән һәм син һавада теләсәң нишлә. Кизү егет хәбәрен ишеткәч, Марва үзен нәкъ шул халәттә дип хис итте. Ачты ишекне, кирде, атлады. Кеше әйтерсең үз авырлыгын җуйды. Шулай авырлыгын җуйган хәлдә кайчандыр кадерле булган, ышанычлы дусты булган ят кешегә якынлашты. Аңын җуяр җуймас килеш Денис Ивановичка текәлеп, тынсыз, сулышсыз калды. Улмысың бу? Улмы? Хәзерге вакытта апалыга төшкән юлбашчыларның берсенә охшаш. Шулмы әллә? Нәзик кенә җыйнак мыек, сүренкерәк кыңгырт күзләр кысыла төшкән, кискенлек тә, җылылык та сизелми. Кемсең бу? Нихәтлегенә тырышып караса да үзенә кирәкле кешене таба, таный алмады Марва. Ул утсыз да ялкын сирпеп торган, көчле, җитез хәрәкәтле кеше күрергә дип килгән иде бит. Аңа һичбер тойгысыз караган бу күзләр. Тукта, тойгысыз һәм тыныч сыман тыелган күзләрдә таныш очкыннар ялтырап куйды түгелмесең? Әйе, сизелә язды сыман таныш төсмерләр. Сизелә язды кебек. Көмеш төсле мыеклар өстендә ят җирчыклар гына кмачау иткән бугай танырга. Мөгаен Денис Иванович та бераз каушаган булгандыр. Һәм шул сәбәпле урыныннан кузгала алмый торгандыр. Менә бит, бераз ис алгач кузгалды, турып басты. Сыңлабрак булса да кайчандыр яраткан кешесен әдәмчә каршыларга кирәген төшенде. 2-3 адым алга атлап, Марва каршына килеп басты. Марваның кул биргәнен көтте. Марва ни көтә? Көтәме? Марва нәрсәнедер ачыкларга тырыша. Сез Денисме? Денис Ивановичме? Сез Марва Артемовна? Әйе, мин Марва Артемовна. Шуннан соң да кул бирешә алмадылар. Тик шунысына шөкер, телләре бераз шишелә язды. Бәлки утырырсыз дип бүлмә хуҗасы урын тәкъдим итә белде. Марва буй өстәл янындагы урындыкларның берсенә утыргач, хуҗа өстәлнең икенче ягына чыгып, өстәл янына ук булмаса да, аның каршысына утырды. Берничә секунд тынлыктан соң, вакыты кысан булганлыктан, башлап үзе телгә килде. Исәнлек саулыклар ничек, әйбәтме? Моңарчы түзәрлек иде, рәхмәт. Әйбәт кенә килеп җиттегезме? Самолет беләндер? Самолет белән. Сүз тагын төртелде. Булай кизү сүзләр белән мавгыр вакыт бармы әллә? Сезнең миңа йомышыгыз бармы? Бар иде шул. Башлый алайса. Сезнең миңа җиткерәсе хәбәрегез юкмы? Минем каян килеп? Ай, менә ничек. Ата кеше нинди бәхетле, һич кайгысыз, тып-тыныч битараф хәтта. Җитмәсә, гаҗәпләнеп сорый ул. Миннән берәр хәбәр көтеләмени? Инде нәрсә әйтим? Шул алайса, хәтерегездә булса, безнең улыбыз бар иде. Менә ничек улыбыз? Хәзердә бар ул. Кайда? Сез беләсез. Сез белмисез. Әйтим алайса, ул шушы йортта. Менә шушы дивар артындагы КПЗ дигән зинданда. Денис Иванович мәрмәр сынга әйләнгәч, сүзне тагын дәвам итте. Минем аны күрәсем килә. Денис Ивановичның күзләре идәнгә текәлә. Мөмкинме шул эш? Мөмкин түгел. Шуңа да көчегез җитми. Судка чаклы тикшерүче рөхсәтеннән тыш очрашу рөхсәт ителми. Марваның иреннәре көзән җыергандай булып дерелдәп куя. Сүз әйтер өчен оеша алмый. Денис Ивановичка әйтерсең барыбер. Улын кирәк ишафутка алып китсеннәр. Гүяки мыеклары да селкенмәячәк. Әнә утыра бит шулай. Иреннәре калтырамый һәм мөгаен күзләре дә әшетми. Бәхетле ата нинди күңелле дип инде мөнәсәбәт белдерергә мәҗбүр була Марва. Алай ук арттырмасагыз яхшырак булыр иде. Сизүемчә, сезнең вҗданыгыз тыныч. Менә шушында мыек селкенеп куйды. Ата кеше кемгәдер ачулангандай пышкырып куйды.
Һәм аның үртәлүе Марвага ягып күзгә күренмәле галәмәтләргә әверелде. Аны әйттеңме, буны әйтергә туры килә. Сез моңа ничек юл куйдыгыз? Милиция башлыгының туган улын аның җитәкчелегендәге кешеләр аның үзе эшләгән йортка китереп ябалар. Дивар артында гына улы ыңгыраша. Атасы исә ишетми генә түгел, ишетсә дә бәхетле булып яши бирә. Кайда? Кайчан күрелгән мондый нәрсә? Һәм моны ничек дип исемләргә? Законга табыну белән генә аңлатырга буламы шушыны? Денис Иванович яна тора таш, янәсе ишетми, хәтта кулак та салмый. Әмма ялгыша, күрә Марва, селкенә мыек төкләре, кысыла горур иреннәр, тартыла нерв кыллары. Мыек төкләреннән һич ким булмаганча. Әйе, сорау җавапсыз калмый торган дәрәҗәдә туры һәм кискен куелды. Ихтимал, булай булгач хәлнең ничек килеп чыкканын аңлатмый ярамас. Һәм Денис Иванович дивар янындагы урыныннан кубып, өстәлнең икенче ягына, Марва утырган ягына чыкты. Кайчандыр аралары берни белән дә аерылмаган ир белән хатын өстәлнең капма каршы якларында булырга тиеш түгел дип уйлады диярсең. Инде арада киң, озын өстәл түгел, ләкин нәрсәдер һаман бар. Кайчандыр туп-туры караган хатын иргә кырыйдан карый. Кайчандыр бик якын булган дус еллар аръягыннан карый. Аңа җавап итеп, кайчандыр ышанычлы, таяныччы булган ире шулай ук ерагайып, үзенең рәсми урындыгына күчеп, каш астына яшеренә. Ләкин кырын күзләр күрә, сизә. Өстәл өстенә ике кулын куйган Денис Иванович как тактаны сыпыргалап юкка вакыт әрәм итә. Дөресен әйткәндә, монда үзенә күрә ялгышлык бар. Егетләр Мишаның Мәлих дия алмый аның теле. Миңа мөнәсәбәте барлыгын белмичә кулга алганнар. Икенче көнне әйттеләр: Миша икән Миша, Михайлов икән Михайлов. Азмын шундый исемле, шундый фамилияле кешеләр. Шуңа күрә игътибар итмәгәнмен. Өченче көнне допрос алганда гына беленгән. Билгеле булгач дип сабырсызланды Марва. Анда инде көчегез җитмәде. Нинди көч? Закон кеше хәзер. Минем бу очракта бернинди хукукым юк. Закон бөтен кеше өчен бер. Ансат икән, бик тә. Сез нишләргә кушар идегез? Коткарырга бердән-бер улың бит. Үзе дә сизмәстән йөрәк үрсәләнүенә чыдый алмыйча кычкырып җибәргән Марвага Денис Иванович тагын берни әйтә алмас булды. Үзе дә үртәлеп тынды. Берничә минут сүзсез утырганнан соң гына яңа тәкъдим кертте. Хәзергә шушында тукталып торыйк. Миңа райкомга барырга кирәк. Бюро утырышына. Теләсәгез, кич минем өйгә килерсез. Сезнең өйгә? Анда бара алмам шул. Яшь хатын алдында утыра алмам диясе килмичә шулай диде Марва. Бәлки сез үзебезнең өйгә килерсез. Таба алырсыз бит. Үчекләбрәк әйтелсә дә, шаяртуга тартым сүзгә хәтере калмыйча, Денис Иванович эзләп карарбыз дип елмаерга тырышты. Бәлки табып та булыр. Сез монда озак торасызмы әле? Мәлих белән күрешә алганчы. Әңгәмәнең тагын җиттегә әйләнүен теләмәгән Денис Иванович җавапны ашыгыч кайтарырга тиеш булды. Алайса шулай. Элекке өйгә үзем сугылырмын. Кайчан? Мөмкин кадәр тизрәк, үзегез беләсез. Әйе, мөмкин кадәр тиз. Урамга бергә чыксалар да юллары тиз аерылды. Денис Иванович үзәккә таба, Марва кирегә, елга ярына таба юл тотты. Кайчандыр аңа бик тә якын булган урамнарга хәзер күз дә төшми. Үз уйларыннан аерыла алмый Марва. Уңга-сулга карамыйча, кешеләргә күз салмыйча гына кайтып җителде. Ишмаса, Анна түземсезләнмәсә икән. Ризык өмет иткән макмай кыяфәтендә туп-туры күзгә текәлде, хәбәр көтә. Ничек? Бер сүз белән генә җавап бирергә мөмкин булса. Марва сораганны көтмичә үзе үк җәһәт кенә хәбәр итәр иде. Хәзер менә барып чыкмаган эшне, дөресен әйтеп, һич гаепсез кешенең күңелен янә бер тапкыр җәрәхәтләй инде. Тик әйтмичә дә булмый. Берничек тә түгел, үзе монда киләчәк. Өмет бар алайса. Син беләсең ич Денисны, аяклы закон. Ай-һай, үгетләп кара син аны. Өмет юк дәрәҗәсендә дисәң дә, сөйләшмичә ярамый. Хәл шундый, тырышып карарга кирәк. Килсә әле, әгәр килмәсә, килергә тиеш. Сүзне әйттеме, Денис Иванович ансын үтәячәк, димәк көтәргә. Аның бу өйдә булмаганына инде күп вакыт икән. 40 ел чамасы. Хәзер аңа бу өй ничек тәэсир итә? Гомумән яшь чакта яраган нәрсә хәзер килешерме? Ягъни, бу өйгә ник килгәненә үкенмәсме? Шул фикер тугач та Марва Мәлих бүлмәсенә кереп китте.
Нормаль кешенең бигрәк тә үтә җитди, кырыс кешенең монда җене кытырырга мөмкин бит. Диварга кнопкалар белән ябыштырылган теге сурәтләрне берәм-берәм куптарырга кереште. Кагазның гаебе юклыгын белгән килеш барыбер җирәндерә. Ямсыз, уятсыз шәрәтәннәр чиркандыра. Ул кагазларны Марва бармак очлары белән генә тотып, өстәлгә җәя торды. Әле генә дивардан, почмаклардан карап торган һәм бузыклыкка, җинси хәрәкәтләргә чакырган күзләр, кыланышлар инде күренмәс, ишетелмәс булды. Аларның барысын Марва верандага чыгарып, шкаф өстенә куйды да тагын өйгә керде. Урнашкан тәртипнең ниндирәк икәнлеген күздән кичерде. Шкаф ишекләренә һәм пыялаларга ябыштырылган төрле спорт төрләренә кагылышлы сурәтләрне, эмблемаларны куптару артыкка китәр иде. Ләкин берсенең яңагына икенчесе типкән бәндәләр түзәргә туры килә. Җилем белән беркетелгәнне куптару кыен. Аннары бит Денис Ивановичның буларны тормышның үзендә дә күп мәртәбәләр күреп, күзләре яләшкәндер. Ярый калсын. Тагын нәрсә? Денис белән Марва бергә торганда, карават түрдәрәк һәм чыбылдык эченә яшерелгән иде. Чыбылдык дигәннәре хәзер борын заман галәмәте булып калган нәрсә. Менә караватны үз урынына күчерүдән зыян булмас. Элекке рәвешләрне күрү, яшьлекне сагыну дигән тойгы уятмасмы? Аннушка. Анны көттөрмәде. Минем анда аш кайнап чыгасы иде дип, ишек төбендә тукталды. Әкрен уттадыр, берни эшләмәс. Шушы караватны гына күчереш әле зинһар. Аннаның үзенә дә элеккечә булуы ошый икән. Тиз арада бүлмә түренә күчте карават. Аннан бушаган урындагы тузанны Марва сөртергә керешкәч, Анна кухняга ашыкты. Браздан төшкелекнең аннан-моннан гына капкалагач, инде дүрт күз белән Денис Ивановичны көтәсе калды. Иртә уңмаган кич уңмас, кич уңмаган һич уңмас. Шулайрак килеп чыкты. Марва белән Денис баладан икенче тапкырда уңа алмадылар. Беренчесеннән Энгельстан башланды бәхетсезлек. Мәктәптә бүтән алмаштырырлык кеше булмаганлыктан, Марваны бала туып ай узгач ук эшкә чакырдылар. Мәктәпкә күкрәк баласы белән йөреп булмаганга, аны карарга яшь кенә бер кызны ялларга туры килде. Башта кыз ярыйсы гына тоелса да, тиз арада харап та итте баланы. Бер көнне Марва эштән кайтса, капка төбендә үк баланың ачыргаланып кычкыруы, үксеп елавы ишетелде. Дер калтырап өйгә йөгереп керсә, кыз кулында бала. Шап-шап сөйгән була, дип киләгән, чай калдырган була, бала үкси бирә. Кызның үзенең дә ки шыңшыймы, йылыймы икәнен белерлек түгел. Өйгә керү белән Марва баланы үз кулына алса, һәм юатырга азапланса да, газабы кимемәде баланың. Тынычланырга җыенмады. Нишләргә дә белгән юк. Бала йылый, кыз үзе дә чынлап еларга тотына. Анысы бераздан тына, бала төн буе шәбәләнеп, үрсәләнеп чыга. Төнгелеккә аны бишеккә салдылар. Чиратлап тирбәткән булдылар, файда барыбер юк. Үкрәгенә бала. Ул үксәгәндә ана күңеле ярсый, күзләрне яшь томалый. Йоклый алмау белән бергә зиһенне томалаган әрнү аркасында бишекне ул катырак тартып җибәргән иде. Бер мәлне түшәмдәге ыргактан ычкынып, бәлле идәнгә лап итеп төште куйды. Ярый әле пружина читкәрәк туры килгән. Югыйсы Марва үз баласын үзе үтерәсе булган икән. Шушы хәлне исенә төшерсә, йөрәге хәзердә дерт итеп китә, тәне чымырдый. Идәнгә егылып төшкәч, бала елаудан шып туктады. Тынычланды бала. Кулга алгач та шыңшымады. Әллә үлдеме дип селкетеп караса, тире иде үзе. Урынга салгач, хәтта йоклап киткәндәй тоелды. Бурсаланмыйча, үрсәләнмичә ята бирде. Ләкин барыбер нәрсә дә булса эшләргә, чарасын күрергә кирәк иде. Шуңа күрә Марва таң белән торып башкарма комитеты рәисенә хәлне йылы-йылы аңлатты. Рәис Марваның кем икәнен яхшы белә, ярдәм итәргә булды. Әйбәт кенә ат җиктереп, бер кеше яллап, бала караучы кызның үзе белән бергә сабыйны Алабугага озаттылар. Дәванисе күзәтчелегенә бара янәсе, тәрбияле булачак. Ләкин бала шәһәр урамына кергәндә соңгы сулышын ала иде инде. Дәванигә сабыйның мәйтен тапшырдылар. Соңыннан билгеле булганча, тәҗрибәсез кыз бер айлык балага будай боткасы пешереп ашаткан булган икән. Ул чакта Марваның кайгырганнары, тик кайгырып ни? Кулдан бер нәрсә дә килмәгәч, нишлисең? Шулай Марвага үз баласын үзенә тәрбияләргә насип булмады. Укытуның киләчәк буынны тәрбияләүнең сәяси һәм рухи әһәмиятен, ил каршындагы изге бурычның
намус белән үтәлергә тиешлеген аңлаткач, тәкать тота алмады шул. Көн-төн дигәндәй, эшен элеккечә үк дәвам итәргә тиеш булды. Ата кеше шулай ук ярдәм итә алмады. Анысы тагын өйгә кайтып керми диярлек. Тирә-якта качкыннар, бандитлар, дошманнар. Җир өстендә 1925 ел иде. Энгельс атлы беренче бала шул елда көрәштә һәлак булды. Шуннан соң Марва бала табу дигән нәрсәдән ваз кичәргә карар кылды. Икенче бала туганчы 13 ел узды. Денисны эше буенча күчерүләр аркасында берничә ел Чистайда яшәгәч, Марваның әнисеннән өйгә кайтуын сораган хат килеп төште. Кайтып керсә, әнисе зар елый. Я үзең белән алып кит, я үзең монда кайт дип ялвара. Моңарчы тепчек улы һәм килене белән тора иде. Биянасын килен илмәккә асылыныр хәлгә җиткергән. Марва туган йортка кайтырга булды. Бер-ике елдан алар янына Денис та кайткач, шәүләп шунда байтак вакыт матур гына гомер иттеләр. Матурлык һәм бәхетнең тере гәүдәләнеше буларак 1938 елда икенче бала дөньяга килде. Инде ялгышырга ярамый, баланы карарга җитдирәк кеше табарга кирәк иде. Һәм табылды да андый кеше. Алар белән бергә Анна яши башлады. Инең дә, күңелнең дә киңлеге җитәрлек иде. Балага исем кушу шулай ук заманга муафик рәвештә башкарылды. Әниләре әллә чынлап, әллә шаяртып, Энгельс дип кенә кушканга күрә әрәм булды бала. Бер генә юлбашчыны аерып алгач, калган ишесе рәнҗегәндер мөгаен дигән иде бер мәлне. Юлбашчыларны аермау, тигезләү, бәхилләтү өчен уртак фикергә киленде. Икенче балага Мелс дигән биек мәгънәле исем куштылар. Озак еллар бүләге булган тансык бала дөньяга килеп үз исеме белән яшәп китте. Гаилә бәхетенең иң тулы чырын яткар итеп калдыру нияте белән Денис сөекле хатынына ул чакларда тормыш матурлыгының тәгаен бер мисалы булган бүләкне, аяз күк йөзе төсендәге патефон һәм гаҗәйп яңгырашлы пластинканы нәкъ шул сөенечле, якты көннәрдә алып кайтты да инде. Кадерле бүләк үз төсе белән дөньяны гомер буе яктыртып торыр өчен шушы йортта күңелле яңгырап калды. Туплар шартлый, җирләр тетри, йолдыз якты, төн кара, мылтык алып, кылыч тагып, ак бандыга каршы бара комсомолка Гөлсара. Батыр кыз әнисенең адашы булган өчен генә түгел, бәлки тәрҗемәи хәле белән дә якын иде Марвага. Бу якынлыкны, охшашлыкны Денис әлбәттә дөрес сизгән. Соңыннан да бу Гөлсара нәкъ син инде, тик үлеп калуы гына туры килми дип кабатларга ярата, һәм чип-чиста рус акценты белән булса да, аермачык, аңлашылырлык дәрәҗәдә җырлап та куя иде. Зур сугышта дошманнарның йөрәгенә ут сала, ләкин үзе яраланып, киң далада ятып кала комсомолка Гөлсара. Дуслары җыелган чакларда бу җыр башкарылмыйча калмый. Марва ялгыз калганда күбесенчә шушы җырны җырлап күңел юата иде. Мәгәр дөнья хәерсез, көтелмәгәнчә үзгәрә торды шул. Тормыш үзгәрешләре аркасында бала 18 яшенә җиткәндә исемнең соңгы хәрефе фаш ителгәч, әлбәттә балигъ бала монысын үзе хәл кылды. Егет Мелхка, аннары гына шомлыгы, яңа хәреф иясенең дәрәҗәсе төшә башлагач, халыкча бик гади генә Мәлих булып китте. Ләкин Мәлихне дә таныш белеш һәм дус иш дигәндәй кабул итеп битермичә Миша дип йөртә. Тирәлек тәэсире белән аның үз колагы да шушы соңгы атамага ныграк күнекте. Бүгенгесе көндә күпләр аны шул исеме белән беләләр дә. Анна апаны әйткән дә юк. Аның теле башка исемнәрне әйләндереп әйтә дә алмый иде. Денис Иванович өчен дә малай Миша икән. Шулай булган килеш, милиционерлары Миша Михайловны тотып китергәч, үз баласы икәнлеге башына килмәгән. Бәлки зиһенен исемнәрнең күпкәрәк китүе бутагандыр. Кем белсен. Анна кунакны тәрәзәдән күреп, капка төбенә үк чыгып каршылады. Әйдә, Денис Иванович, сине күрер көн бар икән, зарыгы беттек, рәхим ит дия өйгә алып керде. Ниһаять ул ишек төбендә Марва каршында басып тора. Гражданский киемнән, саргыт плащ, эшләпә, кыеп куйган интеллигент. Мондый кыяфәттә аны Марваның беренче күрүе. Ничектер күңелгә якын булып китте. Күңелгә аз булса да җылылык инде. Хәерле кич, Марва дип, Денис Иванович үзе дә әйтерсең ки, нәкъ элекке күзләр белән карап елмайгандай итте. Хәерле кич, Денис. Анна исә беренче якты чаткыларны сүндерергә теләмәгәндәй, кунакны баягыдан да матуррак сүзләр белән чишендереп, киемнәрен чигә үзе үк илтеп илде. Иң түрдәге урындыкларны тәкъдим итте. Алгы бүлмәдә бераз утыргач та, кунак башка бүлмәләрне карарга теләк сиздерде. Бәлки тиз генә сүзгә кирешәсе килмәгәннәндер. Марва үзе дә хисләрнең бераз тынычлануы,
тигезләнүе, читләшкән күңелләрнең яңадан күнегә төшүе өчен төп сүзне хәзер үк башламау ягында иде. Күрәсең, ике якта бер төсле уйлый. Хәзергә дөрес бара. Кабаланмый, ашыкмыйлар, ашыктырмыйлар. Менә хәзерге мәлих бүлмәсенә әдистә ел чамасы элек үзләре ир белән хатын булып яшәгән бүлмәгә керделәр. Күзләрдә якты төсләр тагын да арта төште кебек. Денис җыелган караватның нәкъ урта турысына килеп, хәтта шунда утырып та карады. Бу мәлдә Марва шкафтан ниндидер пластинкалар барлы иде. Денис улының китапларын актарып торган бер вакытта өйдә музыка яңгырады. Дошманнар күп иде тирә-якта, туплар шартлый иде кырларда. Дошманнарга каршы икәү бергә киттек, үткен кылыч алып кулларга. Синең атың алмачуар иде, минем атым тимер күк иде. Денис сискәнеп башын күтәрде. Марва янына килде. Беләм, хәтерлим дигәнне аңлатып баш какты. Марва белән Денисны бәхетле иткән уртак җырларның берсе шушы бит. Күбесе югалган инде, ә менә монысы мөгъҗиза белән исән калган. Күңелле дә, моңсу да. Музыканың үзе генә түгел, аңа бәйле вакыйгалар, еллар моңы. Бергә кичилгән юллар. Кайчандыр яшь кыз белән егет, кайчандыр ир белән хатын булган ике зат, ничәмә ел аерым яшәгәннән соң, менә тагын иң бәхетле, ләззәтле, икәүсенә генә билгеле булган истәлекләр калган бүлмәдә очраштылар. Бу юлы очрашу сәбәбе бөтенләй бүтән төрле дә бит. Нишлисең? Тәкъдир шушыннан артыгын бирмәгән, күпсенгән. Бәлки, шушысына да шөкер итәргә кирәктер әле. Күңелле дә, ямансу да булган таныш җырны һәм хатирәләрне бүлдереп, залдан Анна керде. Кичке аш әзер. Ялындырмыйча гына залга чыктылар. Өстәлгә нәрсә генә куймаган Анна Ивановна. Тузлы балык һәм кәбестәне әйтеп тормастан, табынны базарда гына була торган җимешләр, җәйге чорда гына авылда гына кыйла торган как, кисәкләргә бүленгән тавык, кызыл һәм сары винегрет, тагын әллә нәрсәләр бизәп, матурлап тора. Кай арада. Һәм шулар уртасында дип әйтик, соңгы елларның мәҗбүри атрибуты булган ярты кукрайып утыра. Әйдәгез әле, күңелегезгә нәрсә ошаса, тәрилкәләргә шуларны сала башлагыз. Җитешегез. Аннышын мәгънәсендә кунак итә башлады. Аннары ул татарчалап, теге әйберне дә тотасызмы соң дип шешәгә ымлады да, мәгънәле итеп елмайган булды. Үзенчә шаярта янәсе. Бүгенге көнгә шунысы да җитеп торадыр билгеле. Дистә ел чамасы идәтеп эшне башкарган, чынлыкта Марваның да, Денисның да ярты әниләренә әйләнгән кешене рәнҗетүдән, курку катыш ихтирам изеннән, алар аның сүзенә илтифатсыз була алмыйлар әлбәттә. Икесенең дә йөзенә сыек булса да яктылык иңә. Марва чак кына елмаеп куйды хәтта. Элеккечәрәк гади генә, бераз бәлки ярыйдыр, Анна хөрмәтенә дип Дениска карады. Марва өчен әңгәмәнең хәзергә шушы тирәдән читләшмәве, аз гына булса да, куркыныч темага якынлашмый торуы хәерлерәк. Денис та мөгаен шул ук фикердәдер. Әнә җипләде бит хатыннар тәкъдимен. Соң хатыннардан калышу килешмәс инде ул дип, шулай ук елмая төште. Һәм шул сүз белән шешәне үз кулына алды. Бөкене ачты, рюмкаларны аның алдына Марва куйды. Нәкъ элекке бәхетле чаклардагыча. Марва әйткәнчә, беренче тоз Анна Ивановна хөрмәтенә. Исән-сау булсын, бәхетле булсын. Ул бит безнең икенче әниебез. Әй рәхмәт, Денис Иванович, зур рәхмәт. Шул рәвешле күтәрелде беренче һәм аннан ары тагын берничә рюмка. Тора-бара күңелләр дә күтәрелә төште. Әйтерсең, онытыла язды очрашуның төп максаты. Һәр кайсының иче тулы ут булса да, һәр кайсының җанында баш калкытырга торган шомлы уй ятса да, һәр кайсы йөрәк авыртудан кычкырып җибәрергә әзер булса да, үңәчләргә куллар белән басып, шул ачы авазны, шул агулы уйны томаларга тырыштылар. Һәр кайсы аерым-аерым, ләкин уртак тырышлык белән сыйны кабул иттеләр. Әйтерсең, өйдә элекке матур кичләрнең берсе. Әйтерсең, нәкъ элеккечә идән бетереп, тәгәрәп сөекле уллары йөгереп йөри. Җитмәсә, Марва элекке йокы бүлмәләренә чыгып, баягыча музыка җибәрде. Бу юлы да беренче мәхәббәт кабынган давыллы еллар авазы яңгырады. Дан приказ ему на запад, а ей в другую сторону. Бар иде бит, бар иделә. Ачлык, ялангачлыкны үчекләгән мәгънәле, хәзер билгеле булганча матур, гәрчә үкенечле еллар. Ишетелә, яңгырый бит әле. Шул чорларда гына тулысынча аңлашылган, көрәшле, фикерле, максатлы яшәү.
Жанның бөтен кәтүкләре дә әйләнеп бүләгән дәртле, мең өметле, иртәгә чыгасы кояш шикелле якты хыял, идеал дип йөртелгән иртәнге көн. Әмма дөрес әһәң бу юлда нишләптер бик озакка җитми. Бер урында әйләнә, ары китә алмый. В другую дип баш миендә бөтерелә. Уйнаткычның энәсе бер сырда әйләнә. Һәм бу әле генә түгел, вакытлыча гына түгел ахырсы. Гомерлеккә шулай булып чыкты. В другую сторону. Һәм ни өчендер күзләр әчтә. Әчетү яшькә әйләнмәсен өчен Марва күзләрен сөртеп куя, иреннәрен кыса. Һәм ана Денисның да чыраена җитдилек кайта. Бераздан соң ул табыннан кубып, зал түрендәге креслога күчә. Нәрсә уйлый ул шушы сәер минутта? Шунысы хак. Хатирәләр аның эчендә кешен югалтып бетермәгән бугай. Күпмедер вакыт ял иткәч, сулыш алгач, Анна табынны тәртипкә китерү шөгыленә керешсә, Марва ватык пластинка урынына тыныч авазлар гына ишетелерлек яңа пластинка куеп, Денис каршына килеп утырды. Нишләргә соң безгә? Сорауның нәрсә, кем хакында баруы әлбәттә ап-ачык. Әйе, нишләргә мөмкиндер? Мин үтенәм. Аптыраулы тынлык сәгать буе сузылгандыр кебек. Денис үзе өчен хәл иткеч мәсьәләне шишәргә тиеш иде. Моңарчы ул гомере буена бер генә нәрсәне дә үзе өчен файдалана белмәде һәм теләмәде. Дөресрәге, андый уйны башына да китерә алмыйча яшәгән кеше ул. Ә хәзер исә Марва, аның беренче яраткан кызы, беренче хатыны, каршында ялварулы күзләре белән томырайып утыра. Инәлеп карый, кайчандыр бик тә матур, бик тә якты, бик тә сөеп карый белгән күзләр. Әгәр юк дисәң, елап җибәрәчәк. Денис хатынның нык күңелле, кыядай какшамас кеше икәнен дә белә. Мәгәр бу юлы бирешәчәк. Үтенешен, ялваруын кире каксаң, соңгы көннәргәчә кичермәячәк, күзгә күренмәячәк. Ләкин икенче як шулай ук чигенүне кичерә алмый бит. Бирелгән ант, присяга бар. Ватаным өчен, халык бәхете өчен соңгы тамчы канымача көрәшергә ант итәм. Әгәр антымны бозсам, ватаным, халкым мине иң кырыс җәзага тартсын. Ант Денис Иванович Михайлов өчен ритуал гына түгел. Бу аның үз иманы. Беренче куркынычларга ук аны шул иманы алып кергән иде. Марва белән бергә. Шуңа күрә көтелмәгән сорау туды. Марва, син үзеңне революционерка дип исәплисеңме? Гаҗәпләнмичә нишләсен Марва? Ник алай сорыйсың? Беләсең ич. Тагын иштәсем килә. Исәплим әлбәттә. Бу юлга кирип китүнең сәбәпләре бар идеме? Әллә агымга ярепме? Сорауның булай куелышы тагын көтелмәгәнчә булып, икенчедән, ул бераз рәнҗетә торган тоелса да, бу минутларда түземсезлек эшне бузарга мөмкин иде. Шуңа күрә җавап җитди бирелергә тиеш. Минем бу юлга кирип китүем, диде Марва мәгънәгә басым ясап, тулысынча аңлы рәвештә булды. Тәгаен сәбәпләр мин әйтәм булгандыр бит. Сиңа сөйләмәгән идеммени? Сөйләгәнеңне хәтерләмим, бәлки онытылгандыр. Алайса сиңа төшереп карыйм. Денис креслодан диванга күчеп, хикәя дәвамында диван артына әле башын, әле кулын беләген куеп, ахрысы тойгыларга ук бирелеп утырды. Һәр хәлдә хәбәр аңа кызык өчен түгел, ә бәлки фикер ныклыгы өчен кирәк иде. Бер сүзне дә ычкындырмыйча тыңлады. Анна исә шәй әйберләре китерү шөгыленнән бүтәнне белмәгәндәй һәм белергә теләмәгәндәй шым гына йөренә бирде. Аннары кухня ягында йомылды. Хикәянең үзенә килгәндә, анысы булайрак иде. Марваның булачак әнисе Гөлсара кияүгә чыккач та, аның әтисе аларга, ягъни яшь гаиләгә, Алабуга шәһәрендә менә дигән өй салып бирә. Үзе Йырыклы дигән авылда тегермән хуҗасының ярдәмчесе булып кына эшләсә дә, зур хуҗа, язгы ташу вакытында урыныннан купкан турбинаны коткарам дип, бызлар белән аккач, аның улы кәеф сафа сөрүдән уза алмаганлыктан, чынлыкта үзе хуҗа иде. Тормышы мул, көйле. Аның ярдәме белән Марваның әти-әнисе дә интекми генә гомер сөрәләр. Әтисе тимерче, һөнәрленең көне бар. Әмма нәрсәдер җитми аңа. Нидер эзләп 25 яшьлек хатынын, 4 баласын калдырып, каядыр китеп югала ул. Марваның дәвәтисе салдырган шушы йортны исәпләмәсәң, калдырган бөтен байлыгы 25 сум акча. Дәвәтисе Марваның әнисен үз янына чакырса да, ире кайтуга өмет җуймаган әнисе иен ташламый, көтә.
Балалар ач булмасын дип сату өчен икмәк пешерә, прокатка машина алып кием тегә, бәйләү бәйли. Озын көннәр һәм төннәр буе шулай эшләп моңаеп ирен көтә. Ир күренми. Ир 17нче ел вакыйгалар эчендә кайный. 1918 елда ачлык кичергән Петроград эшчеләренә азык белән ярдәм итүче бригада комиссары итеп куела. Ил буйлата йөри торгач, Бөгелмә янындагы Бәйрәкә дигән авылга кайтып җиткән икән. Петроград өчен икмәк эзлиләр һәм тапканны җибәрә торалар. Бер мәлне әлеге шул авылда бер куакның бик күп ашлык яшергәнен беләләр. Керә булар ихатага, абзар кураны тентиләр. Табылмый икмәк юк. Марваның әтисе исә ындыр тирәсендә эзләнә. Һәм бер вакыт печән искерти яннан иптәшләренә кычкырып та җибәрә. Егетләр, ашлык монда. Егетләр шаулашып килгән арада каяндыр йорт хуҗасы килеп тә чыга һәм 3 җәпле сәнәк белән комиссарның аркасына кадап та өлгерә. Сәнәк гәүдәне аркылы тишеп чыга. Комиссар баскан җиреннән егылып, шул урында җан бирә. Егетләр кулак абзыйны шулай ук баскан төшендә атып үтерәләр. 13 яшьлек Марвага әтисе үлеме хакындагы шушы хәбәр килгәч, әтисенең эше аның эше булып әверелә. Ул революция каһарманы кызы. Ачларга, изелгәннәргә хезмәт итү, аларның киләчәге өчен көрәшү, әтисе язмышын кабатларга әзер тору, бөтен булганы менә шушы икән. Ләкин соңгы вакытта фикерләр үзгәреп тора. Аның әтисе каһарман булганмы, әллә талаучымы? Әйтү кыенлашты. Да дип сузып куйганнан соң, Денис та байтак вакыт бәлки шул хакта уйлана калгандыр. Марва аны ашыктырмады. Шулай булуы дөресрәк иде. Шактый озак уйлаганнан соң гына хикәянең эшен югалтмыйча, Денис шундый сорау бирде. Әгәр без аларны хаклы дип исәпләсәк, аңлап бетә алмадым бугай. Революция ачны, изелгәнне яклап, гаделлек урнаштыру өчен ясалды. Без хәзер шул кагыйдәбезгә хыянәт итәбезмени? Хәзер күп нәрсә үзгәрде, әхлак үзгәрде. Нәфес зурая бара, матур яшәп калырга агъва бар. Бүтәннәр яшәкә дип без дә пешраныйкмы? Бер генә чырак, без бит бары тик бер генә чыракта. Җитмәсә үзебезнең гаепне төзәтү йөзеннән. Вҗдан ул бар яки юк, чиста яки пешрак. Сыңыннан аны чистарту, ай-һай. Ул бит күлмәк түгел, балалар каршындагы гаебебез. Анысы гаеп микән? Вакыт җитмәү безнең аркадамы? Барыбер икәү бергә булсак вакыт табыла язган булыр иде. Без ике малай да безнең вҗданда. Алай гына микән? Өлешчә булса да җитеп арткан. Денис үзен пишмакка кысырклангандай тойды бугай. Да, шайтан алгыры дип, үзенә хас булмаганча үртәлде. Диванның бер төшеннән икенче төшенә шуышты. Марва аның хәленә керүне тиеш санап тагын ашыктырмады. Көтте. Һәм Денис бераз тынычлана төшкәнне, нәрсәдер әйтергә җыенганны сизгәч кенә, кирәкмәгәнне әйтә күрмәсен дип бүлдерергә ашыкты. Үтенәм. Денисның тел төбендәге баягы сүзен бүлдереп, дөрес эшләгәнлеген, Денисның икенче төрле фикергә күчә башлавын, аның икеләнеп торуыннан шамалау җиңел иде. Әнә бит, икеләнүе чырайына ук чыккан. Алайса, әгәр үлгән егет гариза бирмәсә, үлгән егет гариза, әнисеме, туганнарымы? Әле гариза юкмы? Әлегә юк. Булуы мөмкин судка. Шуңа күрә сөйләшеп карарга кирәк. Шулаймы? Һәр хәлдә тырышып карау зыян итмәс шикелле. Мин риза. Иртәгә үк эзләп табам, син үзеңчә карарбыз. Марвага шушы җитеп тора. Элекке ирнең кем икәнен яхшы белгән Марва шунысына канәгать. Денис Иванович димәк, кулыннан килгәнне эшләячәк. Анна Ивановна әйтүенчә, Гайсаның әнисе күп еллардан бирле урта мәктәптә җыештыручы булып эшли иде. Анна Мелсны беренче, икенче классларда укыганда озата бара, каршы ала торган иде. Баланы көткән арада аз-маз сүз алмашырга да туры килгәне бар. Гади татар хатыны. Аннаның үзе кебек үк, дөньяга дагъвалары зур түгел. Җан асрарга ризык, йоклап ял итәргә урын булса, шул җитә. Мәктәпкә кояш белән торып юл тоттылар. Анда балалар күренгәләгәнче, класслар чиста, идәннәр юылган яки себерелгән булырга тиеш бит. Җыештыручының эше иртә бетә, китеп барганчы күреп калырга кирәк. Мәктәпкә барып кергәч тә, Марва аскы катта төрле стендлар, күргәзмә әсбаплар карап калса, Анна бүлмәләр буйлап Гайсаның әнисен эзли китте. Һәм озак көттермичә урап та килде. Хәбәре шул: ханым тиз арада аска төшәчәк. Марва сәгатенә карады.
Дәресләр башланырга әле байтак вакыт бар. Ләкин монда юл өсте рәтләп сөйләшеп булмас. Өске катта берәр бүлмәме, аулаграк пычмакмы табу хәерлерәк булмагае. Анныга нәрсә? Күнде. 3нче катка күтәрелделәр. Гайса әнисе җыештырган класс ишеге әллә кайдан күренеп тора, ачык. Коридорның азаккы бүлмәсе. Якынлашканда нишләптер адымнар акырнайды. Ничек итеп, җәрәхәтле ана күңелен рәнҗетмәслек сүзләр табарга. Килгәнне сиздереп, Марва ачык ишекне шакып куйды. Эчкә уздылар. Исәнлек саулык сорашкач, Анна аларны таныштырды. Хатынның исемен Марва үзе сорады. Халисә икән. Апа да, сеңел дә түгел. Өлкәнрәк тыелса да, яшьтәш чамасыдыр. Шуңа күрә Марва аның исеменә бүтән эпитетлар кушмыйча сөйләшергә тырышты. Беренче сүз итеп, ана кешенең чүпрәк сыгып шуны себерке таягына лентяйкага каптыруын күзәткәннән соң, Халисә, бәлки бераз утырып торырбыз диде. Һәм үзе якындагы парталарның берсенә килеп утырды. Себеркесен ышкындырмаган хәлдә 2 парта ара калдырып, Халисә дә утырды. Чыраенда чак кына гаҗизлек, нәрсәнедер аңларга тырышу сизелә иде. Мин үзем гомер буе дигәндәй укытучы дип башлады сүзен Марва. Сезнең улыгызны укытырга туры килмәде. Туры килү дә мөмкин иде. Улы турында сүз чыккач, әни кеше шундук елап та җибәрде. Күзләрен сөртим дигәндә, себерке сабы ышкынып, дөпелтәп төште. Өч хатынның өчесе дә кинәттән сискәнеп куйдылар. Ләкин Марва фаҗига тойгысына ирек куймас өчен сүзен дәвам итәргә ашыкты. Мин сезнең кайгыгызны уртаклашам диде ул ихлас күңелдән. Ныграк булырга тырышыгыз инде, Халисә. Артык үзгәләнмәгез. Рәхмәт әйтергә зиһене җитмәгән Халисә җавап урынына тагын сызланып кына куя алды. Әңгәмә бер генә яклы булып кала бирде. Шулай да хәлне дөрес аңлаган Марва Халисәнең каршына ук килеп басты. Аңлыйм, Халисә, шундый зур фаҗига. Алла ярдәм бирсен. Шунысын да әйтим. Бу зур фаҗига минем башка да төшкән кайгы. Халисә күз күтәреп карагач дәвам итте. Сезнең улыгыз белән минем улым бик якын дус булганнар бит. Сезнең улыгыз Мишам әллә? Әйе. Ул урыс малае түгелмени? Мондый сорауга гүяки җавап таба алмыйча, Марва сүзне икенчегә борырга тиеш тапты. Теге усал егет аларның дусты булган икән. Костян әйтәсездер. Гайса аның исемен әйтеп үлгән. Үзем эчендә фаҗига дигәнем шул, Халисә. 2 дус сугышып киткәч, эчкечелек аркасында минем улым кыйналганны яклый алмаган. Моның өчен сездән мин гафу үтенергә килдем. Гафу итегез, Халисә. Гафу дипни, мин үзем тәрбияче булмасам, бәлки ихтибар итмәгән булыр идем. Һәркем үзе өчен үзе җавап бирә. Рәнҗетелгәннәрне якламау һәркемнең үз эше дип исәпләргә була. Ләкин бит мин педагог. Беренче чиратта үз улымны чын кеше итеп тәрбияләргә тиеш идем. Ләкин чынлыкта алай килеп чыкмады. Менә минем улым кирәк вакытта үзенең дустын яклый алмаган. Хулиганнан курыккан. Куркыныч каршында үзен ир-егет итеп күрсәтә алмаган. Менә шуңа күрә бик җайсыз булды миңа, уялдым. Сезнең алдада бик кыен хәлдәмен. Шуңа күрә дә бу сезнең хәлегезне белү өчен дә, гафу үтенер өчен дә килүем. Улым исеменнән үтенәм. Сез аңа кирәк чакта ныклык күрсәтә алмаган өчен ачуланмагыз. Икенче вакыт ул акыллырак булыр. Икенче вакыт дип Алла сакласын диегез. Мондыйны бүтән аңа да, бүтәнгә дә күрсәтмәсен. Шулай диегез. Шулай дим, шулай. Бик дөрес әйтәсез, рәхмәт. Үзебезнең гаебебезне белеп, сезгә азмы күпме ярдәм күрсәтмәкче идек. Ярдәм, нинди ярдәм? Җиназа чыгымнарына таш куярга акча байтак кирәк булачак бит. Институттан бераз ярдәм булыр дигәннәр. Җитәрлек булмый ул. Иш янына куш, бераз миннән. Менә инде рәхмәт төшкерләре. Зинһар дип сорыйм, Халисә. Карышмагыз инде, алыгыз. Худайның изге бәндәсе икәнсез, рәхмәт яусын. Тик кирәкми. Аны кайчан түләп бетерермен? Юк, әҗәткә түгел, бөтенләйгә зинһар. Менә инде нишләргә дә белмим, аптыраган. Бер дә аптырыйсы юк, минем улымнан дусты Гайсәгә ярдәме дип белегез. Шул сүзләр белән Марва акчаны Халисәнең алъяпкыч кесәсенә салды. Халисәнең чынлап та нишләргә белми интеккән көне. Алла бәндәләре, бигрәк инде, бер дә юкка шул хәтле акча бирәләрмени дип пайпылдады. Үзенең әллә көләргә, әллә еларга җыерылган битләрен сыйпаганда итеп. Нишләп бер дә юкка булсын? Шундый зур югалту кичереп, әз булса да ярдәм булсын дип кенә. Мондый хәлдән беребез дә хали түгел. Алла сакласын. Рәхмәт инде алайса. Ходай үзегезгә әҗерен кайтарсын, исән чакта да, кыямәттә дә. Шулай гына була күрсен дип, Марва китәргә җыенды. Киткән артыннан китеп булмый, бик бетерешмәгез, түземлерәк булырга тырышыгыз инде.
Исән чакта адәмчә яшәргә тырышыйк. Ярый, исән булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт яусын. Сезгә Ходай көтелмәгән җирдән бирсен. Кузгалдылар. Әмма ишек төбенә җиткәч, Марва Халисә янына яңадан борылып килде дә, сер әйткәндә ярым пышылдап: "Халисә, шуны сорарга онытканмын икән, гафу итегез. Бер генә секунд. Әйе, сорыйсым калган", диде дә үзе тагын тотлыга язды. "Теге хулиган егетне әйтәм, аны судка бирерсезме икән?" Ләкин Халисә җавапны һич зарыктырмыйча әйтеп салды. "Юк инде, нинди суд ди ул? Мин андый эшнең рәтен белмим дә, шуның артыннан йөрсәм, бөтенләй бетәм дә. Үзләре карарлар. Суд кешеләренә әйтәм. Бәлки, булай әгәр кирәк дисәгез, гаризаны үзем язышырмын дигән идем. Кирәк булсам нитсәм. Аннаның өен беләсез, аның аша хәбәр итәрсез. Кирәк булмас, Алла боерса. Кирәк була калса гына дим. Рәхмәт әйбәт ниятегезгә, исән булыгыз. Сау булыгыз." Алар аскы катка төшкәндә баскычлардан балалар күтәрелә башлаган иде инде. Тышта шаугыр. Яшәргә көч бирә торган ихлас бәхетле авазлар якты көнне яңгыраталар иде. Шулай да Марваның чырае килгән чактагыдан ныграк яктыра алмады. Берничә урам узганнан соң да ләм-мим сүз әйтмәүеннән гаҗизләнгән Анна хәлне аңлый алмыйча интекте. "Әйбәт сөйләштегез лабаса." Халисә үзе дә Божья коровка рәхмәт әйтеп калды. Тагын ни кирәк? Анна үз соравына җавап алмыйча, тагын да сораулар белән дин көтмәсен өчен Марва томанлырак фикер белән котылырга теләп, "Үзем дә белмим, Анна", дип кенә куйды. Тагын бераз атлагач, автомат телефон күреп, шунда тайпылды. Номерлар җыйды. Чыбыкның теге очында кирәкле кеше тавышы иде. "Да", дип эндәште металл аваз. "Хәерле көн, Денис Иванович." "Да, мин тыңлыйм. Мин автоматтан, мөмкинме?" "Да, так, слушаю. Үзем күрергә тиешле ханымны күрдем. Бернинди гариза булмаячак." "Я вас понял, до свидания." Шуендай сүз, анысы да кызганып кына әйтелде. Шундый кырыс сүзләрне дә исәпләп файдалансыннар инде. Бар икән. Шушы минутта Марваның җимерелгән кәефе актарылып ук чыгып, ул бала-чага мисалында борынын тарткалап куйды. Йөрәге авырта ахыры. Алай-булай егыла күрмәсен дип Анна үзе җитәкләгәч тә карышмады. Ярдәмгә ул чынлап та мохтаҗ иде. Өйгә көч хәл белән тәмам алҗып кайтып керде. Кайтып кергәч тә аякларын салды да караватына кичә үзе йоклаган урынга ауды. Капланып яткан килеш нәкъ сабыйларча сулык-сулык еларга кереште. Анна нәрсә эшләргә, нәрсә әйтергә белмичә басып торды да үз ягына чыкты. Бушансын азрак дип уйлады ул. Чуан тулып тишелсә, тәннең авыртуы кими. Хәерле булсын, исән булсын. Марва үзе исә ялгызы калгач, бөтенләй тугарылып, кычкырып ук еларга кереште. Үкси-үкси елады. Тамагына бернинди көч, ихтияр белән тыя, җиңә алмаслык рәнҗеш җыйналган иде. Рәнҗеш үзенә, иренә, заманына, тагын әллә кемнәргә, әллә нәрсәләргә. Һәм ахрысы тәкъдиргә рәнҗеш. Әхсән Баянов. Урланган ай. 4-нче бүлек. Марва телефоннан шалтыратканның 2нче көнендә, иртә белән кизү торучылар рапортыннан соң Денис Иванович янына урынбасары Марсель Валиәхмәтов керде. Константин Малышев белән Миша Михайлов өчен урынбасар үзе алып бара икән. Ул менә нәрсәләр хәбәр итте. Беренче сорау алуда Малышев күрсәтмәсе шундый. Гайса Хафизовка без бернинди җәрәхәт ясамадык. Бокс перчаткалары киеп, шаярып кына бокс ярышы уздырдык. Бераз гына уйнагач та Хафизов егылды. Җиттеме, җиңелдеме дигәч, көрәшне дәвам итте. Тагын бераз тәпәләшкәч, тагын ауды. Хушына килгәч, безгә хәтере калып кайтырга чыгып китте. Калганын без белмибез. Бу уенда Михаил Михайловның катнашы нинди дигән сорауга ул судья булды дип җавап кайтарган. Экспертиза нәтиҗәләре башкача күрсәтә. Кагыйдә белән тыелган урыннарга күбрәк эләккән. Җинаят корбанының бавыры, хәтта бавырдан түбән тешләре, хәтта бирләренә кан сауган. Колак борыннары кагыйдәгә ярашлы рәвештә җәрәхәтләнгән дисәк тә, зарарланган башка урыннар җинаят эше кузгатырга мөмкинлек бирә. Денис Ивановичтан фикер көтеп Валиәхмәтов бераз тынтырды. Ләкин башлык иптәш шуннан соң дигәндәй каккач дәвам итте.
Икенче сорау алганда күрсәтүләр бераз үзгәрде. Экспертиза нәтиҗәләрен әйткәч, Малышев: "Без бераз гына салган идек, бәлки сугулар тиешсез урыннарга да эләккәндер" дигән чигенеш ясады. Димәк, Миша Михайлов та судья буларак кагыйдә бозган булып чыга дигән сорауга әйе дигән җавап алынды. Денис Иванович сорау алу белән канәгатьме, түгелме икәнен тиз генә сиздермәде, уйлана калды. Вәлиәхмәтов турысын сорарга мәҗбүр. Нишлибез? Сорадыгызмы, Михайлов Малышевка тиешсез урыннарга сугарга команда бирдеме икән? Сорадык. Теге төшкә сук, бу төшкә сук дигән команда бирелмәгән. Бу җавапның Мәлих өчен уңай хәл икәнен һәм Денис Ивановичның нәкъ шуны ишетергә теләвен аның чырайына карап сизәрлек түгел иде. Киресенчә, кыя тагында какшамастайрак ныгыды. Чырай мәрмәр килеш калды. Тагын көттереп кенә әйтелде фикер. Булай булгач, хәл үзгәрә бит. Әйе, Миша Михайловка кагылышлы әлеге детальләрнең искә алынуы мөмкин. Һәр хәлдә аңа кагылышлы дәлилләр юк, шулаймы? Мин сезне дөрес аңладыммы? Дөрес аңладыгыз дигәнен иптәш урынбасар сизми дә калды. Мөгаен бу чиракта башлык фикере юнәлеш биргәндер. Ләкин ничек булса да хәзер сүзне туры әйтергә җай туды. Шулай булгач, дип уйланган рәвештә әйтеп куйды башлык. Шулай булгач, яңа нәтиҗә сорала. Аңлыйм, аңладым, Денис Иванович. Нәтиҗәне ясарбыз. Миша Михайловтан шулай да шәһәрдән чыгып китмәсен өчен расписка алырга кирәктер. Шулай, Денис Иванович, алырбыз. Шул сүздән соң китәргә дип аяк ура баскан урынбасарны Денис Иванович кул изәп яңадан утырырга мәҗбүр итте. Тагын бер сорау калган, Марсель Валиевич. Җинаят корбанының ата-аналары белән сөйләштегезме? Алардан бармы гариза? Хафизовның әнисе бик динле хатын булмагае. Ахирәттә Ходай тиешлесен үзе карарды. Гариза язып, җәфаланып кына улымны кире кайтарып булмас бит ди. Бүтән туганнары юк. Анысы алар эше. Хәзер икенче нәрсә. Малышевка кагылышлы юнәлеш ничек? Хафизовның бакчадан үз аяклары белән чыгып китүе ышандырамы? Сыгыннан хулиганнар кулына эләгү ихтималы ничек? Андый мөмкинлек тә күздә тотыла. Ләкин хәзергә андый фактлар юк. Киресенчә, Хафизовның медицина персоналы алдында ап-ачык әйткән сүзе бар. Сезне кем кыйнады дигән сорауга ул Малышев үтерде дип җавап биргән. Аңлашылды. Эшне дәвам итегез. Кагазларын тиз генә җыеп, урынбасар җәһәт чыгып китте. Шунда ук кизү милиционер кирип, сезнең яңа кирергә теләүчеләр бар иде. Нишлисез, кертергәме дип сораган иде. Денис Иванович кискен рәвештә кул селтәде. Юк. Шуннан соң ким дигәндә ярты сәгать терсәкләре белән өстәлгә таянган хәлдә ике кулы белән башын учлап хәрәкәтсез утырды. Бу минутлар аның өчен коточкыч авыр мизгелләр иде. Ул үз гомерендә беренче мәртәбә тикшерүчеләргә үз ихтияры белән юнәлеш бирде. Урынбасар моны сизмәде дисәң дә сизеп, әлбәттә исенә төшерәчәк. Кайчан булса да, әйе, закламыйча. Нәтиҗәләрне төсмерләргә, ярым тоннарга бүлгәләмичә ясаган нәтиҗәсен уенда кабатлый башын күтәрде. Өстәлдәге документларны тимер шкафка салгач, акрын ишеккә таба атлады. Кабул итү бүлмәсенә чыккач, кизү милиционерга: "Мин эш белән авылга барып кайтам, сораучыларга әйтерсез" дип китеп барды. Киткән җире исә нибарысы үз ие иде. Иендә бер үзе ята тора көн уздырды. Хатыны калдырган ризыкларын җылытып ашады. Шәй кайнатып эчкән булды, душта кыйнган булды. Ләкин үзеннән җирәнү хисе күңелен һаман булгата иде. Хатыны кайтып хәл сорашкач та, бөтенесе үз урында дип сырт кабартудан башка нәрсә эшләмичә һәм сөйләшәсе килмичә, кичке һавада йөргә чыгып китте. Сораучылар булса, мин авылда дип өстәде. Соң кайтты, эшкә иртә китте. Урынбасар белән кичәге очрашу нигезендә Миша Михайловны иреккә чыгарганнар иде. Тагын ике хулиган кулга алынган. Шушы хәбәрләрне җиткергән кизүләргә Денис Иванович булды, искә алынды, тикшерүчеләр керсен дип операция вәкилләрен кабинетка чакырды. Гадәти, көндәлек эшләр дәвам итте дияргә кирәк. Марва белән Анна иртәнгелекне ашарга утырганнар гына иде, тәрәзә аша ниндидер күләгә узды. Күзләре табынга төбәлгәнлектән шәйләми калдылар. Күп тә үтмичә, күләгә тәгаенләшә башлады. Күтәрмәдә, болдырда, ишек катында адымнар дөп-дөп, идәгеләрнең йөрәге дә дөп-дөп. Нәрсәдә булса уйлап өлгергәнче ишек ачылды. Дигәнче, уйга килеп киткән өмет акланып та куйды. Ишек төбендә ул, аларның сөекле уллары Миша, Мәлих. Хатыннар ишәсе шәйләрен куеп, икесе бер юлы сикереп тордылар. Ишек төбенә атылдылар. "Эй, улым, улым" дип, иң алдан Мәлихне Анна кочаклап алды. "Кайттыңмы, балам? Дөрес эшләгәнсең, рәхмәт. Менә бит, Эй, куркыттың да инде. Котны чырдың. Ярый, курку белән кутылгач бик әйбәт. Хәзер акыллырак булырбыз. Шулай бит, улым? Шулай диген, балам.
Шул рәвешле Анна пайпылдый Мәлихне кочаклый да сөя. Мәлих ычкынган сайын тагын барып кочаклый. Марвага исәнләшергә дә чират җитми. Тик тора бер кырыйда ана кеше. Мәлих үзе дә әнисе янына килергә, исәнләшергә ашыкмый. Бераздан соң Анна рәхәтләнеп сөенгәч, күңеле булганчы матавыклангач һәм «Я, әниең белән исәнләш инде» дигәч кенә, ана белән бала бер-берсенә якын килделәр. Мәгәр кочаклашулар ул хәтле кайнар була алмады. Мәлих кул гына биреп, әнисе аның аркасыннан кычкач та каткан килеш басып торды. «Я, юын инде, бергәләп чәй ичик» диде анасы. Нишләптер тыныч кына һәм артык сөенеш сиздерә алмыйча. Шатлык зур булса да, улының Аннага чын җылылык, үзенә салкынчарак мөнәсәбәт сиздерүе эчкә ниндидер шомга охшаш тоем барлыкка китерде. Йөрәккә бик кечкенә шырпы кадалгандай тоелды. Аны моны сизмәгән малай һич тә уңайсызланмыйча, «Юынам хәзер» дип, иң башта күлмәген салып атты да, ванна бүлмәсенә кереп китте. Анна белән нәнә аның шабыр-шыбыр юынганын тыңлап, елмаешып шатлык кичерделәр. Шәй онытылды. Марваның бая йөрәген шәнчеп куйган хәтер калу кебегрәк нәрсә дә тиз үк юкка чыкты. Бәхетлеләргә куаныч истәп Мәлих тастымал белән сөртенә алар каршына килеп басты. Анна шунда гына аңа алмаш күлмәк кирәклеген төшенде. Онытып торам лабаса балама күлмәк бирергә, хәзер балакайым бер генә минут. Шулай дип җәһәт кенә залдагы шкаф тартмаларын ачты да, тиз арада тиешле күлмәкне табып, Мәлихкә сузды. Калганы сүзсез аңлашылганча бәхетле шимлек булган шәй янында матур гына сөйләшеп утырдылар. Марваның берничә мәртәбә кабатлаган сүзе шул булды. «И котны алдың да инде, үзең дә шулай ярыймыни? Ладно, мам, хватит об этом. Хватит, бик хватит. Моннан соң акыллырак булырсың. Бәлки әле монысы хәерлегә булыр. Уеннан уймак чыкканын башта ук белеп тору файдага китәр». Улы аның сүзен кабул итәме, юкмы икәнен белмәгән килеш, ана кеше вагазны өсти торды. Дәүләт имтиханнары җиткәч кенә котышты, институтны бетерә алмыйча кала дип. Бер калдымы аннары суына ул. Калган эшкә кар ява әйбәт булды. Куркуыбыз кысыр булып чыкты. Безне бүтәнчә акылга утыртып булмагандыр күрәсең. Дөресме, улым? Дөрес дип куйса, теле кырмас иде дә бит, ләкин малай әнисенә кырын карап кына күз ялтыратты да, мәгънәсез рәвештә, исән булсак, үлмәбез дип елмайган булды. Шаярта белә янәсе. Ашап эчкәч үз бүлмәсенә кергән иде, ядрәдәй атылып кире чыкты. Минем картиналар кая куйдыгыз? Әнисенә ачулы карап, ни өчендер ике кулын өскә күтәрде. Синең эшме бу? Минем эш. Пычрак сүрәтләргә карап, җаны әшәкләнмәсен дидем. Кайда сүрәтләр? Йыртып аттым. Син, мам, дурыш толи акылыңдамы? Аларны бүлмәгә бүтән кертергә рөхсәтем юк. Синнән кем рөхсәт сораган әле? Кинәт телсез калган ана урыннан кубып диванга күчте һәм читкә борылып, улына борылып карамас булды. Улы исә һаман үз хакында гаваламакчы. Шундый әйберне йыртып ташларга. Хәзер аның бер-берсе ничә сум тора, беләсеңме шуны? Сатып йөрмәкче буласыңмы шуларны? Йөрисе дә юк. Бүген әйтсәң, иртәгә 100 кеше килеп, кулың ниең белән йылкып алырга торалар. Сатсаң, бүлмәдә тотарга димәсәң, сүз бирсәң, бирәм тап кына, кайтар кире. Кайда? Чыланда, шкаф башында. Атылган ядрәдәй чыгып та китте малай. Һәм озакламыйча авызы колагына чайрылган хәлдә килеп тә керде. Молодец, мам, әрәм итмәгәнсең. Ә син сүзеңдә торырсыңмы? Ярый, мам, карарбыз. Мин институтка. Анда исемлектән сызып ташламасыннар. Малай идә 1000 төрле сорау калдырып чыгып та сызды. Адым тавышлары тынгач, Анна татарчалап, Аллаһ Тәгалә акыл бирсен дип чукынып куйды. Марва шулай гына була күрсен дип авыр көрсенде. Хатын кызга эш таба алмыйча интегәсе түгел бит. Анна кибеткә чыгып китте дә, бөтен хәсрәт Марваның үз өстенә калды. Хафалы сорауларның иге-чиге юк. Ничек дип, нәрсә әйтеп чыгардылар икән малайны? Бөтенләйгәме, әллә? Алла сакласын. Дениска шалтыратып карыйммы дип та уйлаган иде дә, тик ул уйдан тиз кайтты. Эшне бузып куюың бар. Денис Иванович тотынган икән, бөтенесе тәртипле булыр. Әдәм баласы шул инде ул. Үз бәхетенә үзе ышана алмыйча интегер. Булганына шөкер итеп, кулыңдагының кадерен белү зарур юк исә. Син дә шулай юк кайгы белән баш ватмыйча үз кирәгеңне кайгырт. Син бит монда гомерлеккә килмәгән, мәктәбең көтә, укучыларың. Алар Мәлих кебек сатулашмыйлар. Алла урынына күреп ихтирам итәләр, авызга гына карап торалар. Һәр сүзне күңелләренә сеңдерергә тырышалар. Тәкъдир шулай кушты ки, Мәлихне үзенең бердән-бер баласын ана кеше үзе теләгәнчә тәрбияли алмады. Хәзер исә ката башлаган буыннарны төзәтү, ай-һай.
Мәктәп исенә төшкәч, Марва җитез генә атлап билет кассасына юнәлде. Алып та кайтты билетны. Кичке чәй вакытында шул хәбәрне улына җиткергәч, улы күз тимәсен әдәпле генә: "Шулаймы, имам, нишләп алай тиз?" дип, күңел өчен булса да ризасызлык сиздергәндә әйтте. "Эш бит, балам, пенсияга чыкмадыңмы әле?" "Чыктым да, укытам әле. Эшсез тору читем бит." "Аха, иртәгә дим, самолетка бәлки затырсың." Менә эш нәрсәдә икән. Минем мам иртәгә политэкономиядан консультация, озаталмам инде, ачуланмассың." Ни әйтсен ана кеше, иреннәрен кысып кына куйды. Чәй эчкәндә чәчәде. Чәчәгәч йөткерә-йөткерә ванна бүлмәсенә кереп китте. Тамак төбе тәмам йөткереп интектермәс булгач кына залга чыкты. Бу вакытта малай үз бүлмәсенә кереп киткән иде. Озакламыйча шул яктан ук күк күкрәвенә тиң шартлау дөбердәү ишетеп сискәнде ана. Ике колагын бер юлы каплап, диванга баш терәде. Иртәгесен самолетка аны Анна затты. Алай-булай суд була калса, Анна игә телеграмма сугарга тиешлеге хакында сүз беркеттеләр. Эш урынына түгел, мәктәпкә түгел, игә әлбәттә. Игә җибәр телеграмманы дип кабат-кабат кисәтте Марва. Ярый, борчылма, Марвушка. Синең идә булуыңа караганда, эштә булуың күбрәк. Шуңа күрә тегесен эшеңә җибәргән идем. Монысын кирәге чыкса, игә җибәрермен. Онытма. Оныта буламмы, борчылма. Шул арада эфир аша көр һәм матур хатын-кыз авазы пассажирларны самолетка утырырга чакырды. Алабугада эшләрнең киләне язганын үз күзе белән күргәч, сәгать көндезге 4ләрдә үз өенә кайтып кергәч, инде үз урынына кайтырга тиеш булса да, мәгәр алай килеп чыкмады. Йөрәге буш иде, җилкенеп куйды. Тын бүлмә әйтерсең жуылды иде. Моннан берничә көн элек юл чыкканда җан ничек ашкынса, хәзер дә шулай. Үңәшне нидер кыса, күңел гүяки нәрсәдер сизенә, гүяки аны монда да яман хәбәр көтә. Нәрсә, нисең? Ләкин мондый яман шик белән килешәсе дә килми. Күңел үз сизенүен җипләмичә әйбәт хәбәрләр көтә, матур үзгәрешләр көтә. Ялгызлыктандыр дип уйлый Марва. Бүтән нәрсәдән булсын? Алабугада нәрсәседер онытылып калды шикелле. Җанның бер өлеше шунда калды кебек. Улы белән, ире белән, Анна белән кайчандыр бергә яшәлгән бәхетле матур тормыш калды. Бәхетле матур тормышның моңга әйләнгән яткәре калды. Анысы партизанка һәм комсомолка Гөлсара исемле җырлар язылган пластинка буладыр. Шуны уйнатып караганнан соң инде күптән йокыга талган тойгылар кабат уянды бугай. Үзәк üzелеп шул көннәргә, элекке сөйнешләргә кайтып килә башлады. Мөмкин түгел икәне дә билгеле. Мәгәр билгеле булган кие шул булмаска тиешле нәрсәгә тартыла күңел. Җилкенепме җилкенә. Ул пластинка Малихкамы, Аннагамы, Денискамы кирәкле. Аларның һәр өчесе өчен ул пластинка тишекле бер тиен. Әгәр дә Марва алып китәм дисә, аны беркем дә кызганмас иде. Ә бит әле тагын шунысы бар, пластинка Денис бүләге, димәк, Марваның тәгаен үзенеке. Менә шул җыр калган Алабугада. Әгәр аны алып кайткан булса, йөрәк бәлки булай җилкенмәгән булыр иде. Язмышның үзенә охшаш җырны тыңлап мавыгыр, юаныр иде. Ә булай исә бөтенләй шыдар әмәл калмады ләбаса. Ялгызлыкка түзә алмыйча, мақмай шикелле улап җибәрерсеңмени? Битен кулын югач чак кына эчтәге ут сүрелә төшкәндәй тоелса да, күңеленең үз урынына тиз генә утырачагына ышана алмаган Марва юл киемнәрен алмаштырып киенде дә урамга чыгып китте, мәктәпкә. Анда кешеләр китеп бетмәгән иде әле. Укытучыларның кайберләре кире килгән, шулай ук бер башларына урын таба алмаганга күрәдер бәлки. Һәр хәлдә тормышының бик тә кызык булуыннан түгелдер. Улларның шулай. Ә балаларныкы ничек булыр? Аларның күрәселәре алда әле. Шулай да мәктәп коткара яза шул. Менә Марвага җиңелрәк булып китте. Укучылар исәнләшкәч, изенә хәтта елмаю галәмәтләре чыкты. Директор инекәш белән сөйләшеп утырганда исә, элекке Марва басынкы, тыйнак, тыныч Марва Артемовна үзенә кайтты, үз асылына. Рәхмәт, мәктәп. Марваның бөтен тормышы элек тә синдә иде, хәзер дә шулай булып калды. Иртәгесен исә күңеленең үз урынына тәмам утырмыйча хәле юк. Чөнки ул үз урында, кара такта эргәсендә, өстәл янында. Патша да үз тәхетендә үзен булай бәхетле тоймагандыр мөгаен. Ә Марва туя. Күкрәгенә журналны рәхәтләнеп кыскан хәлдә коридор буйлап атлаганда, класс ишегеннән узганда ук шул хисне тоеп атлый. Башта инде бернинди күләгәле уй кала алмый, чөнки Марва Артемовнаны сәламләп класс аяк үрә баса. Шатлыклы ничә күз аңа яшәү дәрте сирпи. Исәнмесез, кадерле балалар? Бүтән чакта кадерле кадәресе әйтелми иде әлбәттә. Ә бүген әйтелде менә.
Тойгылар хәерлегә күрә уртак иде бугай. Балалар үзләре дә "Исәнмесез, Марва Артемовна, нишләп озак йөрдегез?" дип сагыну сиздерделәр. "Туры килде шул", дип ихлас сөенде апалары. Шул арада сагынып өлгердем. "Сезсез, күңелсез икән", дип тә куйды. Бүтән вакытта бу сүзләр әйтелмиләр иде. Шулай итеп, бүген эшкә аеруча зур теләк белән керештеләр. Укытучы да, укучылар да. "Башлыйбызмы? Дежур кем?" Дежур кыстырып класста бөтен кеше дә бар дигәч, "Кай төштә калдык әле без?" дип сораган булды. Алмашлыкларда тукталдык. Кабатлау дәресе иде. Ул шулай дәвам итте. Марва Артемовна кара тактага барлык килешләрне тезеп, баш килеш турысына сам, сама, он, ана дигән алмашлыкларны язып куйды. "Төрләндерегез." Класс дәфтәрләргә иелде. Укытучы бүтән эш юклыктан дәреслек битләрен актаргалап, узган сәхифәләрне барларга тырышты. Укытучы сама алмашлыгын үзе дип фаразлый. Һәм сез аны карагыз, төрләндереп, мөмкинме? Тормышта Марва һич тә төрләнә белмәде. Гел үзе булып яшәде кебек. Ә чынлыктан ничегрәк икән? Уе ихлас, балалар белән мөнәсәбәте һәрчак әйбәт булды. Укучыларын ул яраткач, балалар аңа шундый ук ихтирам белән җавап бирә килделәр. Гомер буе шулай булды. Гәрчә кайбер хатирәләрне искә төшерсәң, бүтәнчәрәк булырга тиеш кебек тоелса да, гәрчә аның педагоглык хезмәте икенче төслерәк башланса да. Атасыз калган гаиләнең хәле билгеле бит. Бигрәк тә бөтен ил ашка интеккәндә. 4 баланың икесе үлгәч, Марваны әнисе үзенең бер Катя исемле танышына бала карарга җибәрде. Аңа 7 яше тулып кына килгән сабыйга 2 ир бала тапшырдылар. Берсе 4, икенчесе 2 яшьлек. Билгеле инде, уйнап көлеп, шаярып, аунап, мәтәлчек атып мәш киләләр. Марваның үзендә алар исәбендә дияргә кирәк. Ләкин уеннан уймак чыга башласа, тәртипне ул урнаштырырга тиеш. Җавапны ул тота. Шулай бер көнне 2 малай пыр тузып сугышып китте ләбаса. Мөлкәт өчен бара сугыш. Кайчандыр бик электән калган сүрәт бар иде. Тырна төлкене, төлке тырнаны кунак итә. Нечкә авызлы шүлмәктән үз сыен рәхәтләнеп эчә тырна дус. Ә төлке аның янында нишләргә белмичә әтәләнә. Шул сүрәткә 2 малайның һәр кайсында хуҗа буласы килеп, берсе икенчесен сүрәтне тотып карау бәхетеннән үк мәхрүм итмәкче. 2 яшьлек Толядан 4 яшьлек Коля мөлкәтне талап алды да, йортның икенче ягына ук чыгып качты. Рәнҗетелгән, таланган Толя шыелдап, абис артыннан тыраклады. Алпан тилпән килеп җиткәч, абисын таламакчы. Кагазның бер башына эләктергән иде, бер читеннән кагаз умырылып та чыкты. Бөтен мөлкәт гадел хәл ителде югыйсә. 2гә яртылашка бүленде. Һәр кем кулында үз байлыгы. Мәгәр сугыш дәвам итә. Кулаклардан, чәчләрдән тартышып, изүләрдән, якалардан, итәкләрдән йолкыш, ул тавышлары, чинаулары, суйган чакта кычкырган чучкадан яманрак чыелдылар. Колак пәрдәләре йыртылырлык. Марва түзә алмады. Үзенең дә каны кызып китеп, 2 малайның икесенең дә җилкәсеннән эләктереп, 2 кабак башны бер-берсенә бәргәләргә кереште. Шулай ул янәсе тәртип урнаштыра. 2 баш дыңк-дыңк. Балалары өчен җан аткан Катя апа мич каршында камырмы баса, токмачмы җәя иде. Сугыш дәрте, тәртип урнаштыру гамәле инде аңа күчкәч, аның йөрәгендә ут булып кабынгандыр күрәсең. Кулларын җилкәләрдән ычкындырырга өлгермәгән Марва өстеннән ажгырып килүе булды, һәм күз ачып йомганчы Марваның үз башы дыңк итте. Уклау белән тындырган икән апа. Һәм кул дигән арада сөяксез шикелле асылынып төште. Уклау төшкән арада кыз үзенең уң кулы белән башын тотып өлгергән икән. Инде Марва кычкыра, Марва елый. Малайлар секунд эчендә шым булды. Кайсы каяк почмаккадыр шумды булар. Ә менә кулның бер каяк кузгалырлык рәте калмаган. Асылынган килеш буйсынмый, күтәрелми. Катя түти кулны тастымал белән бәйләп, тиз арада Марваны әнисенә илтеп тапшырды. Педагогика өлкәсендәге шушы беренче тәҗрибәне Марва хәтеренә еш китерә торган булды. Тәҗрибәдән шундыйрак нәтиҗә килеп чыга иде. Әгәр дә балаларны яратса, тәрбияче тәртип урнаштыруның бүтән әмәлен тапкан булыр иде. Күрәсең, тәрбияче әйбәт педагог булып тумаган, шул кеше гомер буе балалар укытты. Хәтеренә килгән уйлардан көрсенеп, укытучы апа бүгенге көнгә, бүгенге балаларга күз ташлады. Булар үз баласы да якын кебек. Марваның шул ерак очрагыннан соң һичбер укучысының якасыннан, җилкәсеннән эләктергәне булмады. Беренче сабакны шәкертләренә түгел, үзенә биргән булып чыкты. Аяк ура басты Марва. "Я, төрләндереп бетердегезме?" "Бетердек, Марва Артемовна." Ярты классның кул күтәрүен күреп, укытучы журналга карый. Билгеләре азрак булган укучыга туктала караш. "Якупова Әнисә, яле чыгалы,
Сам дигән алмашлыкны төрләндер. Әнисе атлы бала тиз арада тактага барлык килешләрне теркәп тә куя. Дөресме, балалар? Дөрес. Алмашлык белән эш җиңел хәл ителгәч, күңелдә Денисның хәле катлаулы түгел дигән нәтиҗә чыга. Ә менә эш Марваның үзенә, Сама алмашлыгына җиткәч, винительный дигән килештә, татарча гаепләү килеше буламы икән инде бу, эш төртелеп калды. Такта янына чыкканы берсе Саму дип яза. Кем башкача уйлый дигән сорауга карата нибары бер генә кул күтәрелә. Нечкәрәк, озынча буйлы, кыңгырт чырайлы ир бала. Бәләкәй чакта Мәлих та шушы төслерәк иде. Мәсгуд исемле малай. Бүтән укучылар язганнан юнәлеш килешне генә сөртте дә Самоя дип язып куйды. Һәм Марва апасына борылды. Башкалары дөрес. Бүтән укучылар хәтта гаҗәпләнеп укытучыга карадылар. Шулай дөресмени диешеп ачыклык көттеләр. Күрдегез, бер генә кеше исендә дөрес калдырган. Шушы сүзләрне әйткәндә Марва апагыз уенда Гайса Хафизовка ошагандыр бәлки бу бала дигән фикер яшен тамырыда ялтырап куя. Бу фикерне ярый әле балаларның ба дип хор белән кычкыруы сүндерә яза. Молодец, Мәсгуд, утыр. Кыяфәтең Мәлихка да, Гайса Хафизовка да тартым. Язмышың икенче төрле була күрсен дип истисе килсә дә, исти алмый Марва. Уйлаганның барысын телдән әйтеп булмый шул. Бәхетле була күрсен бу зирәк малай. Төрләндерү дәвам итте. Калган алмашлыклар белән кыенлыклар килеп чыкмаса да, уйда исә эшләр шомагына бара алмады. 10 дигәндәге Денис белән Мәлих үзләре бөтенләй диярлек башларына китерә алмаган буталчык дәвергә килеп чыктылар. Иң дөрес һәм туры дигән юл адаштырды түгелме соң? Хәзер яшьлектәге кебек бричка төбенә чумып кына кутылып калырга мөмкинме? Атлар куркыныч төштән тиз генә чабып коткара алырмы? Кайдалар, бармы чапкак атлар? Кайда хәзер? Кайда икән яшьлек аргамаклары? Марваның бөтен гомере мәктәп, бөтен яшәгәне шунда калачак. Ә шуннан ары нәрсә? Шуннан ары, ягъни укулар тукталгач, башны кая куярга белмичә аптырыйсың. Ялгыз башка кайда да бер, таң ата да кич була. Быел ялгызлыкны нинди дә булса санаториягә барып кыскартмакчы иде, ләкин ният җимерелде. Алабугадан тагын телеграмма килеп төште. Тагын юл, тагын Алабуга. Анна, Мәлих. Юанырлык бер генә сәбәп бар. Судка Мәлих бар тик шаһид буларак кына чакырылган икән. Судка чаклы институтка сугласы бар дип малай иртүк чыгып китте. Ә суд көндезге сәгать 2гә билгеләнгән иде. Имтиханнары бирелеп беткән Мәлихның диплом аласы гына калган. Тагын нинди эшләре бардыр, мөгаен хатын-кыз белән өйдә сөйләшеп утырасы килмидер. 2гә хәтле 6 сәгать бар бит әле. Малайны аңлап та буладыр кебек. Сәгать 2не Марва үзе дә, Анна да җиткерә алмый интектеләр. Үзләре исә шул ук вакытта ул сәгать җитмәсә ярар иде дип ах итеп күрсенә иделәр. Дөнья бит бу. Кинәт үзгәрә торган заман. Һич көтмәгәндә әллә ниләр килеп чыгуы ихтимал. Икләнүләр, шомланулардан арыган, кара кайгыга баткан ике хатын вакыт җиткәнче үк шәһәр үзәгенә таба юл тотты. Иртәрәк барудан да җиңеллек килмәде әлбәттә. Озак кына урамда, аннары суд утырышы буласы залда көтәргә туры килде. Мәлих бу вакытта күренми иде әле. Судьялар чыгар алдыннан гына арткы урыннарның берсенә кирип утырды ул. Нәрсә уйлый, нинди хисләр кичерә икән? Әмнә әнисе никадәр генә үзен тыныч тотарга тырышса да, барыбер күкрәк үзәгенең калтыраганын абайлады. Калтырауның сәбәбен аңларга тырышты. Аңлый алмыйча интекте. Дөрес, Мәлих монда шаһид кенә. Әтисенең биргән вәгъдәсе бар. Денисның әйткән сүзе бәхәскә мохтаҗ түгел. Ул ничек әйткән, шулай булачак. Әмма дә шуны белгән килештә ышанып бетми күңел үзгәләнә, бергәләнә. Тизрәк кенә уссачы бу каһәр төшкән минутлар. Ходай язмасын мондый хәлне күрергә, душманыңа да, бала аркасында суд бусагасын узарга, бер генә анага да насыйп итмәсен. Әйе, бер кемгә дә. Ниһаять көтелгән һәм көтелмәгән куркыныч аваз, суд килә. Зал аяк ура баса. Судьялар сәхнәдә өстәл янына тезелешеп утыралар. Кыры ишектән хөкемгә тартылучы егетне милиционер алып керә. Читлек кебек тар бүлмәгә утырта. Марва судның башыннан азагына кадәр күзләрен шул егеттән айыра алмады диярлек. Хөкем йоласы теге бу дәрәҗәдә төгәл үтәлә торды. Судья утырышны ачты. Тикшереләсе эшнең истәлеге белән таныштырды. Эш бик гади, бокс уйнаганнар. Уен фаҗигале биткән. Җөмләләрне ничек кенә төрләндерсәләр дә, предмет үзгәрешсез кала бирде. Гаепләнүче булган Константин Сергеевич Малышев прокурорга да, адвокатка да бер төрле җавап бирә торды.
Сорау алу вакытында башкачарак әйткән идегез дип туктатканда да югалып калмыйча, факт бер үк, сүзләр икенче төрле дип җавап кайтарды. Ниһаять, шаһид Мәлих Денисович Михайлов чакырылды. Гражданин Михайлов Мәлих Денисович чакырыла. Арткы ишектән Мәлих килеп керде. Кызарган, каушаган, әле берничә сәгать элек кенә бөтенләй бүтән кеше иде. Марваның йөрәге кысылып калтырап куйды. Һава җитмәгәндәй тоелгач, валидол капты. Күпмедер мизгелдән соң гына судья тавышы ишетелә башлады. Ләкин сүзләре ишетелсә дә, судьяның да, бүтән сөйләүчеләрнең дә үзләре күренә алмады. Марва күзләре белән күрмичә генә һәм колаклары белән дә түгел, бары тик йөрәге белән генә тыңлый иде кебек. Сорау. Делода сезнең исемегез ике төрле язылган. Бер җирдә Мәлих, икенчесендә Михаил. Шуның кайсы дөрес? Икесе дә дөрес. Ничек алай сезнең исемегез икәүмени? Паспортта Мәлих, булай телдән Миша дип йөртәләр. Сез бу исемнәр язылган ике очракны да таныйсызмы? Таныйм. Делода сезнең милләтегез күрсәтелмәгән. Милләтегез белән сез татармы? Түгел. Русмы? Түгел. Алайса милләтегез белән сез кем буласыз соң? Милләтем буенча мин советский. Залда кызык итү умлыклары. Судья һәм утырышчылар якты карашлар белән канәгатьлек хисләре алмашып алдылар хәтта. Судья үзе дә бурычына туры килмәгәнчә тыйгылы нәтиҗә ясап, чын советский гражданин, похвально дип куйды. Тыйгысын халык күңеленә сеңдерер өчен бераз вакыт биргәч кенә рәсми шөгылен дәвам итте. Ярый булды, инде эшкә килсәк, сез, гражданин Михайлов, Гайса Хафиз улы Хафизовны яхшы белә идегезме? Гайсаны институтта белмәгән кеше юктыр, яхшы белә идем. Беренче класстан башлап бергә укыдык, институтта да бергә, якын дуслар идек. Безгә шунысы билгеле, якын дустыгыз кыйналганда, сез аны якламагансыз. Аны кыйнаучы булмады, Кости белән алар бокс кына уйнадылар. Хуштан язганчы уйнадылар, Гайсаның аңы киткәнче, шулаймы? Бокста бу гадәти хәл. Кагыйдәсез сугуларны күрдегезме? Анысына игътибарым җитмәгән. Таныйм. Шулай тиеш дип таптыгызмы әллә? Тиеш дип түгел, сизгерлек җитмәү аркасында гына. Чөнки шактый гына бәйрәм иткән идегез. Таныйм. Димәк, сез дустыгызны якларга тиеш тапмадыгыз. Судья буларак вазифагызны дөрес башкармагансыз булып чыга. Шулаймы? Төгәлүк башкармаганмын булып чыга. Дустыгызның үлемен ничек кичерәсез? Фаҗига итеп, үзегезне әхлаки яктан гаепле дип исәплисезме? Әхлаки гаебемне таныйм. Константин Малышевка мөнәсәбәтегез нинди? Шушы көнгә хәтле дуслар идек. Дустыгызның җинаятын таныйсызмы? Зиһен томаланган вакыттагы хатасы дип саныйм. Гайса исән булса, үзе дә шулай дияр иде. Ышанып әйтәм. Гайса Хафизовның исән чакта әйткән сүзе бүтәнчә. Мин үз колагым белән ишетмәгәнне раслый алмыйм. Судья беразга уйланып калды. Прокурорга, адвокатка, аннары утырышчыларга күз ташлады. Шаһидкә Михаил кем? Шаһид Мәлих Михайловка сораулар тагын булырмы? Сораулар юк иде. Утырыгыз, Михаил Михайлов. Сораулар һәм җаваплар ана кеше өчен шушының белән гомумән тәмамланды. Улның төшеп калган кеше түгеллеген төшенеп, иченә хәтта бераз җылы керде. Күрсәтмәләре гөлдерес булды малайның. Чырае башта йончу тоелса да, соңыннан эшлекле сыман рәвешкә керде. Комсомол тәрбиясе дигән нәтиҗә чыгарды Марва. Ходай кушса, югалмас бала. Малышев соңгы сүздән баш тарткач, суд киңәшкә чыгып китте. Һәм озак та үтмичә кире әйләнеп берничә минуттан хөкем карары игълан ителде. Анысы да бик гади иде. Гражданин Малышев Константин Сергеевич шартлы рәвештә 3 елга ирегеннән мәхрүм ителә. Шартлы рәвештә бу ни дигән сүз? Кемдер дөньядан киткән, үз теләге белән дия алмассың. Кемдер аны мәҗбүр иткән, сәбәпчесе булган. Кешене вакытсыз теге дөньяга җибәрүче Малышев дигән җинаятчы. Ул иректә булачак. Гаделме соң бу? Марваның моңа җавап бирерлек хәле юк иде. Гүяки улның исән калуы аны сөендермәде. Залдан чыгышлый карашы белән малайны эзләгән иде дә, таба алмагач тынычланды. Бүтәнчә эзләнмәде. Малай мөгаен Костяны көтәр. Сау астыннан чыкканда кайбер юлаларны үтисе булыр. Карасыннар инде. Шундый фикер белән Марва Аннаны култыклады да, аннары артык хискә һәм сүзгә бирелмичә генә улларын көтмәстән кайту ягына атладылар. Шулай да урамга чыккач, Аннаның теле ачылды. Хәтта әйтергә кирәк, теле телгә йыкмый. Сәйлән урынына сибә башлады сөенечле сүзләрен. Хәтта бу хәл Марва өчен гаҗәбрәк тә тоела иде. Күрсин, туган анага караганда тәрбияләгән нәнә бәхетлерәк була ала икән. Бәхетле Анна юл буе үзенең сөекле Мишасын мактап кайтты. Сөеп туймаслык бала иде бит ул, туа тумыштан.
институтка кергәч кенә үзгәрде бераз. Шул Костя белән дус булу аркасында. Тегесенең акчасы күп, шул акчага икәүләп бозылдылар. Денис белән син җибәргән акчалар да җитәрлек иде югыйсә. Баланы бузасын килсә, аңа акча бир икән. Шулай килеп чыкты. Әйе, дөресе шул. Ну ярый, Аллага шөкер, исән калдык. Моннан ары акыллырак булырбыз. Балабыз да утыргандыр инде акылга. Икәүләп шундый карарга килделәр. Ләкин бит әле малай үзе бар. Ул ничегрәк уйлый икән? Бәлки малай үзе дә шушылай фикер итә торгандыр. Бүтәнчә була алмас. Узактырмыйча кайтып җитәр дә, шунда тагын бер кабат аңлашырлар. Әйе, кайтып кына җитсен. Ләкин хәл икенче төрлерәк бугай. Мәлих үзе фаҗигадан ул хәтле катгый нәтиҗә ясарга бик үк ашыкмый күрәсең. Кайбер галәмәтләре хәзер үк шул фикергә ишарәли ләбаса. Үз артларыннан бастырып ук кайтыр дип өметләнсәләр дә, беренчедән монысы акланмады. Кичке ашка озаргып көттеләр. Күрсәтмәде малай нурлы йөзен. Аналары шатлыгы шуннан соң сүрелә төшмичә нишләсен? Кич җитте, караңгы төште, юк малай. Төнге 12дә урамга чыгып эзләделәр. Туктала тыңлап тордылар. Юк, ишетелмәде кадерле аваз. Иракта автомашиналар гөрелдәвеннән, якында яфраклар шыбырдавыннан, җилле бердәвеннән башка тавыш ишетә алмадылар. Кара кайгыга чолганып өйгә кайткач, һәм мендәргә угач та йокыга чуму насыйп түгел икән. Бәхет урынына шул гына калды. Менә хәзер тәрәзә төпләрендәге җил кыштырдавын тыңлап ят. Минутларны һәм йөрәк тибешеңне сана. Шамала. Инде сәгать 12ләр җиткәндер. Ниһаять ишек кактылар. Марва нәрсәдер уйлап өлгергәнче, Анна инде ишек катында иде. Тавышы иламсыр. Кем бар анда? Ишек артында мыгырдык аваз. Мин маманны. Ишек төбендә кабынган ут яктысында малайның күзләре чагыла. Зифа тал чыбыгы сыман сыгылып бөгелеп торган көне. Уф, ашыйсым киләде ул бик тә иркә рәвештә. Хәзер ашарсың бар, юын башта, кухняга керерсең. Шул дәрәҗәгә җиткәнче эшәргә соң уятсыз. Ладно, маманны, ачуланма. Әйтмичәт кына әйттек. Костяның кытылуын, бетте все. Шиш. Марва улының алпан тилпән ваннага кирип китүен күргәч, башын юрган белән каплады. Малай, менә ичмасам утырган акылга. Төн буе йоклый алмыйча диярлек борсаланып чыкты ана. Азагы хәерле булсын дип кабатлый таң аттырды. Әллә йоклады, әллә юк, белерлек түгел. Тойгылар арган, бөтен тән кыйналгандай ватылган иде. Мәлих улы төш тирәсендә генә уянды. Кухняга чыгып, андагы бер шише кефирне бугазыннан гына гылт-гылт йотканнан соң, юыныр алдыннан күз тимәсен, әнисе ягына чыгып сәлам бирергә тиеш тапты. Җитте зиһене. Фырсаттан файдаланып Марва төнге маҗара хакында сүз кузгатмакчы иде дә, монысы артыгракка өметләнү булып чыкты әлбәттә. Мәлихнең койрыгын алай җиңел генә эләктереп булмавын әнисе белеп бетерми иде шул әле. Залдагы кичтән җыелмый калдырылган әзер өстәлне күрергә теләмичә, кухняда аннан-моннан капкалагач, малай ашык-пышык киенергә дә кереште. Әни кеше моны сизеп, улы каршына үзе килеп басарга мәҗбүр иде. Килеп басты да, ялварулы күзләр белән карап, әйтерсең, зур үтенеч белән мөрәҗәгать итте. Улым, алдагы эшләр хакында киңәшәсе иде бит. Алдагы эшләр? Имам, эшнең үзенә тотынгач та туйып бетәрбез әле. Хәзер җайбарда ял итәргә кирәк. Ял дисәң дә, киңәшүдән зыян булмас иде. Мам, борчылма. Минем барысы да хәл ителгән. Без бер айга походка китәбез. Ык буена. Ык буена? Анда ни бар? Санаторий бармыни? Анда су, моторлы киме, палатка, балык һәм башка кызыклар, магнитофонны да калдырмыйбыз. Авыл тирәләрендә тукталгач, культура учакларына сыйынып җылынырга була. Шулай мам дип, Мәлих җилкәсенә көрән юкка куртка салды. Кызганыч сине чакырып булмый. Мин улым, әллә җәйне бергә уздырырбызмы дигән идем. Мондамы, Казандамы? Акыллы кеше мам җәйне шәһәрдә үткәрми. Җәй көнне Англиянең бөтен бер парламенты каладан кача. Шулаймыни? Лордлар белән үк ярыша башладыкмыни инде? Ник ярышмаска? Без Америка тикле Американы куып җиттек бит. Узарга гына ярамый. Ыштанның тишек икәне күренә. Ярый мам, мине көтәләр анда. Шулай дип, малай әнисе белән кул изәп саубулашты да чыгып тайды. Әнисе тагын нидер әйтмәкче булган иде, авызы ачык килеш, сүз әйтеп өлгерә алмыйча калды. Аралашу икенче көнне дә шушы дәрәҗәдән уза алмады. Өченче көнне исә әйберләрен шактый зур 2 сумкага тутыргач, шуларны күтәреп ашыга-ашыга китеп барды малай походка, ямлы ак буйларына 1 айга. Канатлары кайрылган ана капка төбенә чыгып ни әйтергә, нәрсә уйларга белмичә, улы күздән югалганчы карап кына калды.
Аннаның хәле бераз җиңелрәктер. Өйдә бакчадашы шыпшык чүпләсә дә бетә торган түгел. Кулдан килгәнчә Марвада ярдәм итеп карар билгеле. Әмма көнне түтәлләргә су сибеп, бәрәңгәр чип кенә тутырып буламыни? Анна моннан тыш кибетләргә чаба, сәгатьләр буе чират тора, ипи чиратына иртәнге 6-дан чыгып баса бичара. Шуңа күрә уйланырга вакыты калмый, һәм җаны тынычрак аның. Ә Марва исә вакытын кая куярга белми. 2 көнгә сузылган бушлыкны комсомолка Гөлсара моңы белән тутырырга тырышты. Тыңлый торгач, иске сорау яңарды. Бу пластинка монда кемгә хаҗәт? Анна татар музыкасын аңламый, Мәлих өчен татарныкыны, урысныкыны, икесе дә анахронизм, аңа Битлслар, Pink Floydлар, Rolling Stone'лар һәм башка төрдә бер шатыр булсын. Ә Гөлсаралар, ай, монда ул рисвай, ләкин булмасын әле алай. Марва апагыз үзе өчен изге булган ул пластинканы сумкасына хәзер үк салып куйсын. Китәсе көнне көтмәстән. Әйе, шулай эшләде ул. Кемнәндер яшергәндәй сумкасына каушый-каушый салып куйды пластинканы. Алабугада узган 4 көннән соң күңеле тагын нәрсәдер эзли һәм ашкына башлагач, Казанга шыкты. Мәгәр анда да бәйрәм көтми. Ялгызлык дигән ачы көн күреш көтә иде шул. Яр-ял юлда аз булса да ял итә җан. Һич югы, шуннан файдаланып калырга кирәк. Авыр булса да юл яхшы, соңгысы гына булмасын. Ай чамасы вакыт тыныч узды. Денис Иванович фаразлаганча, Марва канагать булырга тиеш. Аның үтенече үтәлде бит. Анна кыш тоткандай шатлангандыр, бигрәк тә Мәлих үзе бәхетледер. Ләкин алар бу шатлык сөенечләрнең бер кеше исәбенә. Денис Ивановичның җан тынычлыгы бәрабәрне алмаштырып алганлыгын ай-һай уйлыйлар микән? Үзенең урынбасары Вәли Әхмәтов белән сөйләшкәннән алып, Денис Ивановичның күңеленә иң ерткыч кырмыскалар ялый башлады. Акрын-акрын үрши-үрши, ишәя-ишәя, уяларын һаман зурайта тордылар. Монда урын иркен аларга. Моңарчы шикле бөҗәкләргә уя кыру түгел, хәтта кирип карау җае булмаган чип-чиста иркенлек. Гуяки шау-чәчәк аткан бакчада кинәт килеп чыккан мөмкинлек. Азык мул, һичбер төше кителеп, янчилеп карамаган сау-сәламәт улуг вөҗдан. Рәхәтләнеп кимерегез, мыжгый-мыжгый әвәрә килегез. Иң югары сыйфатлы диетик ризык сезгә. Район халык суды карарын республика югары суды расламады дигән хәбәр гаҗәпләндермәде Денис Ивановичны. Чөнки барлык эшләрнең ак җеп белән тегелгәнен ул сизә, белә иде бит. Район масштабында милицияга Денис Михайлов кул куйган документларга бернинди шиксез ышану гадәткә кергәнлектән, тикшерү машинасы салынган издән бу чиракта җиңел генә узды. Хәзер инде менә эшне яңадан карарга кайтарганнар. Мөгаен ниндидер астыртын сигнал киткән. Яман хәбәрне район халык судьясы җиткерде. Исәнлек саулык сорашкач та турыдан-туры эшкә күчте. Һәм хәлне аңлаткач ук, хәзер нишләргә мөмкин Денис Иванович дип киңәш сорады. Миннән нәрсә таләп ителә? Таләп дип таләп ителмидер. Булай киңәш йөзеннән. Югарыда шундыйрак фикер. Тикшерүне, аннары судны гадел булсын өчен бүтән районга күчерү хакында сүз бара. Гаделлек дигән фикер югарыдан төшәме? Югарыдан, Денис Иванович. Аңлашылмас нәрсә түгел. Денис Иванович өстенә күләгә төшә дигән сүз бу. Димәк, кемнеңдер юлында ул киртә була башлаган. Туган-тумачалык мөнәсәбәтләрен фаш итәргә җыеналар димәк. Кемдер эш башлаганда ук моны белеп эш иткән, һәм форсаты җиткәч тә тиешле кешеләргә хәбәр күндергән. Алда кадрлар мәсьәләсе тора димәк. Законга Денис Иванович кебек бирегеп каткан, мәгълүм идеяларга бер катлы намус белән бирелгән кешеләргә хаҗәт биткән. Алло, сез мине тыңлыйсызмы? Тыңлыйм. Денис Иванович, сезнең мөнәсәбәт моңа нинди булыр? Шуны беләсе килгән иде бит. Кызганыч, минем бер нинди фикерем юк. Гаделлек дип эшне бүтән районга җибәрергә ризалашабызмыни? Карагыз. Гафу итегез, Денис Иванович, исән булыгыз. Көн кебек ачык, кырмыска оясына таяк тыгылган. Ике атнадан соң кабул итү бүлмәсенә Анна килгәнне хәбәр иттеләр. Башлыкның аны кабул итәргә вакыты җитмәде. Йылы-йылы шишенгән Анна кички якта Денис Ивановичлар өй янындагы коймага сөялеп көткән иде. Көткән кешесе күренүгә ышыкланган төшеннән чыкты да тагын елап җибәрде. Денис Иванович, җаным, коткар безне, Алла хакы өчен. Бердән бер улыбызны тагын кулга алдылар бит. Чистайга алып киттеләр. Күрәләтә, үз кулым белән биреп җибәрдем. Талап алдылар. Балага шат ябышып, күлмәкләреннән эләктереп, ышкындырмаска тырышып үстерәлдем. Тигәнәкне йылкыганда йылкып аттылар үземне. Каршыга чыбыш типкәндәй генә алдылар да киттеләр. Денис Иванович, миннән генә түгел, синең кулдан да тартып алдылар бит аны. Нәрсә карадыгыз соң?
Кемнәр кулына биреп җибәрдегез бердән-бер улыгызны? Шитләргә, кемнәр кулына? Денис Иванович, коткар улыңны, минем бердән-бер юанышымны, шатлыгымны, ышанышымны коткар, Аллаһ хакына коткар. Анна шул сүзләр белән Денис Ивановичның күкрәгенә капланды. Мәлихне кычкандай тоеп, аның әтисен кычты. Денис Иванович әнисеннән 3 яшьтә калган ятим, кинәт әнисе белән кавышкандай, аны шушылай әнисе кочаклап илагандай хис итеп, нишләргә белмичә басып торды. Әйтерсең ки, әнисенең чәчләрен сыйпады. Шушы яшенә җиткәч, кадерле әнисенең сөекле улы булу бәхете кайтты. Йөрәге сулкылдый, һәм шул ук вакытта бу сулкылдау ничектер һич аңлашылмаганча татлы иде. Моңарчы ул дөньяда шушындый тойгы барын белмичә яшәгән икән. Бу мөгаен бер кайчанда чыгу юлы тапмаган, нарасы чактан бирле бикле сакланган сабыйлык тойгысының, анага иркәләнәсе килү хисенең, кирәге чыкмаган хиснең тышка кытылгысыз рәвештә бәреп чыгуы иде. Кыйма буенда кочаклашып торган ике өлкән кешене күргәч, кемнәрдер сәерсенеп тә уздылар бугай. Хәерле булсын, куркырлыктан узган инде. Мондый саф, һич гаепсез якынлыктан да оялсаң, дөньяда тагын бүтән нәрсә кала? Куллар арганчы тордылар шулай кочаклашып. Денис Ивановичның бернинди ымлык та чыгара алмыйча газаплануыннан сизенеп өлгергән иде инде Анна. Әйе, ул ярдәм итә алмый. Сәбәбен үзе беләдер, ләкин ул аны әйтми. Кыймага сөялеп калган Денис Ивановичка Анна чак кына алгарак тайпылып, 1 метр чамасы ераккарак китеп карады. Инәлеп күз текәде. Бернинди чара юкмыни, Денис Иванович? Юк, Аннушка, юк. Әйтерсең, көчсезлек билгесе булган шушы сүзне ишетү өчен генә килгән иде Анна. Шуны ишеткәч, әйтерсең ки, тынычланды, турайып күзләрен сөртте. Мин хәзер кем өчен яшим инде дөньяда? Мин кемгә кирәк? Мин дә шундый хәлдә, Анна. Аермачык ишеткәч тә ышанырлык түгел иде бу сүзләргә. Дөньяны кулларында тоткан, тормышның тәртибен саклаган иң көчле, шөһрәтле кешеләрнең берсе шушы сүзләрне теле барып ничек әйтә ала? Аннаны тынычландырмакчы имештер, янәсе бөтен кеше мөшкел хәлдә. Их, Денис Иванович. Ярый, мин китим алайса. Марва Артемовна нишләр? Йөрәге ярылыр дип куркам моны ишеткәч. Ул али мискинкәй бер нәрсә белми бит, бәхетле. Улым иректә ял итә дип рәхәт яшәп ята. Денис Иванович башын уң кул башына таба чайкап кына куя. Тагын көчсезлек галәмәте. Кем уйлаган? Моңарчаны белгән теләсә кемгә әйтсәң, шуларның берсе дә ышанырлык түгел. Дөресе шул, әдәмгә әйтсәң, әдәм ышанмаслык хәл. Фараз акланды. Бер-ике атнадан район судьясы тагын шалтырата. Тавышы сизелерлек үзгәргән, üzülергә торган иске җеп сыман, ышанычсыз. Кайбер хәбәрләр бар бит, Денис Иванович. Күңелсез хәбәрләр. Шулайрак, Денис Иванович, сөенерлек түгел. Безнең теге эшне Чистай районында караганнар. Соң, карар икенче төрле. Эдуард Вахитович, нишләп бу хәбәрне сез миңа җиткерәсез? Сездән килгән эш булгач. Күпчелек эшләрегез безнең аша килмимени? Хөкемне бит барыбер үзегез хәл иттегез. Прокуратура белән бергәләп. Юк, мин җаваплыктан куркып түгел. Хәтта судья буларак та түгел. Бары тик иптәшләрчә. Кемнәрнеңдер суны булгатканлыгын сизенәм. Сезгә ниндидер чаралар күрергә, уяурак булырга кирәкми микән диюем. Кирәкмәгәнгә тыгыла дисәгез, гафу итегез. Кайбер нәрсәләр аңлашыла төште әлбәттә. Ләкин Денис Иванович шактый үртәлсә дә, шикләрнең кемгә караганын белмәгәнлектән, актан-карадан фикер белдерә алмады. Шалтыратуыгыз өчен рәхмәт дию белән шикләнде һәм бүтән сүз көтмәстән трубканы куйды. Кемдер хәлне юри куерта, кем өчендер форсат җайлы. Мондый җайны аңа, бәлки, озак көтәргә туры килгәндер. Морадыңа ирешәчәк тә түгел иде, әгәр гаепләнүчеләрнең берсе Михайлов фамилиясын йөртмәсә. Әгәр зур Михайловның утырган креслосы тарихи шартлар аркасында какшап шыгырдый башламаса. Мәсьәләгә шушылай киңрәк җирлектән карасаң, булачак вакыйгалар аермачык булып күренеп тора. Үзенең бүгенге хәленә Денис Иванович шундый бәя бирде. Ялгышмаган иде. Гоман ителгән бәла соңламыйча һәм иртәләмичә килеп тә җитте әлбәттә, хат кыяфәтендә. Райком бюросы әгъзасы иптәш Д.И. Михайловка чакыру утырышның көн тәртибендә. Беренче, урып җыюга әзерлекнең торышы, икенче, район эчке эшләр бүлеге башлыгы Д.И. Михайловның персональ эше. Өченче, төрлеләр, бюро. Хатны укып чыккач, Денис Иванович хәтта елмаеп куйды. Нинди өлгерлек, нинди бер катлылык һәм уятсыз турлык дип уйлады ул. 2-3 көн элек башка килгән Фараз
тулысы белән акланачак. Үз гомерендә аның үзенә бирелгән закон хәрефләреннән тайпылыш ясаганы юк иде. Соңгы чиракны исәпкә алмаганда. Ләкин барыбер кызык бит. Елмаерга мәҗбүр иткән сәбәп шул. Сыйныф мәнфәгатьләре сагында ул үзен сак торучыларның берсе дип исәпли иде. Ә менә аннан да сизгеррәк, аннан да уяураклар бар икән ләбаса. Бигрәк тә җитәкчелеккә соңгы вакытта килгән якын иптәшләр. Шуларның берсе аның урынбасары. Денис Иванович үз артындагы сәдәпкә басты. Бүтән чак булса, телефон аша үзе чакырыр иде иптәшне. Тыңлыйм, Денис Иванович. Ишек ачып башын эчкә сузган кизү милиционерга ул Вали Әхмәтовны чакырырга кушты. Тавышы гайре җитди һәм рәсми иде. Бүтән чак булса, башкачарак әйтер иде ул. Вали Әхмәтов көттермичә килеп керде. Кыяфәтендә саклык һәм икеләнү билгеләре сизелеп тора иде. Утырды. Елмаерга тырышып, игътибар белән тыңларга җыенуын сиздереп, ике кулы белән урындык артын кочаклады. Иркенләп сөйләшергә мөмкинлеге бар янәсе. Көннең бүген шактый кызу булачагыннан башламакчы иде, ләкин башлык иптәш ул тәкъдим иткән темпны кабул итмәгәнлектән, кем әйткәндәй, сүзне туп-туры үзебезнең сарык тәкәләреннән башларга туры килде. Эш менә нәрсәдә, Марсель Валиевич? Бүгеннән башлап бүлектә җитәкчелекне, контрольне, кайчанга хәтле икәнлеге соңыннан ачыкланыр, сиңа үз истеңә алырга туры килә. Сөенечен көчкә тыеп, ләкин күзләр ялтыравын барыбер яшерә алмаган урынбасар бөтен кыяфәте белән ихтирам белдереп, утырган җиреннән кузгалып, җитди сорау бирергә тырышты. Аңламадым, Денис Иванович, эш нәрсәдә? Шулаймыни? Менә алайса укы. Денис Иванович урынбасарга райкомнан килгән кагазны сузды. Вали Әхмәтов бөкрәйгән кыяфәттә өстәл янына килеп, кагазны алды да баскан килешкенә бер кабат укыды. Ике кабат, ләкин барыбер гүяки төшенеп җитмәде. Соң, дөньяда булмый торган нәрсәме инде бу? Минем тарихта булганы юк, ә бу 40 еллык тарих. Булмаса соң, кем әйткәндә ярасыз батыр буламыни? Денис Иванович сүз урынына җилкәсен генә җыерып куйгач, Вали Әхмәтов дәвам итте. Минемчә, ул хәтле күтәрелеп бәрелергә ярамый. Әйтер идем, сезгә хас түгел булай. Күпме дошманнарны, җинаятьчеләрне җиңгән, каушамаган, курыкмаган кеше хәзер килеп, булар башка төрле, корал тотып түгел, шаяра көлә киләләр. Булары тагын да куркынычрак. Барыбер, булай ук курку, уят, җитди түгел, балаларча. Кеше көлдермәгез зинһар, сорыйм, гафу итегез. Денис Ивановичның кашлары җыйрыла төшкәнне шәйләп, тыйлыкты урынбасар. Шуннан соң гәп җанлана алмады. Урынбасар үзе генә сөйләргә мәҗбүр. Райкомның беренче секретарен ал, әйе үзебезнең Сәлим Сәлмановичны бер карасаң әүлия, ныклабрак карасаң. Обкомнан ничәмә выговор күтәреп кайтты. Бурны түбәнәйдеме соң? Киресенчә, шелтә күтәреп башын күккә чөеп кайта да, мондагы оешмаларны, колхозларны пранзаран китерә. Үзеннән бер башка түбәнрәк иптәшләргә кайнар шелтәләр өләшә. Башка күп шелтәләр арасында аның бердән бер шелтәсе эреп юкка чыга. Югары уңыш алынса, күчмә кызыл байраклар районга, колхозга һәм башкалар, котлаулар, бәйрәмнәр. Сәлим Сәлманович исә герой. Халык каршында йөзе ак, аңа зал аяк үрә торып кул чаба. Так что, Денис Иванович, ашыгырга киңәш итмим сезгә. Мин сезне аңламыйм, аңларга теләгем дә юк. Калганын инде үзегез карагыз дигәндә Вали Әхмәтов башын аска иеп тын калды. Тынлык озакка сузылды. Хәзер Вали Әхмәтовның әйтеләсе әйтелгән, бүтән үгетләре нияте калмаган. Җитәкче кеше үзе акыл өйрәтсен. Ләкин Денис Иванович авыз ачарга җыенмады. Һәр нәрсәнең чиге бар, әңгәмәгә нокта куярга вакыт. Шуны сизү аркасындадыр ниһаять Денис Иванович телгә килде. Мин сезне аңладым, рәхмәт, диде ул, баштагы кырыслыгын киметә төшеп. Ләкин сезгә мин әйткәнчә эшләргә туры килер. Алдагысын бюродан соң хәл итәрбез. Әңгәмәнең төгәлләнгәнен аңлатып, ул урыннан торды. Көн сайын райкомга ким дигәндә бер тапкыр сугылып чыга торган кешенең ул таба илткән эзләре суынды. Денис Иванович күренми башласа, үзе шалтырата торган Сәлим Сәлманович та аның телефон номерын онытты. Ике ара тын. Давыл алды тынлыгыдыр. Галәмәтләр шуны күрсәтә. Көннәр аяз торуга карамастан, күңелдәге барометр давыл ягына авыша бара. Эшкә вакытында килеп, вакытында кайта биргән Михайлов иптәш эчке эшләрнең берсендә дә катнашмавын дәвам итә. Әгәр дә хезмәткәрләр теге яки бу мәсьәләне ничек хәл итәбез дип керсә, аларны ул Вали Әхмәтовка җибәрә. Бухгалтерлар киткән кагазларга гына кул куя тора. Акча четерекле нәрсә, җаваплылыкны бүтән кешегә аударырга ярамый. Шул рәвешле атна буе диярлек ул эшендә эшсез утырды. Шөгыльсезлектән интекмәс өчен иске документлар карап уйланды.
40 еллык хезмәт юлында төрлесе булган. Гыйбрәтләр дә, хикмәтләр дә. Юл дигәнебез туган авылдан, шәһәр чаклы зур Катюма дигән авылдан башлана. Олыс Совет рәисе үз авылларындагы барча кыйммәтле әйберләрне төяп, Чистайга җибәргән көннән. Авылга укытучы булып килгән Марва исемле япь-яшь шибәр белән бричкага утырып чапкан чактан. Шуннан соң күпме гомер узган. Әйтерсең, паратларда чабып кына узылганда куйган. Менә сиңа тормыш. 20 ел Марва белән, калган 20се аннан башка. Менә паратлар тукталды, тугарылды. Максатка җиттек дигәндә. Нинди дәһшәтле, котышкыч юлларны имгәнми нитми үткәч, кеше бүгенге ямсыз, рәнҗеткеч упкын каршына килеп чыгарбыз дип кем уйлый алган? Башта шәпле аргамакларда, аннары тракторлар, автомашиналарда, соңгы чакларда исә җиңел Волгаларда җилдерә торгач, җиңүләрдән җиңүләргә ирешә торгач, шушындый уятсыз таркаулыкка килеп чыгарбыз. Мәгънәсез ыгы-зыгыларга, ил мөлкәтен тарката, шаулаша бушлыкка, юклыкка таба шуыша барырга, тәгәри бирергә мәҗбүр ителербез дигән уй кем башына килә алган? Паратларда олысның барлык авылларынан җыеп, кайбер очракларда талап алынган байлыклар тиешле урынга бик вакытлы тапшырылса да, затлы әйберләр, алтын-көмешләр бәрабәренә шактый икмәк сатып алынса, якыннан һәм ерактан кайтарылса да, кара кышның иләмсез олы корсагын тутырырлык була алмаган иде шул. Кыш көне үк ачыккан төбәкләр белән чагыштырганда, беренче чорда корбаннар артык күп булмаса да, язга чыккач барыбер илгә килгән афәт бөтен кыргыйлыкларын эшкә кушмыйча калмаган иде. Халык тормышы, революция язмышы һәм Марва белән Денис язмышы да гүяки күктән ингән куркыныч хәлгә, кара кышка, кара язга, кара җәйгә, кара көзгә, ач үлем вахшилекләренә килеп чыккан иде. Тарихта кыргыйлык белән тамгаланган 21-нче. Милиция хезмәткәре булып эшли генә башлаган Денис Михайлов дигән яшь егеткә Олыс Советыннан үлемгә каршы көрәш бурычы йөкләнде. Вахшилектән беренче хәбәр. Кайбер авылларда адәмнәр бер-берсен ашый башлаган. Анда адәмнәрне тотып, тиешле урыннарга озатырга кирәк. Иске Ильмова дигән авылдан тәгаен хәбәр. Бер хатын үз балаларын ашый имеш. Дениска берничә кешелек отряд төзергә тәкъдим ителсә дә, ашыгычлык сәбәпле ул башка иптәшләр эзләп тора алмады. Юлдаш итеп, дошман ядрәләре аркылы бергә чыккан, инде сыналган кешене Марва дигән кыз баланы сайлады. Кыз каршы килмәгәй дип шикләнсә дә, кая ул? Бер сүзсез риза булды шибәр. Һәм киттеләр. Дөрес, бу юлы парадта түгел, сыңар ат белән. Денисның билендә маузер, шуңа күрәдер Марваның чыраенда курку галәмәте күренми иде. Авыл уртасында тукталып, әлеге хатынны исеме белән атап, өйнең кайда икәнлеген сорадылар. Арка урам дигән җирдә зиярат шундарак икән. Җәяүләп шунда юнәлделәр. Денис бераз гына алдан, Марва 2-3 адым арттан атлады. Килеп җиттеләр йортка. Үй алдыйданнары җимерләм дип калтырый. Эчке ишек аркылы җылы пар бөркелә. Шакымый гына керделәр. Хатын бер үзе. Миче дөрләп яна, казаны быгырдап кайный. Ятлар күренүгә хатын кулга ләккән йырткыч җәнлек сыман куркып, гүя китешләшергә әзерләнеп сагая калды. Дошманнарына ташланырга торган кыяфәтеннән, явыз күзләреннән үк хәлнең яманлыгы ялтырап күренде. Денис аңа һич сүз кушмыйча диварда казан янында эленеп торган озын саплы аш чумышын алып, шуның белән казаннан ит кисәге эләктереп чыгаргач, күрәсеңме дигән ым белән Марвага карады. Күрмәскә иде дә, нишлисең? Төшкә дә кермәскә тиешле җан өшеткеч нәрсәләрне индә күрсәтә бит каһәрле тормыш. Үзен акылга сыймаслык тырышлык белән көчләп булса да, карады Марва. Һәм күрде, күрергә дучар ителде. Чүмештә бала кулы иде. Денис пычмакка кысыркланган хатын кыяфәтле, дер-дер калтыраган җәнлекне изүннән тотып аяк үрә бастырды. Бу нәрсә дип, чүмешне аның борын төбенә үк китерде. Йырткыч ана ымлык чыгармады. Кабат-кабат сораганны да әйтерсең ишетми иде. Бите балавыздан ясалгандай хәрәкәтсез иде, үлгән төсле иде. Денис шушы хәтле ширкандыргыч күренештән чырайлары җырлган хәлдә нидер әйтә ала бит әле. Марвага өйдә калып торырга куша бугай. Әйе, Марваны йырткыч хатын белән икәүдән икәү калдырып,
үзе ни өчендер чолан түбәсенә менеп китте. Ул да булмады, ишектән бала башы тотып керде. Баягы кул белән башны калын шәлгә төреп Марвага сузды. Марва алмый торганлыктан тот дип бөтен кешене акырды. Шундый ук аяусызлык белән хатынга җыенырга кушты. Хатынга сәкедән алып сәләмә бишмәт кидерде дә беләгеннән тотып ишеккә таба силтәде. Атла дип боерды. Шулай урамга чыктылар. Марва имәнгеч тәнгә тимәсен өчен кулларын алга суза-суза гына атлап бара иде. Ул чакта Улыс Советында кеше ашаучылар белән көрәш комитеты оешкан иде. Җинаять өстендә тотылган әлеге хатынны шул комитетка илтеп тапшырдылар. Мондый җинаятьчеләр бу хатын гына түгел. Улыстан аларны Яңа Шишмә дигән авылга озата тордылар. Аннан соң кая җибәргәннәр, нишләткәннәрдер. Денис монысын белмәде һәм кызыксынмады. Шунысы хак. Ул әдәмнәр моңарча яшәгән төбәкләренә кире әйләнеп кайтмадылар. Фаҗигаләр дәвам итә. Аш үлем тантана итә бирә иде. Бөтен илдә мәйетләрне арбага тиеп, утын урынына ташыйлар. Барысы бер чокырга күмелә. Шундый көннәрнең берсендә Денис белән Марвага гаиләсез калган балаларны җыеп милициягә тапшыру бурычы йөкләнде. Тәгаен адрес белән тагын юлга чыктылар. Яңа Илмова дигән авылга килделәр. Күрсәтелгән өйләрнең берсе салам түбәле, башы кыйшаеп тора. Монда аларны балалар көтә. Әтиләре кайдадыр, азык эзләргә киткән җирдә ачтан егылып үлгән. Әниләре элегрәк вафат булган икән. Шул кешеләр өенә җиткәч, Денис Марвага чанада утырып торырга кушып, үзе өйгә кирип китте. Өйдә җан иясе барлыгы сизелми. Өй алларын чыланны айкагач та шул ук хәл. Аптырагач, Денис яңадан өйгә кирип бераз тыңланып торса, макмай шыңшуына охшаш аваз ишетелгәндәй тоела. Миш башларын кәбәрткәне тикшерә Денис, миш асларына үрелеп карый, юк. Ә бит тавыш ишетелде. Тын калгач, әнә тагын шул шыңшыган аваз. Инде каралмаган җир калмагач, миш авызына карап тора. Миш капкач белән ябык. Шуны ачып карасаң, юри генә диярлек ачса, 2 малай, 3-4 яшьлек сабыйлар. Яннарында буш җамаяк, кашыклар аунап ята. Денисне күрүгә балалар, май балалары шикелле, бер-берсенә йылышып шинарга керешәләр. Денис аларның башта берсен, аннары икенчесен күтәреп, сәкегә утыртмакчы. Алар исә җан әшесе белән чыелдый башлый, кулга, биткә ябыша, тырнашалар. Үзләренә тотынырга курыкмалы. Бөтен тәннәре, битләре тырналып, суйлы биткән кап-кара, пычрак. Уңыклап караганчы ук күренеп тора. Башларында бетләр йөгерә. Денис балаларны 2 култыгына кыстырып, Марва янына килгәч тә аңа бирмәкче. Ә кыз нишләптер куркып, читкә тайпыла һәм хәтта шәрелдәп җибәрә. Денис гадәтенчә җикереп куйгач кына буйсынмыйча булдыра алмый. Ширкана булса да, кулларына ала. Аннары үзе киеп килгән толыпка төреп, чанага урнаштыра. Тиешле кулларга балаларны исем фамилиясыз тапшырмас өчен күршеләрдән сорап, шуны ачыкларга туры килде. Сабыйларның берсе революция яшьтәше, Семен исемле, икенчесе Сергей, фамилияләре Собачкин. Дөньяга, яңа тормышка бер гаепсез сабыйларны шушы кушамат белән чыгарып җибәрергә ярамый бит инде. Марва белән икәүләп, озак уйлап торырга вакыт бармыни? Кагазләргә балаларның фамилиясын авыл исеме белән Илмов дип яздылар. Шушы рәвешле күп авылларда булырга, күпме сабыйны коткарырга туры килде. Күбесе онытылды. Ә менә Семен белән Сергей Илмовлар, Собачкиннар бүгенге көнгәчә хәтердә саклана. Кыяфәтләре әллә фамилия аркасында чынлап та май балаларына тартым кебек иде. Коткару миссиясе байтак вакыт эшләде. Соңрак Марваны балалар өчен махсус ачылган ашханәгә Улус башкарма комитеты вәкил итеп билгеләделәр. Анда Марва барлык документларны язу һәм теркәү белән бер рәттән тирә-яктагы авыллар буйлап ашхана өчен азык эзли, табылган кадәресен кайтарып тапшыра иде. Икәүләп коткарган балалар йөзләр белән исәпләнгәндер. Хәзер исә менә үз балаларын коткарырга чират җитте. Ә монысы ни әйтмәк кирәк? Тагын да катлаулырак булып чыкты лабаса. Денис атлы кыю егет белән Марва исемле чибәр кыз нинди авырлыкларны бергә кичереп, бергә уздылар. Ул чакларда исән калу үзе мөгъҗиза иде. Түзелде, исән калынды. Чөнки караңгы дәврләр кичкәндә өмет якты, гаделлеккә, киләчәккә ышаныч нык иде. Хәзер исә якты заманда вөҗданнарга кара ягылды, өметләр каралды. Әйе, хәрабәләрдән яңа тормыш төзү батырлык иде. Һәм кешеләр шуңа ирештеләр. Ә хәзер
Мақсатка ирештек, идеалга барып җиттек. Бөтен илдә бәхетле матур тормыш кырдык дип әйтергә мөмкин була башлаганда, бу ни хәл? Хәзер булганны җимерү, бүлгәләү усталыгына ирешәбезме? Нәрсә бу? Үз-үзенә сине бюро утырышына көтәләр, бар, бәлки шунда җавап табарсың дип кузгалырга кушты Денис Иванович. Һәммә кешедән алданрак барып, үзен гаепләргә җыенган утырышны түземсезлек белән көтеп алды. Бюро барометр. Тормышның кай якка авышканын ул тиз сизә, дөрес күрсәтә. Карары нинди булыр, анысы бик үк мөһим түгел. Гаепләнүче үзе нинди фикергә килер, шунысы әһәмиятлерәк. Сизенүенчә, нинди дә булса нәтиҗә ясарга туры киләчәк. Моңарчы утырышка чаклы гадәттә Сәлим Сальманович кичтән, я иртән, эшкә яки өйгә шалтыратып хәл белешә торган иде. Бу юлы кагыйдә үзгәрде. Эндәшмәде иптәш секретарь. Моңарчы гадәттә бюро алдыннан иптәш Михайлов Сәлим Сальманович кабинетына үзе керә, җитди сүз булмаса һич югы кул кысып чыга иде. Кагыйдә үзгәрде. Беренче бүлмәсенә эчке эшләр бүлеге башлыгы сугылмый гына узды. Бюро агзаларының һәр кайсы үз урынын белә. Михайловныкы озын өстәлнең урта төбәгендә. Ул инде үз урынында, акрынлап башка урындыклар да үз кунаклары белән кавышачак. Исәнләшүләр башлана. Алар элек шатлыклы була, һәм Михайлов иптәш белән кул кысышу күбесе өчен дәрәҗә иде. Елмаеп исәнләшүләр булай да булмады түгел, булды. Күбрәге колхоз җитәкчеләре. Беренче секретарь иптәш Габишев кереп утыргач, игътибар шул якка китеп бетте дияргә туры килә. Утырыш башланганчы Габишев үзе өчен әзерләнгән кагазьләрне барлап утырганда, озын өстәлгә дә баш күтәреп күз салгалый. Шуңа күрә халык сак. Михайловны күрмирәк тору хәерле. Өстәлнең каршы ягындагы буш урынга соңгарак калып килгән бер иптәш менә Михайловны күрмичә, якындагы һәм ерактагы барча кешеләр белән кагып исәнләшсә дә, каршысындагы иптәшне күрмәскә тиеш тапты. Аннары исә әлеге дә баягы алгы яктылыкка багып шым калды. Бусы арада иң яшь иптәш комсомол райкомы секретаре. Чама белән әйткәндә, Миша Михайловның яшьтәше буладыр. Дәврнең үз продукциясе, сизгер, акыллы, ярашучан. Колхоз рәисләре хисап биреп чыкканчы, аларның кайберләренә зирәк киңәшләр, кайберләренә шәнечкеле искәрмәләр, кайберләренә камчылы өркетүләр өләшеп чыкканчы, сәгатьтән артык вакыт узды. Шуннан соң чакырылган кешеләрне утырыштан азат итү өчен Габишев 15 минутлык тәнәфес игълан итте. Башкалар белән Михайлов та чыкты. Ләкин залдагы галәмәтләр коридорда да сизелә бирде. Михайловка коридор буйлап ялгыз йөрергә туры килде. Макаудан куркалар дип уйлады Михайлов иптәш. Ярый әле зынҗыр кидерергә башлары җитмәгән. Шундый фикер һәм тойгылар белән ул тагын һәммә кешедән алда кереп үз урынына сыенды. Кешеләр сирәгәйгән, гадәттәге 11 әһел генә калган иде. Шәхси эш ябык утырышта тикшерелә. Бу юлы да шулай, һәм тиз арада тынлык урнашуы да гадәти иде. Көтелгән вакыт җитте. Габишевның тавышы көр. Утырыш дәвам итә иптәшләр. Сабырлык галәмәте тыйлыгып тору, утырдашларны киренке хәлгә күнектерә төшү. Аска карап шактый ара сүзсез торганнан соң баш калкыту һәм аннан арысы ныклы кырыш аваз. Көн тәртибенең икенче пункты сезгә билгеле. Шундыйрак хәл. Республика прокуратурасыннан мөрәҗәгать алынды. Кайсыдыр ки районыбызның эчке эшләр бүлеге башлыгы иптәш Михайловка, хөрмәтле Денис Ивановичка кагыла. Бу сүзләрдән урындыклар шыгырдап куя. Хәлебез җайлы түгел. Үзебезнең бюро члены өлкән иптәшебез, хөрмәтле дустыбызның тәртибен тикшерергә, бәя бирергә, билгеле бер карарга килергә мәҗбүрбез. Мәсьәлә аңлашыламы? Урындыкларның таныш борчылуы һәм бераздан кыюсыз сорау. Эш нидән гыйбарәт соң? Бәлки информация кирәктер. Бу сорауның иясе Ленин исемдәге атаклы колхоз рәисе Тимиршин, чагыштырмача мөстәкыйльрәк иптәш. Информация дисезме? Ничек иптәшләр? Шулай дөресрәк булыр, Сәлим Сальманович. Тыңлыйк. Денис Иванович, ничек, бәлки башта үзегез аңлатырсыз? Юктыр. Башта үзегез туйганчы тиргәгез, мин тоташтан җавап бирермен. Михайлов бу сүзләрне әйткәндә елмаерга азапланмакчы бит әле. Залга чынлап та кызыклырак булып китә. Чынлап та елмаю, хәтта ясалмалырак булса да, көлешү ымлыклары ишетелеп куя. Гәрчә сүзсез бу күренеш тә урындыклар шыгырдавы белән төгәлләнсә дә. Ярый, юк ише түгел. Киеренкелек менә аз булса да кимеде төсле бит.
Һәр хәлдә чырайларда шым сыйыклана төште. Ни дисәң дә, гаепле кеше шаһитләргә һич үпкә сиздермичә тел ачкычы бирергә тиеш иде бит. Әнә Габишевның да сүзләре фаҗигале үк төсле түгел инде. Гаепләнүченең сүзе дип шаярыуны дәвам итте секретарь. Әйе, гаепләнүченең сүзен исәпкә алмый булмый. Башка иптәшләрдән башлап карыйк. Монда Денис Ивановичның урынбасары иптәш Вәли Әхмәтов чакырылды. Марсель Вәлиевич, аны тыңлыйк. Шулай бит? Кирәк диештеләр күтәренке күңел белән. Иптәш Вәли Әхмәтов димәк әзерләгәннәр. Алай дисәң, теге көнне ихлас кайгырып, нинди кешелекле киңәшләр биргән иде. Бәлки тагын шул ук матур фикерләрен кабатлар. Ләкин әзерләүләре хак булса, аңа хәзер кыенгарак туры киләчәк. Әйдә, Марсель Вәлиевич. Марсель Вәлиевичнең кыяфәт, тыйнаклыкның нәкъ үзе. Чим кара чәчле, кара күзле, озынчарак чиста йөзле. Ияге ныграк очлы булуы гына композицияны бераз боза икән. Мәгәр булай да шәп, үзенчәлекле төс биреп тора. Үзенең күпме бергә эшләгән урынбасарына шушылай җентекле карау беренче мәртәбә шикелле. Вакыт җитмәгән. Хәзер мөмкинлек туды. Кара һәм тыңла. Һәм тыңлады Денис Иванович. Урынбасар тавышында гаепләү хикмәте сизелми иде. Мин иптәшләр диде ул һәм чак кына уңайсызланудан ике бармагы белән күз читләрен сыпырып куйды. Мин эшне ул хәтле драмага әйләндерү ягында түгел. Эш бит ул хәтле зурдан кубарлык түгел. Бәхетсез очрак дисәк дөресрәктер. Потерпевший өчен дә, гаепле кешеләр өчен дә. Уеннан уймак чыгарган тиле малайлар. Усаллык белән түгел, диваналык белән. Тикшерүне мин үзем алып бардым. Мәсьәләгә ике төрле карарга мөмкинлек бар иде. Уен итеп һәм аңлы рәвештә эшләнгән җинаять итеп. Без урталыкны сайладык. Чөнки уен дигәндә дә аның азагы җитте. Төп гаепләнүче Константин Сергеевич Малышев, сез беләсездер. Сергей Андреевич улы беләбез дип Габишев мөһер сугарга ашыкты. Да, авыр хәл, дәвам ит, Марсель Вәлиевич. Дәвамы шул инде аның Сәлим Сәлманович, шаяруның фаҗига белән төгәлләнүе. Шул сәбәп белән Константин Малышев гаепле дип табылды. Суд шуны раслады. Малих Михайлов дигәндә ул бокска турыдан-туры катнашмаган, судья булып кына торган. Иптәшен яклый алмаган, уенны туктатырга акылы җитмәгән. Ләкин гаеп җинаять мәддәсенә туры килми. Бу мәсьәләдә мин Денис Иванович белән киңәштем. Ул да шушы карашны дөрес дип тапты. Чөнки, нәрсә чөнки Сәлим Сәлманович? Чөнки Малих Михайлов Денис Ивановичның улы. Денис Иванович үз улыннан баш тартырга җыенмый. Гәрчә үзе андый башка мисалларны белсә дә, дөрес. Әйтер сүзегез тагын бар, Марсель Вәлиевич? Минем бетте. Әгәр сораулар булмаса, бармы сораулар? Бар, Сәлим Сәлманович дип баягы мөстәкыйльрәк дигән иптәш колхоз рәисе кузгалып куйды. Соң, үзебезнең район суды карарына кем шик белдергәндә, кем жалоба язып җибәргән? Шуны беләсе килгән иде. Марсель Вәлиевич, сорау сезгә бугай. Анысы миңа билгеле түгел. Миңа билгелесе шул гына. Безнең суд карары югары судта расланмаган. Кабат тикшерү өчен прокуратурага җибәрелгән. Прокуратура үз чиратында объективлык өчен дип Чистай районына күчерергә тиеш тапкан. Әнә шундый механизм. Ни өчен, нинди нигезләргә таянып, хөкем карары яңаша килеп чыккан. Малышев баштагы күрсәтмәләрен үзгәрткән. Михайлов команда биреп торды. Җинаять корбанын үзе дә бер мәртәбә сугып йыкты дип. Михайлов шуны таныганмы? Танымаса да, тикшерү Малышев күрсәтмәсен дәлилле дип тапкан. Шундый хәл. Ләкин мәсьәлә ни өчен Денис Ивановичка кагыла? Мин аңлап бетерә алмыйм. Бәлки сез аңлатырсыз. Давай, Марсель Вәлиевич, тыйнаклык күрсәтмәгез. Сез моны беләсез дип, җитәкче иптәш төзәтмә кертергә тиеш тапты. Бик яхшы аңлыйсыз, белгеч буларак, сез чистайныклардан кимдә түгелдер. Алар ачыклаганны сез дә ачыклый, дәлили алган булыр идегез. Кумачау иткән нәрсә Малих Михайловның кем улы булуында. Шулай түгелме әллә? Әйдәгез, ахыргача гадел булырга тырышыйк. Шулай түгел дип беркем дә әйтә алмады. Хәтта бу юлы Вәли Әхмәтов та авызына су капты. Туры мәгънәсендә. Өстәлгә минераль су куелган иде бит. Шуны үзе ачып, стаканга үзе салып, тулы стаканны төбенә чәчемереп куйды. Сораулар тагын бармы? Юкмы? Ярый. Алайса сөйләүләргә күчәбез. Кем сүз әйтергә тели? Миңа бирегез әле, Сәлим Сәлманович дип, тагын шулык мөстәкыйльрәк кеше торып басты. Нишләптер уңайсызлана төшеп, һәм уңайсызлануын җиңәр өчен генә булса кирәк, кизү сүз истәде. Әгәр мөмкин булса, кирәкми димәсәгез. Мөмкин нишләп алай дисез? Рәхим ит, алайса, Кәрим Галимович, синнән башлыйк.
Кәрим Галимович уңайсызлануын җиңәр өчен тагын җилкәсен кашып куйды. Сүзләрен иптәш Габишев якламаячагын сизү аркасында бугай кызара төшеп тамак кыргалады. Ләкин үзе булай гаяр егет шикелле. Менә мин уйлап торам да тагын бер уйлап куям әле. Бар иде бит вакытлар. Басудан 200 грамм ашлык алып кайткан өчен хатыннарны тотып милицияга алып китәләр иде. Ул чакларда райком милицияга һич тә бәйләнмидер. Менә хәзер бик төпченеп катнаша башладык, өйрәтә башладык. Син, Кәрим Галимович, ул вакытларны сагынма инде. Хәзер заман бүтән, демократия, тәртип саклау органнары партия күзәтүенә күчерелде. Элекке хаталарны партия кабатламаска куша. Бу безнең шәхси тыкшынуыбыз түгел. Белеп, ипләп сөйләш. Бу партия линиясе. Без шуны тормышка ашыручылар. Аңлашылдымы, Кәрим Галимович? Әйдәгез, ахыргача гадел булыйк. Дөрес әйтәсез, Сәлим Сәлманович. Белеп сөйләшергә кирәк. Кемнең кем икәнен белергә. Без Денис Ивановичны белмибезме әллә? Әйдәгез, ахыргача аның кебек намуслы булырга тырышыйк. Үз кулакларына үзе дә ышанмаган Габишевның йөзендә күкле кызыллы тимгелләр барлыкка килде. Ышанырлыкмыни? Беренче секретарьның үзенә намус турында шик белдерәләр лабасы, Шулай түгелме? Аның белән шушылай шаярырга ярыймыни? Менә бит кайберәүләрне артыграк аздырган булып чыга ул. Эшләре әйбәт барган өчен генә мактап. Ялгышны төзәтергә бер кайчанда соң түгел. Төзәтергә туры килер. Ләкин каны артыграк кайнап өлгергәнлектән ул беразга үнсез калып торды. Аннары гына сүрелә төшеп, тиешле микъдарда елмаеп утырышны дәвам итте. Рәхмәт, Кәрим Галимович. Сезнең мөнәсәбәт аңлашылды, искә алырбыз. Шушындый карашта бар димәк. Тагын кемгә сүз? Үзенә чират җиткәнне сизгән комсомол секретаре кул күтәрде. Габишев аны тиз күреп, сүзне җәһәт һәм шәрехләүсез генә бирде бу юлы. Билгеле, яшь иптәш өлкән остазы каршында сынатмаячак. Һәм менә ул ишетергә теләгән сүзләр. Кәрим Галимовичның мавыгып китә торган гадәте бар инде аның. Көрәшче кеше бит, сабан туйларында бил алышкан. Хәзер дә шуны куа. Кем хәрәмләшә, кем намуслы көрәшә, ул моңа нык игътибарлы. Ләкин монда хәрәмләшүчеләр, аяк чалучылар юк бит, Кәрим Галимович. Барыбыз да честный кешеләр. Беренчедән шушы, икенчедән Денис Ивановичны да нечестный дигән кеше юк лабаса. Хаталанган дип кенә әйтәбез. Яшерен батырын түгел. Хата дигәндә анысы бар. Һәм хата бик җитди. Чөнки бу тенденция дигән сүз. Әгәр дә тәртип саклау органнары кодагыйлык белән шөгыльләнә башласа, бүтәннәр өчен нинди сабак булыр иде бу? Бигрәк тә яшьләр өчен. Син үзең, Кәрим Галимович, колхозда кайбер кагыйдәләрне бузган кеше. Бәлки сезнең өчен андый нәрсә азмы күпме гафу ителә торгандыр. Тәрбия мәсьәләсендә баш-баштаклыкка без юл куя алмыйбыз. Әгәр дә киләчәк хакында кайгыртсак. Өченчедән, Сәлим Сәлманович бик дөрес күрсәтеп үтте. Партия линиясе турында. Югарыдагы хәлләрне без беләбез. Илдә эчке эшләрнең кемнәр кулында булып чыгуын. Ул эшләр дошман кулында булып чыкты. Дошман тотылды һәм атылды. Ләкин аның агентурасы бетте дип без әйтә алабызмы? Ул агентура бит югарыдан иң түбәнгә хәтле урнаштырылган. Шулай булгач, әйдәгез дөреслекнең күзенә туп-туры карыйк. Без кем белән эш итәбез? Әйдәгез ахыргача честный булыйк. Сәлим Сәлмановичның күзенә карап торган, һәр сүзен җипләргә күнеккән бюро членнары хәтта алар да ахылдап куйдылар. Сәлим Сәлманович булып хәтта ул да уңайсызлана төшеп иреннәрен кысты. Денис Иванович исә үз каршында утырган яшь нутыкчыга беренче мәртәбә күргәндәй аптырап, үз күзләренә үзе ышанмыйча карап торды һәм күрде. Яшь иптәш чама белән Мәлихнең яшьтәше. Чыраенда таныш чалымнар юк түгел бугай. Егетнең фамилиясе Ильмов, Валерий Семенович. Бу кеше белән элегрәк кызыксынырга кирәк булган лабаса. Соң булса да уң булсын. Сез, Валерий Семенович, яңа Ильмова авылыннан түгелме? Егетнең күзләренә гаҗәпләнү билгеләре чыкты. Яңа Ильмова? Юк, мин аннан түгел, әмма әтием шунда туган булган. 4 яшеннән башлап йортымда яшәгән, шулаймы? Шулай әнинең сөйләвенә караганда. Әнигез дөрес әйткән. Дөрес, сез моны каян беләсез? Бик яхшы беләм. Чөнки сезнең әтиегезне мин ачлыктан коткарып, балалар йортына үзем тапшырган кеше. Мин аны мич авызыннан тартып чыгардым. Суыктан куркып, шунда кирип пысканнар иде, ятимнәр. Сез ни сөйлисез? Үз акылыгыздамы сез? Мин үз акылымда. Әмма сезне алай димәс идем. Әтиегез миңа рәхмәт әйтергә кирәген, бәлки белми киткәндер. Ул сугышта һәлак булды. Инде аның истәлегенә күләгә төшермәкче буласызмы? Юк, һич тә. Әмма сез аның өчен рәхмәтне матур итеп әйттегез. Ирак китәрсез, молодец.
Бюро утырышында уеннан уймак телгә шактый еш кергәләсә дә, көтелмәгәндә килеп чыккан әлеге хикмәтне уеннан чыкты дип кем әйтә алыр иде икән? Бусыйрак иде уен дигән нәрсәдән. Барлык иптәшләр нәрсә әйтергә, хәлгә ничек бәя бирергә белмичә, шаккатып дигәндәй утырдылар. Утыра бирделәр. Әгәр Габишев үзе контрольны ышкындырмаса, бит булды, бер мәлгә ул да аптырап, кемгә карарга, кемнән ярдәм сорарга белмичә аптырап торды. Утырыш шушы җанҗал сыман күренеш белән чикләнәсе иде. Узаграк интегеп, азапланыбрак булса да, ул үзен һәм аннары башкаларны тәртипкә кайтара алды. Шау-шуны кыңгырау чыңлата туктата алды. Гафу итегез, артык карак китте дип, әллә яшь иптәш өчен, әллә вакытсызрак сорау алган ичке эшләр бүлеге башлыгы өчен гафу үтенде дә, тагын утырышны дәвам итәргә тырышты. Монда бер нәрсә бик дөрес әйтелде. Чынлап та кемнең кем булуын белеп сөйләшергә кирәк. Яшь иптәш кайнаррак аңларга кирәк. Денис Иванович безнең ихтирамлы кешебез. Шуны истә тотып сөйләшик. Хәзер кемгә сүз? Сөйләргә ашыгучылар юк иде. Шуңа күрә Сәлим Салманович үзе хәлгә бәя бирү йөзеннән башына килгән фикерләрен башкаларга җиткерү төсендә кайбер фаразлар белән уртаклашырга мәҗбүр иде. Фикерләүләрнең мәгънәсе шулардан гыйбарәттер. Әйе, вакыт шундый. Партия линиясе шундый. Эчке эшләргә, партия күзәтчелеген формализмга әйләндерергә хакыбыз юк. Денис Ивановичның күп еллык хезмәтләрен истә тотып, беренче юлга каты шелтә белән чикләнергә ярыйдыр. Исәп карточкасына язып әлбәттә. Бәлки шулай килешербез. Ничек? Бюро агзаларының барысы да шушы фикергә кушылабыз дип ризалык белдергәч, йомгак ясар алдыннан Габишев Михайловка мөрәҗәгать итте. Денис Иванович, ничек, сезне тыңлыйсы иде бит. Бәлки хәл тагын да аңлашыла төшәр иде. Денис Иванович әйтерсең тып-тыныч. Битенең кагаз төсле агарганлыгыннан гына бу тынычлыкның асылын шамаларга мөмкин булгандыр. Аңа төбәлгән карашларда да баягы гаҗизлек, аптырау галәмәтләре югала, сүрелә төшкән иде. Алар өчен хәзер иң кыйын артта калды. Котылдылар дисәк тә ярыйдыр әле. Әйе, күңелләр бушанган, хисләр юашланган. Әнә кайберәүләр хәтта елмаерга азаплана, теләктәшлек белдерәләр, рәхмәт иптәшләргә. Ләкин Денис Иванович алар көткәнне әйтә алмас шул. Ялгышлык булды, гафу итегез. Киләчәктә сезнең теләкләрегезне, туры тәнкыйтегезне истә тотармын дип ант ичә алмаячак. Ялгышлык булды, гафу итегез. Киләчәктә сезнең теләкләрегезне, туры тәнкыйтегезне истә тотармын дип ант ичә алмаячак. Киресенчә, Денис Иванович тагын бер кабат кешеләрне җайсыз хәлгә куйды дисәк тә ялгышмабыз бәлки. Ләкин шунысы хак, ул торып басты. Һәм җаваплар урынына сораулардан башлады. Эшләр булайга киткәч, нәрсә әйтергә? Акланыргамы? Бу эшкә катнашым шуның хәтлегенә дияргәме? Юк, моның кирәге дә юк, мөмкинлеге дә юк. Тәртип саклау кешеләре үз гамәлләренә карата шул дәрәҗәдә сак булырга тиешләр ки, алар хакында хәтта гайбәт сөйләрлек тә җай калмасын. Цезарь хатыны шикләнүләрдән азат булырга тиеш. Бу юлы шикләр шамадан артты. Димәк, сылтауга җай бирелгән. Минем гаеп. Гафу ителми торган гаеп. Аннан мин нәтиҗә ясарга тиеш. Беренче сүзем шушы. Икенче нәтиҗә өчендә җирлек бар. Монысы тагын да мөһимрәк. Әйе, тормыш нык үзгәрде. Идея өчен көрәш тукталды. Бетте. Шау-шу күп, идея сафлыгы турында чыгышлар чик чамасыз. Шуның хакына җыелышлар, пленумнар, съездлар. Көрәш үзе юк. Хәзер һәркем диярлек ял итәргә, яшәп калырга җай күрде. Эшнең максаты хәзер бүтән. Хезмәтнең идея хакына икәнлеге, җан талабы икәнлеге. Шуның белән бәйләнгән энтузиазм онытылды, читтә калды. Ялкынлы чыгышлар гына түгел, хезмәтнең үзе дә күз буяу белән аралаша, тормышта уңайлы позиция алу яки саклау өчен генә башкарыла хәзер. Сез монда искә алган намус категориясе дә әүвәлге эштәлеген җуйды. Ул хәзер 200-лекнең иң беренче билгесе. Икенче төрле әйткәндә, шул партия үзе мишчанлашты. Бу сүзләрне ишеткәч, иптәш Габишев үз колагына ышана алмыйча, котышкыч ялага бик зәгыйф атпор гына биреп, сез акылыгыздамы дип кенә әйтә алды. Бүтәннәр үнсез калудан файдаланып, гаепләнүче үз гаепләүләрен дәвам итте. Дәүләтнең ичке серләре ачылгач, корсагы ярылгач, барыбыз да борыннарыбызны тоттык. Корсактан чыккан җен барыбызны бер мәлгә зехинсез калдырды. Менә шушындый егетләр үсеп килә. Денис Иванович үз каршындагы егеткә карамыйча, кул белән изәп кенә күрсәтте. Дөнья менә кемнәргә күчә. Алар килә безгә алмашка. Ишеттегез алар сүзен, шамалый аласыз. Шундый үзгәреш. Аңа күпләребез әле әзер түгел.
Шундый кешеләрнең берсе мин үземдер. Һәр хәлдә бу яңа шартларда эшләргә мин әзер түгелмен. Денис Ивановичның сөйләүдән туктарга җыенмавын сизгән Габишев реплика ташларга мәҗбүр. Денис Иванович, сез бик читкә тайпылдыгыз. Көн тәртибенең үзегезгә кагылган өлеше белән чикләнсәгез, әйбәтрәк булыр иде. Гафу итегез, әйткәннәремнең барысы да үземә кагыла. Әйтәсе килгәнем шул гына. Мин яңа шартларда эшләргә әзер түгел. Эштән азат итүегезне үтенәм. Бу сүзләрне әйтергә ул берничә көн элек үк әзер булса да, нишләптер барыбер каушады. Йөрәге дөпелдәвен тыеп, үзе дә урындыкка дөпелдәбрәк утырды. Гүяки башкалар да шушы хәлдә иде. Бюро халкы телсез. Авызлар ачылды да калды. Бер ара Габишев булып, Габишев күзләрен угалап утырырга мәҗбүр булды. Шулай да үзен кулга алырга өлгерде. Да хәлләр дип баштарак кирәкле сүз таба алмыйча интекте. Тик икенче мизгелдә хушына килеп нәтиҗә ясады. Да, Денис Иванович рәнҗиде. Ләкин сезгә түгел. Кемгә соң? Монда сезгә бит ул хәтле ямьсез сүзләр әйтелмәде минемчә. Эш сездә генә түгел, ил күләмендә. Ах, менә ничек? Шулай шул, без төшенә яздык. Сез партия линиясе белән килешмисез. Партияны идеясыз калдыручылар белән арттырмагыз, киметмәгез дә. Мондый ук куркыныч мәсьәлә хакында сүз куерту Габишев өчен файдасыз, хәтта зарарлы иде әлбәттә. Ул утырышны адәмчәрәк төгәлләргә тиеш иде. Шуңа күрә, бәлки ашыгыбрактыр, тәкъдимнәрне астан көтмичә үзе кертергә кирәк тапты. Мин болай уйлыйм, иптәшләр. Денис Ивановичның соңгы тузынуын нервлар кузгалуы гына дип беләм. Эштән китү мәсьәләсен икәүдән икәү сөйләшеп хәл итәрбез. Денис Иванович тынычлана төшкәч, шулаймы? Тагын юкмы бүтән фикерләр? Юк, диештеләр иптәшләр, хәерсез хәлдән тизрәк котылу өчен. Ярый, Денис Ивановичның карт большевик икәнлеге һәр кайсыбызга мәгълүм. 40 еллык хезмәт юлы узган ветеран. Хезмәтләре партия һәм хөкүмәт тарафыннан лаеклы рәвештә танылган. Совет дәүләтен төзүдә, ныгытуда, киләчәк буыннарны тәрбияләүдәге уңышлары, орденнар, мактаулы исемнәр белән билгеләнгән. Без буларның барысын таныйбыз. Шулай бит? Шулай, әлбәттә шулай. Әмма турысын әйтик, 4 аяклы ат табына. Аның урынында булсам, бәлки мин дә аның эшләр идем. Нишлисең, бала бит. Табигатьтән бирелгән көчле тойгы. Табигать законы күрәсең, иҗтимагый кануннардан өстенрәк булып чыккан. Без моны аңлыйбыз, гәрчә аклый да алмыйбыз. Шулай бит. Чөнки мондый хәлдә үзебез закон бозсак, башкалардан ничек таләп итәрбез дөреслекне? Кыенлык менә шушы нәрсәдә, иптәшләр. Хәл бездән кырыслык таләп итә. Монда дөрес сүзләр әйтелде. Мин сезнең белән килешәм. Шулай, Денис Иванович, сезгә карата теләкләребез гел яхшылыкта. Ләкин сезнең баягы шәхсән фикерләрегезгә кискен каршылык белдерәбез. Бөтенләй икенче яссылыктагы кечкенә фактлардан зур политик гомумиләштерү ясарга ярамый. Ярамый, әйе. Бик тә куркыныч нәрсә бу, Денис Иванович. Моны истә тотыйк. Барыбызга да сабак булсын. Шулай бит? Шулай. Инде эш нәрсәдә калды? Мөстәкыйль иптәшкә шаяртырга җай туды шулай. Эш выговорда калды дип кычкырып ук көлде ул. Көлке түгел, дөресе шул. Башка тәкъдимнәр булмады. Тәкъдим бер генә, республика прокуратурасы фикерен искә алып, җинаять эше тикшерүдә җибәрелгән принципсызлык өчен КПСС әгъзасы Денис Иванович Михайловка исәп карточкасына теркәп, каты шелтә белдерергә. Кемнәр риза? Чөрегез, каршылар юк. Тыйлыгып калучылар юк. Рәхмәт. Көн тәртибенең соңгы пунктына күчәбез. Төрлеләр. Кемдән инде сүзләр, тәкъдимнәр? Марсель Валиевич ашыгыш эш барлыгын сәбәп итеп, Габишев рөхсәте белән чыгып китте. Чыгышлы Денис Ивановичка үз карашы белән теләктәшлек сиздерергә өлгерде дияргә кирәк. Иптәш Габишев аны утырышка әзерләгән әлбәттә. Ләкин кеше ямьсез ук кыланмады. Ике якка да ярый белде. Молодец. Габишев үзе исә күбрәкне белә. Җөмләдән Денис Ивановичның кайчан пенсияга китәчәген, эчке эшләр бүлегенә яңа шартларга туры килгән яшь иптәш киләчәген, кем киявенең яки туганнан туган инесе куелачагын белә. Моның өчен югарыдан үзенә тиячәк әҗер микъдарын чамалый. Хезмәт юлында аның да бит әле бу эше соңгы баскыч түгел. Утырыш тәмам. Денис Иванович тавышсыз тынсыз гына чыгып китмәкче иде, аны Габишев туктатты. Денис Иванович, шулай килештек сезнең белән. Җаегыз белән сугылырсыз әле, яме? Иркенләп сөйләшербез, киңәшербез. Тик сез йөрәккә ул хәтле якын алмагыз. Исән булыйк, эшләгез. Шулай дигәч, секретарь җәһәт кенә ишеккә юнәлде. Эшләгез.
нинди тирән, мәгънәле сүз. Бик юлбашчы сүзе бит ул. Моны ишеткәч, эшләмәс җиреңнән эшлисең инде. Шушы уй белән чыгып барганда, аның колагына кемнеңдер борын сузганы сизелде. Баягы яшь иптәш Валерий Семенович Ильмов майныкына тартым борын сузып, шәхси үче, ачуы барсыман зәһәрләнеп, үзенең эт җыймас сүзен ысылдап узды бу. Сезнең көннәрегез санаулы диде, һәм тиз арада баскычка борылып түбән таба теркелдәде. Ышансаң, ышанмасаң, тәки әйтте шул сүзләрне. Һәм бөтен кыяфәте тәки майга охшаш икәнлеге бу юлы һич икеләнмәслек дәрәҗәдә күренеп, хәтергә уелып калды. Әйе, вакыт үз эшен башкарган, бәләкәй кичек эт булып җитешкән. Менә ул инде тешләшә башлады. Хәзер нишләргә? Ачуланырга, рәнҗергә моңа? Юктыр, алай кирәк түгелдер. Аңлау хәерлерәктер. Хикмәт этнең үзендә түгел, аны үстерүчеләрдә бит. Кем үстер аны? Чамаларга мөмкин. Егет үз дәвре баласы. Токымына хас булганча, борны исне яхшы тоя. Тугрылык белән хезмәт итәчәк һәм үзе дә шактый зур уңышларга ирешәчәк, төрле күргәзмәләрдә медальләр алачак. Ә бит аның исеме әле күптән түгел генә ишетелә башлады. Кай арада яшьләр арасында лидер булып өлгергән дә, кай арада зур бюро агзасы булуга ирешкән. Җавап баягы хуҗасы көчле кешеләрдән. Ул үзенә яхшы хуҗа тапкан, үз тәрбиясенә муафиq рәвештә бөтен бер буын яшьләрне үз мәктәбе аша уздырачак. Ә Денис Ивановичка нәрсә кала? Эшләргә. Эш дигәндә анысы ничек булыр, ләкин шунысы хак, ул эш бүлмәсенә яңадан кайтты һәм үзенең көндәлек бурычларын җиренә җиткереп башкарырга тырышты. Бер, ике атны, аннары көннәрдән бер көнне, ул көнне Денис Иванович бүлмәсендә төн буе ут сүнмәде. Көн яктыргач та януын дәвам итте. Иртә белән бүлмәгә җыештыручы апа керсә, юк, җыештыручы апа күзләренә ул бушалынмады әле. Урам як тәрәзә төпләрен сөрткәләп, сейфка, аннары өстәлнең түр кырыйларын сөртергә килсә, әләй дип кычкырып та җибәрде апа һәм чыгып та йөгерде бүлмәдән. Ишек артында утырган кизү милиционер, нәрсә бар, ник кеше куркытасың дип сорагач, баягыдан һич ким булмаган курку белән Денис Иванович идәндә ята, дип ачы тавыш белән кычкырды. Якын тирәдәге иптәшләр җыйнаулашып кергәч күрделәр. Апаның сүзе дөрес иде. Бөкшәйеп ята Денис Иванович. Янда гына пистолет, ярасы билендә иде. Кеше гадәттә йөрәгенә яки башына ата, ә бу биленә, бөеренә. Шуңа күрә төрлечә фаразларга, юрарга җай калды. Бәлки үзе түгел, башкалар аткандыр. Бәлки бир иянәге кузгалып, авыртуга чыдый алмагандыр да, бир ташы теткәләнсен дип аткандыр. Ә ул таш заман каһәре дип атала торгандыр. Кан эчендә яткан Денис Ивановичны тиз арада мең төрле сораулар белән больницага озаттылар. Анна исә шул ук көнне Марвага телеграмма җибәрде. Анда «Срочно приезжай, погиб Денис Иванович» дип язылган иде. Әхсән Баянов. Урланган ай. 5-нче бүлек. Алабугага кайткач, Аннадан акылга сыешлы бер хәбәр дә ишетә алмаганлыктан, Марва 2-нче көнне иртүк торып, милиция йортына ашыкты. Теге чактагыча кабул итү бүлмәсенә керде. Кизү егет элекке таныш иде. Аннан сорашты. Анысы да ачык кына әйтә алмаганлыктан, ни сорарга белмичә аптырап торганда, исенә нидер төшкәндәй яшь милиционер үзе сорау бирде. Сез Денис Ивановичның элекке хатыны бит, әйеме? Әйе. Миша Михайловның әнисе. Әйе дип гаҗәпләнеп карады Марва. Менә монда бер хат. Кичә генә килде. Денис Ивановичка лично диелгән, улыгыздан. Кире кайтару өчен сезгә генә тапшырсам, ярыйдыр бит. Ни дә булса уйлап өлгергәнче үк куллар хатка үрелде. Хатны алды һәм шунда ук чыгып та китте Марва. Улы атасына хат язган, улы әтисенә. Ниһаять. Ничәмә еллар буе бер шәһәрдә аерым яшәгән ата белән бала, димәк, бер гаилә кешеләре буларак үз кешеләрчә аңлаша ала икән. Димәк, аерым яшәсәләр дә уртак уйлары булган. Ни сәбәптәндер моңарчы сөйләшә алмаганнар. Киңәшләре берекмәгән. Әкрен-әкрен читләшә барганнар. Ләкин менә исләренә төшкән. Малайның
атасы барлыгы исенә төшкән. Ләкин соңга калган шул, артык соңга калган. Хәзер инде менә сөйләшерләр иде, ешрак киңәшерләр иде. Хәзер менә әйтеләсе килгән сүзләр бар, атагына юк. Марва хатны юлда кайтышлый күкрәгенә кысып куя. Мәгәр ачып карарга курка иде. Иләренә кайтты. Мәлихнең дәрес әзерли торган өстәленә утырды. Шунда гына куркуын җиңәргә үзен мәҗбүр итеп хатны ачарга булды. Җилем нык ябышкан. Булай гына ачыласы түгел икән. Конвертны бозмас өчен кайшы белән кисәргә туры килде. Калтырый, конверттан чыгарды хатны. Укып карады, аңларга тырышты. Бер кабат, 2, 3 кабат укыды. Ләкин бер нәрсә дә аңлашылмады. Аңлашылыр да иде бәлки, әмма анда язылганнар ышанырлык түгел. Ышанырга үзеңне ничек тә мәҗбүр итәрлек түгел иде. Укып, күзләре тәмам томаланыр дәрәҗәгә җиткән бер мәлдә Анна керде. Керде дә ни өчендер сәгать 11 дип киемнәрен алмаштырырга кереште. Сәгать 11, җиназа башлана. Ашыга төшеп Аннага иярергә туры килде. Бакчада урам витриналарында газеталар чуарланып кала. Аларга күз төшсә, газета битләреннән таныш сурәт карап узата. 20 ел ярым яшәгәч, инде онытылган, бөтенләй ераклашкан кебек тоелса да, алай түгел икән. Денис Иванович сурәтләре Марваның күзләренә текәлеп нәрсәдер әйтмәкче шикелле. Бөтенләйгә, мәңгелеккә хушлашыр чак җиткәч кенә аңлашылды якынлык. Алар асылда аерылмаганнар бугайла баса. Әлдә якыннар икән алар. Нәрсә булды? Ник икесе ике җирдә яшәделәр? Бергә яшәгәндә дә берләшеп бетә алмадылар. Ник соң? Сәбәпләре булгандыр, һәм алар җитди булгандыр сыман тоела хәзер. Ләкин тәгаен генә атап булмый аларны. Ник соң? Тик бүген сәбәпләрне тәгаен әйтергә уңайсыз бугай. Ул хакта уйлау әхлакка хилафлык китерү булыр сыман. Әйе. Мәрхүмнең гәүдәсе аның хәзерге фатирына куелган иде. Бүтән чакта монда аяк басарга кеше җитмәгән Марва бүген һич нинди шартлы нәрсәләргә игътибар итмичә эшкә узды. Һәм күрде, киң генә залда ул ята. Шундый тыныч, шундый таныш һәм кадерле. Денис Иванович гомере буе тынгысыз булды. Марва өчен ул бөтен гомерен парадта, бричкада, атларын бар көченә куган, чаптырган хәлдә күренә иде. Арттан дошманнар ата, аны яклап Марва аяк ура басып бирданка чакмасын тарта. Атыш дәвам итә, алар чаба да чаба, еллар артта кала. Тирән чыкырдан күтәрелгән юлбасарлар нәрсәдер кычкыра атсалар да, еллар буе максатларына ирешә алмыйлар иде. Менә хәзер ирештеләр. Менә хәзер Денис гомерен үздиләр, һәм ул ята. Һәм менә шып тукталды ярсыган атлар. Арбадан төште батыр егет, батыр ир. Менә ул ята, шундый тыныч, шундый ягымлы. Төсенә бераз сарлык ингән әлбәттә, ләкин бер дә ямсызланмаган. Түгәрәк бит, таман зурлыктагы тыйнак борын, җинак кына мыек. Газеталарда еш чыга килгән сурәткә ил җитәкчеләренең берсенә тартым. Гел басылып чыга килгән ул сурәтнең инде газеталарда күптән күренгәне юк. Бүгенге газеталарда Денис Ивановичның үз сурәте беренче һәм мөгаенки соңгы тапкырдыр. Табут янында каравыл туру кай арада тукталып, кай арада мәтәм минутлары башланганын Марва сизми дә калды. Сөйләүләр башланды. Габишев фамилиялы беренче секретарь тагын фамилиясе истә калмаган берничә кеше чыгыш ясады. Әлбәттә, Денис Иванович мактаулы тормыш юлы узган. Йөрәкләрдә ул мәңге шулай сакланачак. Әйтерсең, кемдер мәңге яшәргә җыена. Залда яңгырап торган төрле сүзләр, төрле чыгышлар, көр авазлар Марва өчен тоташ бер гүелдәүгә әверелде. Тоташ гүелдәүгә әверелгән авазлар тора-бара бер кеше сүзләре булып, Денис Ивановичның бердән бер улы, соңгы юлга затырга әллә килә алмаган, әллә килергә теләмәгән улы, ясалырга тиешле булган, әмма ясалмаган чыгыш булып ишетелә башлады. Барча мәгънәләр һәм мәгънәсезлекләрне томалап, алмаштырып, улның атага әйткән рәхимсез гаепләве булып дөньяга яңгырадылар. Әйтерсең, күктән иңәйде ул сүзләр. Хөрмәтле Денис Иванович, мин сезгә шушы рәвешле мөрәҗәгать итәргә тиеш түгелдер. Кадерләтим дип язарга тиешлемендер бәлки. Ләкин юк, тиеш түгелмен. Чөнки бит сез ата булу хукукына бер кайчанда хаклы булмадыгыз. Мине башта айлар, аннары еллар буе күрмичә яши алдыгыз. Анна Ивановнага һәм миңа акча бирә торуыгыз белән ата булу вазифасы үтәлеп бара дип уйлагансыздыр. Ләкин бит тудыргансыз икән, сез баланы карарга да тиеш. Карарга теләмәсәгез,
су таша алимент түләр идегез. Шулай күпмедер акча бирә килгәнегез өчен генә сезне әти дип атау бәхәсле булыр иде әлбәттә. Икенчедән, менә улыгыз дип саналган кеше җинаятьче хәлендә калды. Сез аңа ярдәм кылусыздыгызмы соң? Дөрес, башта ниндидер булышлык күрсәттегез шикелле. Беренче судта минем аклануым сезнең аркада булды сыман. Кешеләр шулайрак сиздерделәр. Икенче тапкырда сез ярдәм итә алайдыгыз. Мине коткара алайдыгыз бит. Әгәр теләсәгез, тырышсагыз, көчегез җитәчәк иде. Чөнки бит мине коткару бик җиңел. Чөнки бит чынлыкта да шулай. Минем кул тимәде потерпевшийга. Харап бер мәртәбә диванга төртеп йыкканмын икән. Диванга төртеп йыкканнан кеше үләмени? Абсурд. Бөтен нигезләре шушы гына да баса мине төрмәгә тыгучыларның. Факт дигәннәр өчен булса да, ул исәпкә алынырга ук тиеш түгел иде. Чөнки мин төртеп йыкканнан Гайсага чибен төшләгән хәтледә зыян килмәде. Ул Малышев диваналыгыннан һәлак булды. Судта 1000 мәртәбә кабатлаганча мин дусны яклый алмаганмын. Бәлки эшнең шушы хәтле күпертеләчәген үлемгә үк тоташасын белгән булсам, үлем әчесенең үземә үк әйләнеп кайтачагын шамалаган булсам, икенче төрле ишеткән булыр идем. Әмма бокстан үлгән кешене гомеремдә дә ишеткәнем булмаганлыктан, бу юлда иртәгесен кайбер күгелҗем тимгелләр белән кеше елмаеп йөрер диебрәк уйлаган идем шул. Әйе, ялгышлык зур, ләкин ул җинаять түгел иде бит. Мин яклауга мохтаҗ идем. Ләкин сез үз гомерегездә бер генә тапкыр туры килгән шушы изге бурычыгызны үти алмадыгыз. Намус, вождан кушмы янәсе. Мин сезне яхшы аңлыйм дип беләм. Сез Корчагиннар тукымыннан. Вожданда бер тапта булырга тиеш түгел, бер тапта дип ант ишкән кешеләрдән. Идея өчен кеше үз атасын, туган анасын сатарга һәм атарга хаклы. Тарас Бульба кебек, ата үз улына җәза бирә. Шул да була улуг, батырлык. Башка туганнар хакында, якыннар, дуслар хакында әйтәсе дә түгел. Бигрәк тә чит ят кешеләр турында. Сезнең идеяга каршы икән, аны диварга терә. Шулай тиеш санадыгыз, дөрес дип яшәдегез. Шул идеяга тугры калу өчен үз улыгызны якларга тиеш тапмадыгыз. Аның каравы вожданыгыз чиста калды. Нинди бийек сафлык, нинди үкенеч, фаҗига. Үзегезне кая куярга урын тапмыйсыздыр әле. Баштарак мине якларга маташкан идегез лабаса. Моның өчен үзегезне кичерә алырсызмы икән? Вожданда шушы авыр йөкне күтәргән хәлдә ничек яшәмәк кирәк? Әйе, сезнең кебек уйлаучылар хәзер инде бармак белән генә санарлык булса да, калды бит әле. Сез шул кавымнан, соңгы магикан. Сезнең ялгышыгыз тарихи ялгыш, теориягыз утопия булып чыкты. Сез бөтен кешелекне вожданлы һәм намуслы итәргә мөмкин дип уйладыгыз. Бөтен кешелекне көчләп оҗмахка кертмәкче идегез. Ә җирдә оҗмах була алмый икән. Кешелек тоташ кыя түгел, җанлы һәм шуар конгломерат. Әдәм җиргә килүеннән башлап гынаһлы. Кемдер барыбер акыллырак, өстенрәк булырга тырыша, камиллеккә омтыла. Кемнеңдер нәфесе зуррак, кемгәдер күбрәк кирәк. Ничәмә еллар буе халыкны талап, бушка эшләтеп изеп, матди һәм рухи байлыклар тупладыгыз. Якты киләчәк хакына. Байлык шактый мул җыйналды. Ил бәлеше кызарып пеште. Шул байлыкларны күбәйтә барган хәлдә, көннәр һәм еллар режимын кырыс саклаган хәлдә, бәлешне гадел генә, бик зурдан кубып булмаса да, тигез генә бүлешә торырга вакыт җиткән иде. Ә ничек килеп чыкты? Кем алданрак өлгерсә, шул йотарга кереште. Кем отты, шул йотты. 1000 төрле хәйлә һәм уятсызлык белән түргә үрмәләгән әрсезләр ул бәлешнең өстенә үк менеп атландылар. Бәлешне умыра, кимерә башладылар. Кеше табигатьнең таҗы түгел, хайван булып чыкты. Әмма хайваннан кымсызрак, аламарак. Тирә-ягыгызга күз салыгыз. Күпме? Бармы хәзер сезнең кебек чиста адәмнәр? Андыйлардан хәзер Кытай коммунистлары дип көләләр. Алар хәзер политик һәм материаль капитал туплыйлар, урлыйлар. Караклыкның төрләре күп. Чит илләрдән алынган лауреатлыклар, сатып алынган товарлар белән махинациялар, валют үзләштерү, ришвәтләр, исемле һәм исемсез бүләкләр бүлешү, югары постагыларга даш йортлары төзү, шиге чамасы юк буларның. Узакламый җыйган байлыкларны законлаштыру өчен политик көрәш башлаячаклар, властька үрмәләячәкләр, капитализм законнары урнаштырачаклар. Ил күләмендә җайлы позициялар яулап калу өчен рәхимсез көрәш бара. Ә сез аларга юл сабасыз, чөнки кешегез җитми, сизми калдыгыз. Алар өстенлек алды. Бөркетләр заманы узды, хәзер чибеннәр үрчи.
иелшебеннәр кулында. Сез аларның соңгы дошманнары, сез 0. Булачак хөкемдарлар сезне юлларыннан алып ташлар өчен башта мине төрмәгә тыктылар. Мине сәбәп итеп үзегезгә тотыначаклар. Хәзер аларның сезгә тешләре үтәчәк. Сез мине якламыйча үзегезне харап иттегез. Бик сыналган усул, ышанычлы механизм. Искергән фикерләрегез комачау итмәсә, сез моны аңларга тиеш идегез. Менә хәзер яшәп карагыз инде иске әхлак кагыйдәләре белән. Узакка барырмы тыныч тормышыгыз? Сез шуңа лаек. Барлык шушы күренешләрдән чыгып, нәтиҗә ясарга рөхсәт итегез. Сез бер кайчанда ата була алмадыгыз. Соңгы вакытта аңа хукукыгызны ук югалттыгыз. Шулай итеп без чит кешеләр. Мин сезнең балагыз түгел, сез минем атам түгел. Үзегезгә таныш төстә әйткәндә, мин сездән, атамнан баш тартам. Юлларыбыз бүтән һич кайчанда очрашмас дип беләм. Хушыгыз. Имзам Михаил Михайлов. 13 июль 1964 ел. Үз уйларына чумган Марва соңгы сөйләүчеләрнең барлык сүзләрен бер генә әйтеп ишетә башлады. Сез минем атам түгел, мин сездән баш тартам, баш тартам, баш тартам. Табут күтәрелеп, кешеләр урамга чыга икән инде. Марва көтү тойгысы кебегрәк күмәк хәрәкәт агымына ияреп, үзенең дә урамга чыгып җиткәнен сизми калган. Табутны хәтта узып кителгән икән. Урам уртасында, халык арасында табут чыгып килгән капкага карап, ул да тынып калган. Табут капкадан уза һәм шунда кинәт кытышкыч шартлау, көтмәгәндә күк күкрәгәннән дә катырак яңгыраган тавыштан сискәнде Марва. Бу сискәндергән шартлау белән мәсьәләнең хәл ителүен аңлады Марва. Атага карата бала чыгарган хөкем карары, приговор. Литаврларның бер-берсенә кинәт шакылдап бәрелүе сыман булып, шул карар ишетелде. Һич шиксез шул. Хөкем карарының игълан ителүе кебек. Аның җиренә җиткерелүе дә бер шартлауга сыеп урамны калтыратты. Үзенә күрә бәлки шунысы гына хәерле чирактыр. Кеше үзе бу тавышларны ишетми инде. Һәм аңа улының беренче һәм соңгы хатын укырга туры килмәде дип уйлады Марва. Һәм шушы минутта үз йөрәгенең дә күпмедер бер өлеше үлгәнен, мәңге яңармас, терелмәс өчен югалганын тойды. Зиратта туганнарына, якыннарына хушлашыр өчен вакыт бирелгәч, мәрхүмнең яшь хатынының туганнары булса кирәк, тагын 2-3 кеше табутка иелде. Алар артыннан балчык иеменә тауга үрмәләгәндәй һәм шәүләдәй шуышып Марва килде. Егылмас өчен табут тактасына тотынып иренең маңгаеннан үпте. Бәлки кемнәрдер аны танырга теләп гаҗәпләнебрәк карагандыр. Ләкин кем карашы үзенә төбәлгәнен сизәргә тырышудан ул ерак иде. Аның өчен хәзер кем нәрсә күрсә, нәрсә уйласа да барыбер иде. Кабер өстендә кичкенә тау күтәрелгәч, һәм анны килеп култыклагач кына үзенең дөньяда икәнлеген, әле исән булуын абайлады Марва. Әнисе Гөлсара белән, Денис Иванович белән, Анна белән, сөекле баласы белән гаҗәеп матур тормыш башланган иркен һәм нык таш йорт ничек бәхетсез булып чыкты. Нинди ишле гаиләдән бары тик бер кеше калды сурайып, Марва, бер ялгызы. Кайсы вакыттан, нәрсәдән башланды икән инең бәхетсезлеге? Гаиләсен язмыш иркенә тапшырып, ата кешенең идән чыгып китүеннән алыпмы? Әллә көннәрдән бер көнне әнисенә Марваның үлгән баласын китереп тоттырган чактанмы? Шуның аркасында йортны Ходай каргаганмы? Кайчаннан башлап? Таркалу мөгаен Марваның әтисеннән үк башлангандыр. Башсыз гаиләнең ничек көн күрүе һәр кемгә билгеле бит. Марваның дәвәтисе салып биргән, күпләр өчен бәхет сарае булырлык идән чыгып, каядыр китеп алаккан бит ата кеше. Дөньяга, илгә бәхет даулаган булып, чынлыкта халыкны тала биргән. Шулай булгач, ничек итеп бәрәкәт калсын ди аның йортында. 2 баласы ачлык елларына хәтле үк тифтан үлгән. Бердән-бер ир бала ватан сугышыннан кайтмады. Шул ук сугыш вакытында йортны гына түгел, дөньяның үзен әнисе ташлап китте. Иде Анна белән Мәлих, ул чактагы Майлс кына яшәп калды. Хәзер исә Анна яландай зур иде, ә Марва мәйет чыккандай бушап калган дөньяда япа-ялгыз көн күрәләр. Йортны сатыйк та күч минем янга, Казанга ди Марва Аннаның хәленә керергә тырышып. Аннаның үз дәлилләре. Миша кытылып кайтканчы йорт ташлап килешмәс. Аның да бит әле бу. Исән генә кайтсын, үзе карар шунда ди ул. Анна хаклы. Балих бала өчен аның әнисе хәл итә алмый. Шуны уйлап Марва Аннаны үгетләүдән тыйлыга. Анна исә киресенчә Марваның теге елларда ук Казанга күчүен ялгыш булды дип күрсенә. Марва үз чиратында билгеле инде, ялгышлар дими, язмышлар дип уфтанып куя.
Дөнья үзе кушты бит, бүтәнчә мөмкин түгел иде. 9 класс белем белән соңга таба мәктәптә эшләү авырайгач, укуны дәвам итәргә яки бүтән эшкә күчәргә кирәк иде. Нәкъ шул елларда Денис Иванович Лаешка ГПУ бүлеге башлыгы урынбасары итеп күчерелгәч, Марванда кече яшьтәге җинаятьчеләр мәктәбендә эшләргә тиеш булды. Балалар укырга, эшкә өйрәнергә теләмәү генә түгел, бәлки мәктәпкә килмәскә үк тырышалар. Килсә, сораусыз китеп баралар. Тәртипкә чакырган буласың, тиргисең, янаган, куркыткан буласың, куркытырсың син аларны, бар. Куркудан күптән узганалар. Үзең курык. Марвадан шелтә алган малайлар бер көнне мәктәп капкасы төбендә ниндидер шикле кыяфәттә басып торалар иде. Укытучы апаларын көтәләр мөгаен. Сизә Марва. Укытучы апаларына сабак бирмәкче булар. Курыкканны сиздерергә ярамый, курыкмыйча да булмый. Ләкин өйгә кайтырга кирәк һәм апалары шикләнгән, сизгән килеш атлавын белә. Малайларның барын югын исәпкә алмыйча, батырларча атлый, якынлаша һәм бер вакыт шарт, мылтык тавышы. Ясалма мылтыктан атабылар. Ни булса шул, малайларның өсләренә ташланды Марва. Апаларның дәһшәтле рәвештә үзләренә таба йөгергәнен күргәч, булар үзләре торып чапмасмы? Менә китте куыш, менә китте чабыш. Малайлар йөгерә, апалары ажгырып килә. Малайларның күбесе койма аркылы икенче якка кыела. Кайберләре өлгерә алмый, шул исәптән мылтыклы малай. Коймага үрмәләмәкче, ашыкмый торсын. Марва апасы аның чалбар төбеннән үк эләктереп, өстүрәп тә төшерде. Шар-шыр акырта-акырта мылтыгын исе белән завучка илтеп тә тапшырды. Мондый куркыныч уеннарны күп уйнарга туры килде. Шулай да Марва уку юлы төгәлләнүгә, балаларны башка класска күчәрлек итеп әзерли алды. Бары тик 2 малай гына имтиханнан качып, пароход белән каядыр киткән иде. Эшне әлбәттә дәвам итәргә мөмкин иде. Ләкин ары табан белем җитмәячәген сизүдән Марва укырга китүне артыграк күрде. Мондый карарга килүдә Денис Иванович белән мөнәсәбәтләрдә роль уйнады билгеле. Башта ук мәхәббәт шаукымыннан акыл җуярлык хәлдә өйләнешмәгәннәр иде бит. Бер-берсенә ышаныч хәл иткән иде. Ләкин ир белән хатын өчен ул гына җитми икән шул. Марва үзе генә сизеп яшәгән хикмәт менә нәрсәдә. Ир хатыны буларак Марва Денисны кызыктырмый башлады шикелле. Кызыксынмауны арганлыкка сылтап күпме яшәргә була. Аны исәпкә алырга мөмкин әлбәттә. Анысы бар. Әммә дә атналар, хәтта айлар буе иргә хатын кирәкми икән. Бигрәк тә гомер кояшының әле күк түбәсенә күтәрелеп тә җитмәгән мәлендә. Моны инде арганлыкка гына кайтарып калдыру җайсызрак була бара. Кимсеткеч сәбәпләрнең иң беренчесен үзендә күрә Марва. Аның холкы кырыс, әйтергә кирәк ирләрчә нык. Ир җәнлек исә көчсезрәкне, иркәрәкне, үз ярдәменә мохтаҗракны тели диләр. Шулаймы? Нәфисне, Зифаны, Шибәрне сөя. Күзләре шундыйларга төшә диләр. Ә Марва калынрак гәүдәле булып чыкты шул. Бик үк акта булмаган бите түгәрәкләнде. Борын, бигрәк тә күзләр ерактан ук чакырып торырлык түгел. Бит зурлыгына карата бәләкәйрәк сыман. Мыекны искә алмаганда, Денисның гәүдә һәм бит төзелеше үзенеке дә шундыйрак. Үзе дә беренче класслы шибәр түгел. Ләкин әгәр ир кеше маймылдан да иләмсез булмаса, аны шибәргә исәпләргә кирәк диләр бит. Ир кеше үзе маймыл дәрәҗәсендә булса да, гүзәлләрне эзли ул. Денис ничектер, мәгәр шунсы хак. Һәр хәлдә Марва өчен бәхәссез. Денисның соңгы елларда күзләре читкә карый, шибәрләргә төшә башлады. Бәлки Марва туйдыргандыр, бәлки бераз аерылып торыргадыр. Сагына төшкәч, бәлки хәл үзгәрер. Шулай түгелме? Бу сәбәп кенә җитмәсә, тагын да җитдирәге бар. Хатынлыкка югары белемле укытучылар кирәк. Лаеш район советы рәисе Исхаков дигән кеше аңа Казан педагогия институтына китәргә киңәш итте. Лаеш колхозы стипендия бирәчәк. Шулай булгач, тагын ни уйларга? Әйе, тотты да китте Марва Казанга. Кирү имтиханнарын тапшырып кайткач, яңалыкны иренә курка-курка гына хәбәр итсә дә, я Хода, ир һич каршылыксыз ризала баса. Бөтен нәрсәне кадрлар хәл итә. Ил укырга куша. Киләчәктә матур тормыш куру безнең уйларыбызда. Яңа тормыш төзү хакына, яшь буынның якты киләчәге хакына, бөек идеяларның чынга ашуы хакына намуслы ир, халыкның үз улы Денис Михайлов шәхси мәнфәгатьләреннән баш тартып торырга, вакытлыча хатынсыз яшәргә риза. Һәм шул рәвешле мәсьәлә җиңел хәл ителә. Кирәк көне килгәч, Марва институт ишеген, булачак бәхетләр ишеген бернинди икеләнүсез ачып кирде. Аны Кекен йорты дигән ине биләгән тулай торакның
17 кешелек бүлмәсендә староста итеп сайладылар. Көн сайын иртән иртүк торып, Булак дигән елга буена чабасы, ял көннәрендә төрле өмәләр, Бакалда дигән җиргә синтетик каучук заводы төзелешенә, яисә Пристаньга институтның ярдәмче хуҗалыгына, Казан су буена. Иртән иртүк 17 кешелек бүлмәне Марва тавышы уята. Подъем. Һәм кызлар шыбыр-шыбыр караватлардан идәнгә коела, юынырга ашыга, аннан-моннан капкалагач урамга чыга. Урамда Марваның икенче командасы яңгырый. По 4 становись, тизрәк, вперед шагом марш, җыр башла. Җырлый-җырлый атласалар да студентларны алда күңел ачу уеннары көтми. Хәлдән тайганчы эш, физик хезмәт көтә. Кызларның зарланырга, шыңшырга хокукы юк. Марвага бигрәк тә бирелмәгән ул хокук. Ул көрәшче. Авызы тулы кан булса да төкерергә ярамый аңа. Ул староста, ул җитәкче. Бүрәнәнең иң авыр башы аның үзенә. Бер көнне синтетик каучук заводы төзелешендә кирпеч ташыдылар. Жигули ат дилбегәсен Марва үз кулына алды. Кызлар арбага кирпеч тии, арба төзелеп килгән цех янына китә тора. Ләкин кеше түгел, ат түгел, хәтта арба үзе дә арый күрәсең. Бер мәлне арба ярты юлда таралды төште. Кызларны тагын рәткә тизеп, кирпечне кулдан кулга биреп, ягъни конвейер дигән ысул белән цехка китереп җиткерделәр. Ялан куллар белән бияләй дигән нәрсәнең исеме дә юк иде ул чакта. Игә кайтыр вакыт җиткәч исләренә килсәләр, һәммәсенең тиреләре суелып чыккан, кып-кызыл кан. Юарга солярка бирделәр. Юнгач исә мәйдан бетереп сикергәләргә кереште кызлар. Менә башланды бию, сикерү, ыргу, менә сиңа кардебалет. Мондый да чын, табигый бию, мондый да ашыргаланып кычкыру, шилдауның бер генә сәхнәдә дә булганы һәм булачагы юктыр. Ходай күрсәтмәсен. Нинди агония. Марва шушы агонияны туктатырлык тавыш белән кычкырырга тиеш. Һәм ул кычкырды да. Становись, тизрәк, алга, шагом марш, җыр башла. Атлап китәләр кызлар. Җырлаган да итәләр, тик тавышлары җырдан бигрәк елауга тарта шул. Ә кичен икенче төрле бәйрәм оештырылырга тиеш. Күңел ачсын яшьләр, ял итсеннәр. Аларны бит тагын удар эшләр көтә. Яз җитүгә Казан су буендагы ярдәмче хуҗалыкта яшелчә һәм бәрәңге җирләренә су сибәләр. Суны киянтә чиләкләр белән елгадан ташыйсың. Һәр кемгә кимендә 20шәр киянтә, норма. Үтәми калу мөмкин түгел. Җилкәләр, кулбашлар суелса да, бөгелмә, сыгылма, сынатма, чөнки син көрәшче. Пристаньга төшәргә туры килсә, тагын да яманрак. Тулай торакка кайткач исәпләсәң, байтак кеше саны җитми. Арып калган, ятып калган, больницага озатылганнар. Әмма зарланма, сукранма. Булар барысы да биек җиңүләр хакына. Шундый көннәрнең берсендә Марва аякларын көчкә өстерәп кайтып килә иде. Ишеккә таба алпан-тилпән атлаганда кемдер аның җиңеннән тартты. Караса, Денис. Сөенеч. Зур сөенеч бит инде. Ләкин шатланырга хәл юк. Хәтта елмая алмый интекте Марва. Денис аңлый, хатынның җилкәсеннән каккалый, тынычландыра. Ярый, түзик. Аның каравы укып чыккач җиңеләер. Син бит молодец дип җитәкли ир сөекле хатынын. Анда күрерсең, бүлмәдә караватың янында капчык булыр, күчтәнәчләр. Сөекле кеше сүзләрен аңлап ук бетермәсә дә, рәхмәт әйтергә кирәген чамалап, хатын иргә рәхмәт әйтә. Һәм шуның белән бәхетле очрашу азагына якынлаша. Мин тагын килермен, узакламам, яме? Я, Денис, көтәрмен. Шама белән бер айдан соң аларны тагын шушындыйрак кавышу көтә. Кыш үтә, яз һәм җәй. Ләкин тукта, ашыкма җәйгә. Син нәрсәнедер онытмакчы, яшереп калдырмакчы бугай бит. Үзеңнән дә яшерәсе килгән, чынлыгына үзең дә ышанып бетәсе килмәгән кайбер очрашулар тагын булды түгелмесең? Булды шул, гына шымлыгы, булды. Аякларга гер асылган дәрәҗәдә кайтып килгән көннәрнең берсендә ишек төбендә иптәш Исхаков, Марваны укырга җибәргән һәм колхоздан стипендия билгеләткән кеше, райсовет рәисе басып тора иде. Марва аның янына барып исәнләшкән мәлдә кызлар шактый мәгънәле хихылдашып, кызык итеп карап уздылар. Әле берничә минут элек кенә кыл кыймылдатырлык хәлләре булмыйча, ымлыклар белән генә диярлек сөйләшкән көннәре иде. Чак кына кырын эш сыман тыелган нәрсә күрүгә, арыганлыклары онытылды. Марва янына сөяркәсе килгән дип уйладылар мөгаен. Әмма кызлар ялгыша иде. Исхаков һич шиксез эш хакында сорашачак, стипендияның әрәм китмәвенә ышаныр өчен килгән булырга тиеш ул. Әнә, исәнлек саулык сорашкач та мәсьәләне шулай куйды да бит. Ягъни ашыкмыйча гына сөйләшәсе мәсьәлә бар икән. Кайчан һәм кайда мөмкин булыр?
Әйдәгез алайса бүлмәгә дип җиңел хәл итмәкче Марва. Кызлар анда. 17 дәнә генә. Бу сүзне ишеткәч Исхаков җыелышка куя торган мәсьәлә түгел иде шул дип көлде. Иртәгә очрашырга дигән фикергә килделәр. Иртәнге сәгать 8дә нәкъ шушы урында. Нәкъ шул вакытта кызлар белән бергә чыкты да Марва. Атлый торыгыз, куып җитәрмен дигән булып, үзе тиешле урында басып калды. Иптәш Исхаков та көттермичә генә килеп җитте. Чырае кичәге кебек үк җитди түгел. Күзләрендә кызлар сизенгән шикелле очкыннар ялтырап куядыр кебек иде. Шулай да Марва кунагын өйгә чакырмыйча булдыра алмады. Бүлмәгә кергәч, кунак баягыдан да яктыра төшеп, нинди чисталык, матурлык дип елмайды. Нәкъ инде мәхәббәтнең үзе төсле. Шулай булгач, чишенергә рөхсәт сорап, башта ни өчендер Марваның тимәләрен ычкындырышты һәм ике пальтаны да чигә үзелде. Ишек төбендә басып калдылар. Марва нәрсә уйларга ни әйтергә белми. Исхаков белә, ләкин әйтми. Тыйлыгып тора. Ләкин сөйләшүнең кирәге юк бугай. Тартынып, уялып тору үзе нәрсәдер аңлатса кирәк. Һәм шулай булды да ул. Ишек төбендәге кысанлыкта Исхаков Марваны башта бераз кочаклаганда итеп торды да, тагын берничә секундка сузылган гаҗизлектән соң көтмәгәндә күтәреп үк алды. Көләргә дә, еларга да белмәссең. Кычкырсаң, коридордамы, күрше бүлмәдәме кеше булып ишетүләре бар. Марва әйтерсең тулсынча Исхаков ирегендә. Исхаковка нәкъ шушы кирәкте. Ул Марваны күтәргән килеш бүлмәнең нәкъ уртасына килде дә, аны караватларның берсенә яткырмакчы. Марва шунда гына сүз әйтә алды. Минем карават түгел. Кайда синеке? Әнә иң пычмакта. Исхаков аны күтәрергә яңадан иелгәч, бу юлы Марва каршылык күрсәтмәү түгел, Исхаковның җилкәсеннән ике куллап үзе кочаклап алды. Тиз арада Исхаков законны сөяргә хукукында үзенә тиешле гамәлне башкарырга керешкәндә иде инде. Күкрәгендә аның кулларын тойгач ук, бөтен тәне ут шикелле дөрләгән Марва калтырап үзен каядыр бушлыкка ачкандай тойды. Бетте Марва, юкка чыкты. Исән калган бөтен нәрсә ул татлы катылык иде. Куллар катылыгы, куллар ныклыгы. Менә ул куллар Марваның муенында, күкрәкләрендә, аркасында һәм аннан түбәндәге өлешләрдә. Нинди каты, нинди йомшак, нинди назлы куллар. Мондыйны Марва беренче мәртәбә тоя. Нинди бәхет, нинди рәхәтлек. Шушы куллар Марваның өстендә калган ичке күлмәген салдырып ата. Һәм ир кеше үзенең ашкынуын, сөекле кешесенең бәхетен озаккарак сузу өчендер Марваның тәненнән аерылып караватка утыра. Утырган килеш яңадан Марваның бөтен гәүдәсен сыпырып түбән төшә. Куллар белән генә түгел, күзләре белән дә иркәли, назлый. Һәм аның бу хәрәкәтләре хәтта сүзләргә дә әйләнә алды. Кара син, кара нинди гүзәл икәнсең син. Бу тән, бу гәүдә гел мәхәббәт белән гомер итәр өчен генә, бер артлы балалар тудыру өчен генә яратылган икән лабаса. Бу төшең нинди гүзәл, нәкъ гөләп чәчәге. Шул сүзләр белән ир кеше тагын Марваның күкрәгенә капланды. Бу хәлләр чынлап булдымы соң, әллә юкмы? Көннәр буе Марва шуны ачыкларга тырышкандай уйланып йөрде. Башында сәер уй, адәм телендә ят җир дип йөртелгән нәрсә дә гүзәл була ала микәнни? Шулай диде бит Исхаков, матур диде, гүзәл диде, гөләп чәчәге диде. Гаҗәптер, Марваның да Исхаковка шундый күзләр белән карыйсы килә икән. Ул артык мавыгудан ир кешенең ялангач тәненә бөтенләй дә карый алмаган икән. Шундый сәер хис белән Марва яңадан Исхаковны көтә башлады. Сәерме? Сәернең дә ниндие? Ул үзенең законлы ирен түгел, законсыз сөяркәсен көтә лабаса. Исәпләсәң, исең китәрлек. Ни булса шул, икенче очрашу. Икенче очрашуны Марва барча теләкләре әзер хәлдә көтеп алды һәм иреште теләгенә. Бүлмәгә кергәч тә һич тартынмыйча ишекне бикләде. Өске киемнәрен салгач та караватына ашыкты. Шунда килде дә анабыз һава дәрәҗәсендә ялангач калды. Аннары хәтта сөяркәгә чишенергә ярдәм итте әле. Һәм аяк ура басып, сөяркәсенә текәлеп карады. Менә ул ир кеше, бер кулы белән карават башына таянганда басып тора. Ул инде бөтен нәрсәгә әзер, көчле, гүзәл гәүдә. Денистан ярты башка калку, гәүдәсе генә бераз юкарактыр. Мыексыз, чип-чиста бит, саргылт чәчләр. Әгәр еккә узарга туры килсә, баланың кемнән икәнлеге аермачык күренеп торачак. Мәгәр Марва да риза булсын, теләсә ни булсын. Бу бәхет хакына яшәүнең үзен дә корбан итәргә әзер ул. Риза. Әнә бит нинди зифа гәүдә. Түбәндәрәк Марва тагын нәкъ теге көндәгечә әйтәрсең хуштан яза. Хисләр татлылыгы аркасында тезләре бөгелеп төшә һәм кинәт ике куллап ирнең биленнән кочаклап караватка утыра. Секунд эчендә йомшак урынга ава.
Булдымы бу хәлләр юкмы? Марва аларга үзе ул чакта ук ышанып бетә алмаса, билгеле вакыттан соң буларның бары тик кызык төш икәнлегенә үзен ышандыра алды. Исхаков тагын очрашырга тырышса да, Марва бу хәлләрдән исән чыгуына шөкер итеп, 3нче очрашудан баш тартты. Денис килгәләп тора бит, күчтәнәчләр китергәли. Марваның арганлыгын, талчыкканлыгын искә алып, аны кызгана, интим дигән очрашуларга да вакылмыйча гына кайтып китә. Хатынының ни дәрәҗәдә талчыкканлыгын башына китерә алмый ул бичара. Ярый ак тәүбә, кара тәүбә, инде яз җитә һәм җәй. Каникул вакытларында студентларны ялга өйләренә җибәрәләр. 2 айдан артык ир белән хатын тагын бергә. Һәм шул рәвешле үзенә күрә бер төсле чират белән уза вакыт. 4 ел. 4 ел Денис хатынсыз, сукранмый гына гомер кичерә. Яңа тормыш төзүдә бик тарихи вакыйгаларда катнашкан хатын аңа аерым яшәгәндә дә ошый. Киләчәк хакына андый гына корбаннар биргәнмени ул. 4 елдан соң үз үтенече белән Марваны Алабугага билгеләделәр. Әнием ялгыз дигәч, каршы килмәделәр. Гаилә хәле буенча аның янына Дениска да кайту мөмкинлеге туды. Менә шуннан соң булды да инде гомерләренең иң матур, онытылмаслык еллары. Нәкъ шушы йортка больницадан алма кебек ир бала алып кайттылар. Нәкъ шушы йортта Майлс дигән бала күңелләрдәге бийек уйлар, теләкләр символы булган тере куаныч, идәндә бетерчек кебек бөтерелеп, ауный үсте. Энгель шикелле бәхетсез булмады. Аннушка бик яшь чакларында үзләре эшләгән Катюма авылыннан килгән таныш кыз. Аны карарга шатланып риза булды. Ир белән хатын үзләренең бөтен сәләтләрен, барлык кешеләрен җәмгыять файдасына багышларга мөмкинлек алдылар. Һәм шәхси мәнфәгатьләр белән иҗтимагый мәнфәгатьләр гармониясенә ирештеләр. Фәлсәфәләренең чын тормышчан булуын расладылар. Бәхетле, тигез тормыш 2-3 ел дәвам итте. Ләкин шуннан соң, күңелдәге иске шикләр яңармаса ни булган да бит. Нишлисең? Нишли аласың? Йөрәккә гел буйрык биреп кенә яшәп булмый шул. Буйрыкларга ул буйсынмаска да тырыша, авызлыкны тешләп, үзе теләгән якка дулап чаба кайчакларда. Нәкъ шулай булды. Яңарды. Берничә ел элек йөдәткән иске хис терелде. Ул тагын, бу юлы инде чын-чынлап Дениска үзенең хатын буларак кирәк түгеллеген сизә башлады. Ир ризалыгы белән аспирантурага, белемне тагын да арттыра төшәргә дип, тагын Казанга китте дә, үзе исә туп-туры шәһәр мәгариф бүлегенә юл тотты. Рус теле укытучылары Казанда да артык түгел икән, һич авырлыксыз кабул иттеләр. Институт еллары белән чагыштырганда да сәеррәк тормыш башланды. Ир белән хатын үз теләкләре белән тагын аерым яшәргә риза булдылар. Аерылмадылар да, һәм аннары инде бүтән кушылмадылар да. Хикмәттер, законлы аерылышу таләп итмәде Денис. 2 елдан соң ниндидер яшь хатын белән тора башлагач кына төп йорттан китте. Марваның әнисе Гөлсара, Анна һәм Майлс ишәү калдылар. Әллә хәзердә Казанда яшәгәнгә Марва студент елларын ул хәтле үзелеп сагынмый. Әмнә мәктәптә, элеккечә әйткәндә гимназиядә укыган чаклар искә төшсә, йөрәге сулык итеп куя. Менә ичмасам бәхетле еллар. 9 классны бетергәч, дәватисе ул чакта бик тә сирәк нәрсә, кул сәгате бүләк иткәч, түбәсе күккә тигән иде Марваның. Ничек ерак карый белгән бит аның дәватисе. Син хәзер зур үстең, үзең кичкенәләрне укытырсың, сәгать бик кирәк булыр, укучыларыңның да, үз вакытыңның да кадерен белеп яшә дигән иде. Ләкин иң матур, чынлап кадерен белерлек вакытлар инде шул чакта ук артта калган иде. Мәктәп елларында язылган дәфтәрләре шактый күп җыйналган. Китаплар да хәтсез калган иде. Ул китап дәфтәрләр куелган киштә хәзер юк инде. Ә үзләре кайда икән? Аннадан сорап белде. Өй түбәсендә, ягъни чормада. Марва үсмер чактагыча җитезлек белән шунда менеп китте. Һәм чынлап та исәннәр, җеп белән бәйләнгән бер өем кагазлар. Марваларны үтә дә саклык белән актарырга кереште. Югарырак класслардан башлады. Һәр дәфтәрне, һәр китапны актарганда бәхетле елларның искиткеч матур хатирәләре яңара торды. Шулай ул дөньясын унытып, ничә сәгать, минутлар түгел, сәгатьләр утыргандыр. Анысы исәпкә сыярлык түгел иде. Саннар кешен жуйды. Ни дисәң дә, гомер эчендә табигатьтән бик тә азга, бик тә кыска вакытка бирелә торган татлы мизгелләр, үз вакытында кадере беленмәгән мизгелләр еракта, зәңгәр туманнар артында калгач кына аңлашыла икән лабаса. Алар менә шушында, шушы дәфтәрләрдә генә җыйналып, сакланып калганнар икән. Йөрәкне сулык-сулык сызлатса да,
ничектер назлый да бу хәтирәләр. Аларны һич югы хәзер озайтасы, шушы көннәргә тоташтырасы иде. Һич югы калган гомернең соңгы урамын шундый хисләр белән узасы иде. Булса икән, шулай мөмкин булса икән. Калган гомер шушы хәтирәләр өстендә чайкалып узса икән. Шушы хәтирәләр ирегендә кимә шикелле тыныч кына аксаң икән. Аксаң да аксан икәнлә. Ага шулай мәңгелеккә китсәң дә, мөгаен үкенечле булмас иде. Ләкин хәзер үк кимә ниндидер каты бер истәлеккә дөп итеп төртелде дә инде. Күз алдында сабый куллар төшергән беренче хәрефләр, электр суккан сыман йөрәкне кинәт авырттырып, титрәтеп җибәргән нәрсә шул хәрефләр икән. Мәктәпкә беренче мәртәбә барган ел, беренче сызыклар, хәрефләр, иҗекләр, җөмләләр, аннары икенче елга беренче дәфтәр, анысының тышлыгына латин хәрефләре белән укучы үз кулы белән язган хәбәр. Икенче класс укучысы Мәрвә Артым кызы Гәрәева. Хәзер бу сүзләргә ышанасы килерлек түгел хәтта. Ирексездән күзләргә яшь килә. Әллә тузан кирип, әллә югалган матурлыклар үкенеченнән әчтә күзләр. Ышансаң, ышанмасаң, булган бит менә шундый зур-зур хәрефләр белән тырышып язган чаклар. Кояшлы көннәрнең үзләреннән дә яктырак тойгылар, теләкләр булган лабаса. Инде бөтенләй булмагандыр сыман тоела башлаган иде югыйсә. Кул түгел, уй да барып җитә алмаслык ераклыкта калганнар сыман иде. Бөтенләй юкка чыккан төслеләр иде. Бүгенге Марва Артемовна Михайлова дәфтәр тышлыгына үзенең кем икәнлеген үз куллары белән язып куйган сабый дәфтәрен айырып алып, башкаларын таралмаслык бәйләде дә аска төште. Ишектән чыккач, дәфтәрнең тузанын янә бер какты. Аннары тузаннан тәмам арынган дәфтәрне күкрәгенә кыскан хәлдә верандага кирде. Дәфтәрне күкрәгенә кыскан хәлдә диван артына баш куеп, истәлекләр дөньясына бирелде. Диванда уеп йокымсырап та кителмәде микән әле. Ләкин юк, бу аның сагышлы моңнар агышында, еллар агышында тирбәлүе иде. Үзе рәхәт, үзе йылысыны китерә торган, җиргә бала чактагыдай ятып, ауны йылысыны китергән моңнарда чайкалуы иде. Шул агымга бирелеп, ул каядыр, күпмедер акканнан соң, сөекле дәү әтисе янына барып чыга. Сөекле дәү әти ике кулын сузып аңа бүләк бирә. Сүзләре бүгенге Марвага да аермачык булып ишетелеп тора. Мә кызым, истәлегем итеп сакла. Озын гомерең сәгатьләрен бер дә ялгышмыйча санасын, бер дә ватылмасын. Дистә елларың сине безнең белән бәйләп, тоташтырып торсын. Нәсел-нәсәб җипләре өзелмәсен. Безнең сәламнәрне яңа дәврләргә, яңа балаларыбызга илтеп тапшыр. Аларга да Ходай сәгать саннарына сыймаслык озын гомерләр бирсен. Дәватисе сәгатьне ияннәреңә, иянсәрләреңә бүләк итәрсең дигән иде. Чынлыкта ничегрәк килеп чыктысың? Үтер, хәтерләми Марва. 2-3 ел сәгать аның кулыннан төшмәде. Монысы истәнек саклана. Аннары кияүгә чыкканда ул әле бар иде. Кайсыдыр шкафта ятты шикелле. Аннары бетте. Чын барлыкта түгел, хәтердә дә сакланмаган булып чыкты. Шунысы хак, сәгать югалган, юкка чыккан. Һәм аның белән бергә Мәрвә атлы шибәр кыз да югалган. Мәгәр тагын шунысы бар. Әгәр дә сәгать югалмаган булса, аны кемгә бүләк итәргә мөмкин булыр иде икән? Әнисе Гөлсарага мәйет хәлендә илтеп тапшырылган Энгельс исемле беренче балагамы? Әллә бүгенге көндә төрмәдә ябылып яткан Майлска, Мәликкамы? Әгәр аңа бүләк итсәң, нишләп миңа ватык сәгать бүләк итәсең? Мондый ямсыз нәрсә белән әллә мине мыскыл итмәкче буласың дип рәнҗемәс һәм бүләк сузылган кулны читкә тибәрмәс дисеңме? Тукта, йөрәкне ярырлык итеп тагын нидер шартлады. Күк күкрәгән тавыштан көчлерәк яңгырады. Денис гәүдәсен урамга алып чыккач булган шартлау. Тагын шул кабатланды. Хөкем карары, үлемгә хөкем. Бу юлы Мәрвә дигән кызчык вафат. Хөкем карары аңа. Һәм карарның җиренә җиткерелүе. Бер тавышта, бер үк шартлауда. Литавралар бер-берсенә бәрелеп, колак саңгыраулаткыч тавыш чыгарган сыман, язмыш хөкеменең җиренә җиткерелүе Марваның җанында шартлады мөгаен. Һәм бөтен гомергә нокта. Хуш Мәрвә, хуш Артым кызы, хуш Гәрәева. Михайлова Марва Артемовна исән. Дип кычкырып җибәргәч, үз тавышыннан үзе сискәнеп торгач ук шул ачыкланды. Идә нәрсәдер эшләп биргән Аннаның йөгереп керүе дә аның ниндидер мәгънәдә тире икәнлеген күрсәткәндер. Ни булды Марва, син нәрсә? Гаепле кеше сыман шулай күзләреңне яшер Марва. Син бит Анна каршында булмаса да,
Кем каршындадыр барбер гаепле бугай. Сәгать югалткан өчен дәватиңнән гафу сорарга тиешсеңдер. Күптән үлгән кешедән ничек гафу үтенергә дисеңме? Син тап җаен. Шунсыз җирдә тыңгылык таба алмассыңдыр. Ни булды дим Марва? Юкла булай гына. Тышкан дип торам, күземә әллә нәрсә күренеп киткәндәй булды. Мин тагы йөрәгең фәлән тоттымы дип торам. Котны алдың. Анна үз йомышы белән тагын чыгып киткәч, Марва өйгә керде. Шуны аңлады Марва. Хак иде. Җирдә ул Мәрүә булып яшәргә тиеш иде. Үзе булып яшәргә. Ләкин менә ап-ачык күренә ки, ул сәгать югалтканчы гына үзе булып алган да, аннан соң исеме белән бергә җисемен дә югалткан. Хәзергечә әйткәндә, шәхесен юйган. Икенче кеше булып яши башлаган. Үзе булып яши белмәгәч, бүтән кеше булып, Марва булып чын яшәү белән яши алды микән соң ул? Моның чынлыгы ничегрәк? Теләсә генә нәрсә әйтсәң дә, Денис аннан көчлерәк булган икән. Денис үзенә бер кайчанда хыянат итмәгән булып чыга. Денис булып яшәде, Денис булып дөнья куйды ул. Үзе булып яшәргә мөмкинлеге калмагач, иманына хыянат итмичә, үз теләге белән дөньядан киткән. Аның үлемендә дә мәгънә бар булып чыга. Ә Марва Әхсән Баянов. Урланган ай. 6-нчы бүлек. Кабат-кабат үгетләүләргә карамастан, Анна үз сүзендә торды. Миша кайтсын әле. Әйбәт кенә яши башласак, балаларын карармын. Үй тулы бала чага белән тагын бер тапкыр шаулашып яшәргә хыялланам әле дип тәкърарлавын белде. Марвага Казандагы ялгызак тормышына кайтудан башка чара калмады. Игә кайтып кергәч тә, ни өчендер йөрәге дөпелдәп куйды. Юл сумкасыннан вак-төяк күчтәнәчләрне каударлана бушатырга кереште. Әйтерсең, ашыгыч эше, барасы җире бар. Кухняга кирип, суыткычны шак-шак итеп ачып япты. Әйтерсең, кемгәдер ачуы купкан. Әйтерсең, ачуын басар өчен генә, әйтерсең, каушый, чиртләтеп шырпы кабызды. Кискенлекне сөймәгән күкерт ышкыны кулга төшеп, үртәлүне яне арттыра төште. Кабынган газ өстенә мөлдерәмә тулы чәйнек кайнарга куелды. Хәзер нәрсә кала? Бар икән шөгыль. Юынырга тиеш Марва. Шулай. Юынгач, зал ягына чыгып, китап шкафлары өстеннән шкатулка үрелеп алды да, азмы күпме җыйналган бизәнү әйберләрен барларга кереште. Киемнәрне киеп тә, бизәнмәләрне тагып та караган булды. Сылу чакта сылу капчыгы килешсә, хәзер исә алтын-көмеш тә матурламый төсле күренде. Киресенчә, көлкеле кыяфәт кенә бирә бугай. Бу юк-барны тартмасына кире салып, бүтән кузгалтмаска кирәктер. Аңа монда бүтән нәрсә кирәк бит әле. Нәрсә соң? Нәрсәдер эзләп, Марва шкатулка өчен шалтыратты. Кулына иске сәгать эләккәч кенә нәрсә эзләгәне хәтеренә килде. Менә шушы бит, сәгать, слава дигән сәгать. Бабасы биргән сәгать югалганны белгәч, монысының ниндирәк хәлдә икәнен беләсе килгән иде. Монысы исән икән. Бәлки әле йөридер дә. Юк, бурып карагач та уклар селкенергә теләмәде. Димәк, төзәттерергә кирәк. Монысы бик җиңел әлбәттә. Бер квартал узгач та остахана. Хәзер үк барсаң да бурып чыгармаячаклар. Әйе, ник сузарга? Хәзер үк барып кайтырга кирәк. Марва хәзерге сәгатен тартмага салгач, кулына иске славасын тагып, ишек төбенә килгән иде, башы әйләнеп киткәндәй булды. Бурында ниндидер татлы ис, газ яна лабаса. Юк, янмый, ул сүнгән лабаса. Кухнясы зәп-зәңгәр, су кайнап утны сүндергәндә, чыжлап газ чыгып тора. Уш бетте, бөтенләй акылдан язам ахырысы дип уйлап өлгерде Марва. Җитмәсә, форточка да ачылмаган. Әгәр йокларга дип яткан булса, үкенер иде микән Марва? Үкенерлеген калыр идеме? Һәйлә, барыбер түгелмени хәзер. Газны ябып, чәйнекне күчергәч, юлдан соң чәй дә эчмәгәнлеге исенә төште. Илле ярый инде, бер җыенгач йөреп кайту хәерлерәк булмагае. Шул ният белән ул сәгать төзәтү стаханасына китте. Йөрәге кисәк-кисәк әле дә кагып куя. Моның сәбәбен беләсе килә. Сәбәп бер генәдер, ялгызлык. Дөрес, ничәмә ел бит инде. Марва өйдә бер үзе генә яши. Ләкин моңарчы ялгызлыкның никадәр ачы була алуын белеп җиткермәгән. Моны ул ныклап әле генә сизә башлады бугай.
Чөнки кайдадыр якыннары, улы, ире барлыгын тоеп яши иде. Шул кемнәрнеңдер булуы аңа күпмедер көч биргән икән. Хәзер ана түп-түгәрәк кенә ялгызлык килде. Укучылар төрлесе төрле җирдә каникулда, Марва Артемовнаның барын югын уйламыйча ял итәләр. Апалары исә зур шаулы калада, дөбердәп колакларны саңгыраулаткан таш урам буйлап каядыр бара. Алны-артны карарга да вакыты юк аның. Урамның икенче ягында гына остахана. Ул шунда ашыга. Урам чаты. Чыгып кал тизрәк. Машиналар шатырдый дөберди бит. Ашык. Менә шулай чыгып та җитте бугай. Ләкин чыгып җиттем дигәндә кинәт кенә көн яктысы юкка чыкты. Яктылык яңадан барлыкка килгәндә күзләре күрә башласа да, үзенең кайда икәнлеген аңламыйча, шактый озак баш ватарга туры килде аңа. Башка караваттагы кешеләр бу җирнең шифахана булуын әйтсәләр дә, үзенең монда ничек килеп эләккәнен шәфкать туташы аңлаткач кына белә алды. Аны автомобиль бәреп йыккан, аягы сынган һәм баш мие селкенгән икән. Больницадан ул бер айдан соң гына чыкты. Әгәр чак кына аксаклап йөрүен искә алмасаң, аяк төзәлде диярлек. Булай да таякка таяныр вакытлар җитеп килгәндә, тәкъдир бераз ашыктыруга карамастан, монысы өчен бик ахырмаска да мөмкиндер кебек. Ләкин яманрак нәрсәләр бар иде шул. Борчылырлык хәлләр бүтән иде. Төннәрдән бер төнне кинәт нәрсәдер шакылдаудан уянып китсә, я Хода, Марва аяк өстендә. И бетереп йөргән икән. Шул фикер башка төшкәндәй айнытып җибәрде дә, хәлнең бүтәнчә булуына аз гына калган өмет белән ут кабызды. Юк шул, шанырга туры килә яман фикергә. Күрәне, зал уртасында чәчелеп кап-кара кыйпылчыклар ята. Язулы кыйпылчык ватылган нәрсәнең кайчандыр пластинка дип аталуын исбат итә. Идәндә чәчелеп яткан кара балчыклар Комсомолка Гөлсара дигән җир кисәкләре булып чыга. Хәзер син аларны җыеп кара. Төнге йокысын дәвам иткән килеш, аягүрә йөргән икән Марва. Нәкъ бала чактагыча. Иске чир яңарган, кире кайткан булып чыга. Әллә Мәрүә терелдеме? Мөмкин микән шундый нәтиҗә ясарга? Кыйпылчыкларны җыярга курыккан Марва тиз генә кире урынына барып ятты. Кояш яктысы белән уянды. Бүтәнчә турып йөрмәгән иде. Шулай гына булсачы, шулай гына була күрсәче, бер генә мәртәбә булган хәл кабатлана күрмәсен. Күз яшьләрсез елаган Марва үзенә шундый теләкләр теләде. Шул рәвешле шыңшый пластинка ватыкларын җыйды. Җыймыйча кала алмады. Һәм шул валчыклар белән бергә күңелендәге шомлы уйларын чиләккә кыеп төшерергә тырышты. Сизүенчә, караңгы уйлары белән бергә яшьлекнең, үсмер чакның, сабыйлык елларының ерактан аваз салган иң матур парчаларын да чүп әрҗәләренә чыгарып түгәргә мәҗбүр булды. Иң бәхетле мизгелләргә бәрабәр музыканы өйгә кайткач бер генә тапкырда уйната алмады ичмаса. Их, язмыш диген, язмыш. Нишләп шушы хәтле рәнҗитте соң әле ул Марваны? Кем каргады? Кем? Үз гомерендә бер генә кешене дә рәнҗитмәде шикелле лабаса. Кемне соң? Әтисен ул рәнҗитә алмый. Әтисеннән ул бер яшьлек вакытында аерылган. Әнисен дә рәнҗитмәде кебек. Тагын кемне? Юк, бер кемне дә. Ләкин ни өчендер Алла каргады булса кирәк. Кайсысы, тәрелесеме, әллә мөселман Алласымы? Аларның кайсын рәнҗитте икән соң Марва? Ныклабрак уйлаганда, дөресен әйтергә мөмкин булыр иде. Ләкин анысыннан ул курка. Марва дөреслекне сизә, ләкин аны үзеннән дә яшерә, үзенә дә әйтә алмый ул. Берничә көн, юк, берничә төн әйбәт кенә узды. Атна, тагын бер атна. Августның искиткеч матур тыныч көннәре, юкла, төннәре иде. Искиткеч матур, тыныч һәм якты август төнендә Марва караватыннан торды. Залына әйләнде. Бер нәрсәгә дә тотынмыйча, тоткарланмыйча ишеккә килде. Ачкычны борып ачты ишекне. Чыкты. Ишек төбендә өскә таба тимер баскыч. Марва шул баскычтан менә башлады. Баскыч өстендә люк дигән тимер капкач, хәерсезгә каршы изаксыз иде. Марва шул капкачны ачып чарлакка үрмәләде. Нәкъ менә шулай өскәрәк үрмәләгәч, биеккәрәк күтәрелгәч, кинәт дөнья үзгәрде дә инде. Дөньяны караңгылык басты. Каралуы, караңгылануы җитмәгән, тарайды, бөтенләй кысанга әйләнде дөнья. Җитмәсә, баскан сайын аяк астында нәрсәдер шытырдап тешкә тия. Нәрсәдер дигәнең тиз арада хәерсез пластинка кыйпылчыклары икәнлеге ачыклана. Аяк баскан сайын таныш авазлар тапталып уала тора. Тормышыбыз читертт, матурланды, читертт, илебез читертт. Аяк баскан сайын шулай, һәр аяк баскан сайын. Аскы яктан тагын да яманрак тавышлар, кычкырышлар, талашлар ишетелә. Кычкырыш, талашлар бәрелеш тәпәлешләрне
Итеш-төртешләрне ниндидер көйгә салып шаулаталар җитмәсә. Чайкалыпмы чайкала җир өсте. Җитмәсә ниндидер җан ияләре булып бөтерелә, баш аркылы сикерә, ыргый, ауный, мүкәли, шуыша, өстерәлә. Әйтерсең бии, әйтерсең җырлый. Бу бию, бу җырлау бөгелә сыгыла дер-дер ит дип атала икән. Бөгелә сыгыла дер-дер килеп кытыра кара җан ияләре. Аларның да аяк асларында Марваның сөекле җыр өзекләре тапталып, ахыр чиккәчә тетелә. Илебез, илебез дигән соңгы мәгънәләр юкка чыга. Кемнәр булар? Бераз карап торганнан соң аңлый алды Марва. Бу биеклектә адәм балалары түгел, җин-пәриләр шаша кытыра икән. Кытыра, алар адәмнең күген җимереп төшергәннәр. Адәм үзенең күк йөзеннән мәхрүм ителгән. Менә шуңа күрә кысан икән. Шуңа күрә баш күтәрерлектә урын калмаган. Тәп-тәбәнәк иске як. Чак кына турайырга теләсәң, башың тимер сыман каты нәрсәгә бәрелә. Адәмнең күген Тәңресен харап иткәннәр. Күк булмагач, каян килеп исән калсынды йолдызлар, кайсы каякка кыйлып, шәшелгән, тапталган, сүнгән алар. Бу биеклектә ай бар иде. Анысы хәзер кайда икән? Бераз күзәткәннән соң, карлы тузанлы өермә күзгә чалынды. Тик өермә шикелле бетерелгән нәрсәләр шул ук җин-пәриләр, кара кешеләр икән. Шулар үзгәрткән икән дөньяны, үзләре исә таш кыймалар белән уратып алынган тыныч кальга эченә бикләнеп утырганнар да, кулларына сәнәк хәтле чәнечкеләр тоткан килеш, табын уртасыннан нәрсәдер чәнчеп алалар да, шуны үзләренең иләмсез зур авызларына дыңгышлый тутыралар. Нәрсә тутыралармы? Табында нәрсәме? Алларында, табын уртасында ай. Кара кешеләр шуны, айны барча адәм затына мәңге бакый җитә килгән яктылыкны кискәли эләктерә, каба, шәйни, йота сикерешә, кытырына лабаса. Алар айны кызарып пешкән бәлешкә әйләндергәннәр лабаса. Иң түрдә айның үзе төслерәк шома башлы шайтан утыра. Барча җиннәр, барча пәриләр шуның тирәсендә бөтерелә. Сәнәк хәтле чәнечкеләр белән ай кисәкләрен эләктерәләр дә, үзләре бер каба, әтеге шайтанга икене каптыралар. Шайтан авызы капкадай олы авыз, җирнең үзен йотар дәрәҗәдә ачыла да куя, ачыла да тора. 10 тапкыр, 100 тапкыр, 1000 тапкыр сан исәпсез мәртәбә. Шайтан йотып өлгерә алмаган чиракта кайбер калҗалар аяк астына тәгәри дә, аларны өмәкләшә вак җаннар талаша эләктерә һәм башкалар кул сузып өлгермәсен өчен шәйнәми нитми йотып та җибәрә. Нишәмә сәгать, юк сәгать түгел, нишәмә көн, юк көн түгел, ай, юк ай түгел, нишәмә ел, әллә дистә, әллә йөзләрчә ел гасырлар дәвам итте икән бу вахшәт, бу тантана. Анысын бүтән кеше түгел, хәтта Марва үзе дә әйтә алмас иде. Марва үзенең иң төпкел күңел тирбәнеше белән шуны тойды. Адәмнең күк гөмбәзен шушы җиннәр, шушы пәриләр, шушы шайтаннар җимерделәр. Адәмнәрнең айын шулар урлап, шулар йоттылар. Закламый, айның соңгы кисәкләрен, йылдызларны сандыкларга, амбарларга, өр-яңа складларга тутыра башлаячаклар. Марва шушы кыргы хисләр тантанасын үз күзләре белән күреп, кымсызлыкның, уятсызлыкның нинди дәрәҗәләргә җитә алуына ышанды. Мәгәр азынуының соң чикләренә җитеп мавыккан кара кешеләр артык мулдан кубып, байлыкларны юкка исраф итә үк башладылар. Сәнәк хәтле чәнечкеләрдән кыйлган валчыкларның кайберләре вак җиннәр кулына эләкмичә, ерак-карак тәгәрәп, кайдадыр ниндидер томан араларында яңадан үсә башлап, кайберләре йолдыз, әберсе ай шытымына әверелә язды түгелмесең? Әйе, алгы якта, гәрчә бик еракта, гәрчә сукыр лампуты чаклыгына булса да, ниндидер яктылык күзгә чалынды лабаса. Һәм билгеле инде, Марва һич вакыт әрәм итмәстән шул айга таба атлап китте. Алгы яктан сирпелгән яктылыкка таба күпмедер атлагач, чырайына нур сирпелеп, адымнарын тизли төште. Яктылык кешәя барып, инде тәрәзә кебек нәрсә барлыгы сизелде. Үй тәрәзәсе кебек, җитмәсә үзе ачык. Марва интекмичә генә тышкы якка чыкты. Ниһаять менә ул инде иректә, ниһаять иркендә, искитмәле матур киңлектә, канатларын коштай җәеп, җир чите буйлап атлый китте Марва. Алда бая дөрес юлдан алып килгән яктылыктан да матуррак, көчле, сихрле нәрсә балкый. Бу яктылык Марваның гомер буе хыялланган, гомер буе омтылган изге максаты икән. Марва биектән, ерактан үзен чакырган, гомер буе алгысыткан биек яктылыкка таба кыю рәвештә атлап китте. Канатлы шикелле, очкан шикелле җиңел иде баруы.
Сыңга табагына адымнар авырая төште. Акырыная төште адымнар. Нәрсәдер кымашау итә иде. Кымашау иткән нәрсә тавыш иде. Гомере буе алгысынган яктылык ягыннан ук каршы яктан ниндидер ямсыз тавыш килә. Башта күгәрчен гөрләве сыман ишетелгән аваз әкертен дөпелдәүгә әйләнә барды. Каршылык көчәйде. Шулай да Марва үзенә каршы шәшәрәгән ямсыз гөрелтене җиңә барыбер атлавын белде. Алга омтылышы шул чаклы көчле, аны туктата алырлык каршылык була алмыйдыр төсле иде. Әйе, гөрелтегә каршы барып, үҗәтләнә атлый бирде Марва. Әнә югарыдагы сихрле яктылык якыная да башлады инде. Тик хәерсез, ара атларга җир бетте. Аяк басарлыкта калмады җир. Калган араны ничек үтәргә, нишләргә? Канат, адәм баласына канатлар бир тәкъдир. Тәкъдир аны ишетте, канатлар бирде. Менә хәзер санаулы гына минутлар калды инде. Үзен гомер буе алгысыткан яктылыкка калган араны ул очып үтәчәк. Хәзер канатлар җилпенә дә башлады. Марва хәзер очып китәчәк, яктыга, биеккә. Ләкин гелсин дигән шәгенә булса икәнле. Хәерсез түбәндәге гөрелтенең һич кимемичә кымашау иткәне җитмәгән бит. Нәкъ шул яктан бу ни? Коточкыч шартлау, әйе таныш, үтергеч шартлау, Денисны озаткандагы сыман. Гүяки ни барысы автомобильнең хикмәтле шартлап куюы гына түгел. Әйтерсең ки, литавралар бәрелешеннән хасил булган шартлау, шатнау. Хөкем карарының җиренә җиткерелүен аңлаткан күкрәүле нокта. Марва сискәнеп уянганын сизәргә өлгерми дә калды. Кая очканы аңына килеп җиткәнче, баскан җиреннән купты Марва. Әйе, ул шылнап та очып китте. Күңеленең иң тирәндәге бер тоемы ышандырып куйганча, ул барыбер яктыга таба очты. Айга таба. 1991-1992 еллар. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2019 ел.